Мне нужно, чтобы ты там сидел и отвечал мне. Я буду тебя просить что-то делать. А, сп- Давай проверим. Выключи пока музыку. 843. Это участники. Ты сейчас участник. Я сейчас участник, да. Нам с участников тебе надо дать этот поток. Ну, стой, подожди. Мне надо... меня видел, понимаешь? Мой поток. Я понимаю, но это в любом случае с участником. Так, раз, два, три. Лимончик. А вам нужен просто местный техник, который с пультом подойдет и сбросит настройки света. И все.
Снизу этого? Так. Анатолий, Анатолий. Костян, надо на Z1 TAT тоже выбрать вот этот переключатель нижний. А на Z2 RUS тоже переключатель сделать. Ага, все, этот вижу. Z1, Z2 теперь остался. RUS надо выбрать на Z2 RUS. RUS. Отлично. Так, мне нужна картинка в Zoom с бриджа. Денис, который синхронный перевод, я с тобой в WhatsApp, ладно? Сейчас. Ты меня слышишь? Напиши, пожалуйста, да, нет. Ту-ту-ту-ту-тум. Ту-ту-ту-ту-тум. Хи-хи-хи. Четвертый же AUX с переводчиком уходит. Отлично. Так, на первом... Не, пока можешь не говорить. Ну ладно, давай, говори в первый канал. Это у нас английский, да, насколько я помню? Все, извини. Вот теперь говори. Да, 1, 2, 1, 2. Все, отлично. Я в зуме тебя слышу. Да, я себя немного петлю слышу, но это я, видимо, с твоего компа слышу, да? Скорее всего. Я просто с ноутом сижу в зале. Без или в наушниках. Денис, подожди, смотри. Денис, я сейчас выключу микрофон. Поговори. Значит, в этом была проблема. Так, давай теперь во второй канал английский. English, я тебя прекрасно слышу. Да, я слушаю. Ага. Наталья подошла, ага. Я тоже могу подойти, Наташа? Я тоже могу подойти. Так, английский работает, Денис. Погнали в татарский. Исәмесез, хәерле дуслар. Мин сине яратам, кәҗә бүген. Tatarşa söyleşim, Tatarşa kabinası efirde говорить ite. Отлично, ты меня и видишь, и Ya слышишь. min sina karı, min sina слышать item. Отлично, сейчас я на... Это один Хорошо. конфу проверили, одну зум-конфу. Я сейчас здесь выключу у себя звук и буду в другой Хорошо, все то же самое? Все то же самое. Давай с татарского начнем в Окей. обратную сторону. Min yaratam sinen Tatarstan. Я не буду за твой ноутбук садиться. Так, я слышу сам Окей, себя а это прекрасно. татарща, Выбираю татарща, перевод. комбинация. И татарский Денис. Tatarşa min Deniz, minem ismim Danis, min говорить ite, min söyleşim. Sinen bilen, Да, я тебя микрофон слышу. bilen. Микрофон bilen. Отлично, Я тебя иду на слышу, английский. отлично. Погнали обратно Давай. в английский. Так. Простите. Да. Я тебя слышу, отлично, я в русский пошел. Так, я в русском. Русский.
Русский. А, сейчас, извини, Костян, который мой, включи на Z1... Нет, Z2 Рус микрофон. Костя Гоможев, Z2 Рус, надо нажать микрофон. Z2 Рус, надо включить микрофон. Так, это Денис, поговори. Вот, теперь я тебя... Нет, они вылетели вообще за 2. Мы, похоже, нашли прикол. И сейчас говори в-русски, продолжай, и я тебя в зуме должен буду услышать. Да не, у нас там разлогинился пользователь почему-то. Все работает. Спасибо, Денис, большое. Мы все проверили, все отлично работает. Один, два, один, два, один.
Добрый вечер, дорогие друзья. Раз, два, три. Зумы идет, везде идет. По-моему, все. 1, 2, 1, 2, 1, 2, все нормально Да, идет, все я себя отлично. тоже слышу, ну отлично, всё. Замечательно. Так, я в сети. В зал мне дай, пожалуйста. У меня пока написано делегат. Можно тебя? Нужно этот слайд. Опять слайд. Я тебя понимаю, но нужно. Ну, какой? Я не пойму. Секунду. Смотри. Можем, у нас будет на заглушке есть, по идее, для интершапши есть заглушка на О, все, теперь я председатель. Сергей, когда говорит, Тут можно запускать голосование даже. я просто Фига есть себе. смысл пускать вот эти Все, спасибо. если она уже есть.
Икенче дүртлеккә күчәбез. Икенче дүртлектең беренче командасы Pride ширкәте.
Hanımefendiler, sizni o'tirishlar zalına kirishga chaqiramiz. İşimizni soat 2'de boshlaymiz, 30 sekunddan. Onlayn qatnashuvchilarimizga shuni deymiz, onlayn translyatsiyangizni ochamiz. Shulay etib yuzlaringizni ekranda ko'ra olasiz. O'ng'ayli bo'lsa, zinhor onlayn translyatsiyangizni ochamiz. Kamerangizni qabulsiz. Shulay onlayn qatnashuvchilar ekranning ostida o'ng'ayli tilni so'zlay oladilar. O'tirishimiz o'ris, tatar ham ingliz tilida o'tashak. Tarjima tugmasini bosib, tilagan tilni belgi qo'yib so'zlay olasiz. O'tirishda sinxron tarjima bor. Kerakli tilni so'ylab, kerakli tilda o'tirishni
tanlay olasiz. Hürmetli jüri, orunlarınızga ötügüz. Online kimlerimiz sizden video translyatsiyani qabızını sürüyoruz. Tercümenin kerakli dilinde söyley alasız. Onun için maxsus düğme var. Onu basıp tınlarga tilegen dilini söyley alasız. Rus tili, İngiliz tili, Tatar tili var. Zaldağı kollegalarını, jürilerini hem teknik personalını telefon tavuşun sündürge sürüyoruz. Başka gadgetlarını da tavuşsuz rejimga koyuyoruz. Bugün oturuşumuz translasiya etilecek. Kıvıdan tur efirde şu an göre telefonlarını tavuşlarını sündürüyoruz. Maskalarda kalığımızı sürüyoruz. Pandemiya da devam eder. Hürmetli jüri, orunlarınızga çağırabız sizni. Oturuşumuz 30 sekunddan başlandı. Telefonlarınızı sündürüyoruz. Online qatnaşışçılarını translyatsiyani qabızırga sürüyoruz. Zalda maskalarda qalığımızı ötüremiz. Oturuşumuz 3 tilde bara. Rusça, Tatarça hem İngilizce. Burada sinxron tercüme cihazlarını kullana alasız. Anda birinci kanalda Rusça, ikinci kanalda İngilizce, üçüncü kanalda Tatarça tanlay alasız. Sinxron tercüme alıp barılar. Oturuşumuz doğru translasyada 3 tilde Rusça, İngilizce, Tatarça bara. Telefon tavuşun zihar sündürgüz, başka gadgetlarda tavuşsuz kalsın. Şulay edip bir milli karışmalar olmasın. Şulay yok, sinxron tercüme cihazlarında kullana alasız. Anda birinci kanalda Rusça, ikinci kanalda İngilizce, üçüncü kanalda Tatarça tanlay alasız. Oturuşumuz 3 tilde alıp barılacak. Hanımefendiler, oturuşumuzni başlarga hazırız.
Бұл театр дегеннен сіздің татарда сол баядетки кылып ойын болдырған екен. Татарга тагын. Мен де солай білдім. Ой, енді бір қота оқырға керек бейді. Ой, оқырға біздің мұсылман ағайынның дауысы жетмес. Татарский театр родился среди народа, в самом его сердце, в домах татар. Простые юноши и девушки без специального образования и опыта стали первыми актерами, а их друзья и родственники – зрителями этих постановок. 22 декабря 1906 года состоялся первый публичный спектакль на татарском языке. Эта дата вошла в историю как день рождения татарского театра. А первая профессиональная театральная труппа возникла весной 1907 года. Мы знаем ее под именем «Саяр». Это значит «странствующая звезда». И правда, под стать своему названию, эта труппа много гастролировала. Именно саярцы стали прародителями всех национальных театров Российской империи. Да, их жизнь была совсем непростой, но они всегда горячо приветствовали перемены, выражали со сцены смелые взгляды. Только представьте, чего стоило появление первой женщины-актрисы в консервативном обществе. В 1922 году в Советском Союзе было принято решение создать единый государственный показательный татарский драматический театр. Первый национальный театр страны. В год своего 20-летия татарский театр первым среди национальных театров получает почетный академический статус. Теперь он стоит на одной ступени большой Александрийским театром. Были разные времена. Репрессии заставляли многих творцов замолчать. А во время войны театр потерял почти треть коллектива. Но он выстоял. Сам символ татар. И центр, куда ежегодно съезжаются все тюркские театры мира. Многие спектакли стали частью нашей идентичности, культурным кодом нации. И теперь мы стоим перед новым этапом развития. Нам предстоит узнать, каким будет новый татарский театр. Teatrda şartlı ulğaydı. Evet, ana da bir şap kına remont şeyler degan sözünü işittim. Принято было президентом Президентimiz bir karar verdi. Сегодня стоит задача построить нового современного здания Татарского театра имени Галиаскара Камала. Татар Камал театрының яңа бинасы булыр. Мы гордимся тем, что сегодня в Казани собрались лучшие архитекторы и специалисты в проектировании не только нашего Татарстана, России, но и других стран мира. Это вызов не только для вас, но и для нас. Дать новый толчок для развития Bu teritoриyaga яңа импульс бирербез, төш бирербез, аңа тормыш керттербез һәм шишелешләр һәм яңа биналар белән горур булырбыз. Спектакль татарча гына булса да, бу мәдәният корылмаларының иң күп кеше килгән берседер. Я надеюсь, что вы вот на кончиках пальцев, что называется, почувствуете, как люди относятся к этому месту. Для людей это очень серьезная часть их идентичности, для многих это очень серьезное переживание. Если смотреть на философию здания, то это душа татарского народа, насколько вы проникнетесь, чем живет народ, да, тем более стройно, более точно будет и решение по театру.
бинасын яхшырак проектлый алырсыз. Стать участником такого Шундый конкурсның катнашчысы булу бик мөһим һәм бик рәхәт, бик шатбыз. Шәһәребезне бик яратабыз. Бу проектның зур потенциалын күрәбез. Бу безнең өчен бик зур профессиональ челлендж. Барыбыз өчендә. Бик зур теләгем бар. Монда беренче мәртәбә килгән кешеләр безнең җиребезне безнең кебек үк яратсыннар. Аның өчен без театрның яңа аланнарын, биналарын төзербез. Театр татарның йөрәгедер. Аның ни төрле булачагы бүген хәл ителә. Сәләмә өчен сүз жюри рәисе шәһәр мэры Илсур Метшинга тапшырыла. Хәйрле көн, хөрмәтле жюри әгъзалары, коллегалар, безне онлайн караучылар. Без бүген нәтиҗәләр ясау өчен җыелдык. Безнең ачык халыкара конкурс, ул Камал театрының бинасының концепциясе буенча. Ул Казан өчен генә түгел, бөтен татар дөньясы өчен мөһим бина. Нәкъ менә шуңа күрә узган ел безнең республикабызның президенты Рөстәм Нургали улы Миннаханов безнең алган бурыч куйды. Яңа Камал театры бинасының яңа бинасын иң отышлы итеп проектлау өчен шундай максатлар куйды. Ул безнең өчен һәрвакыт мөһим. Ул халыкара көчләрне дә үзенә җәлеп итте. Бу инде традициягә әйләнеп килә. Кабан күле яры ул хәзерге вакытта шулай халыкара бәйгенең нәтиҗәсе. Анда алда скептиклар күп булса да, без хәзер уникаль яр буен алдык. Аны Казанлылар да, килгән кунаклар да бик үз иттеләр. Біз һәм менә шушы бәйгедән дә без зур өмет баглыйбыз. Һәм безнең әлеге проектка 537 гариза килде. 8 финалист бар хәзерге вакытта шулар арасында. Проектларны карадык, алдык. Безнең финалистлар Казанда җыелдылар. Шәһәрне якыннан белү өчен, мәдәниятне якыннанрак тою өчен. Аның урыны үзенчәлекле. Театр безнең иске татар бистәсе каршында, Кабан күле ярында булачак. Казан шәһәренең үзәгендә, йөрәгендә урнашачак. Башка җирдә аны төзүне без бөтенләй күз алдына китерә алмыйбыз һәм яңа театрның безнең шушы Кабан күле яры белән бәйле бер контекстта булсын өчен һәм иске татар бистәсенең бер шундай үзенчәлекле матур өлеше булып китүен телибез. Үз вакытында иске бинасы да шундай булган иде. Бөтен Казан һәм Казанга түгел, инде бөтен Татарстан безнең татар халкы мәдәниятенә алар зур игътибар белән күзәтәләр. Без яхшыларны яхшысын сайлап алачакбыз. Без инде беләбез үзебезнең архитектура академиясының студентлары да шулай онлайн карап торалар һәм аларга да без шушысын безне җиткезәбез. Алар өчен дә, аларның үсеше өчен дә бу мөһим булыр дип уйлыйбыз. Нам с вами, уважаемые присутствующие, здесь сегодня предстоит сделать выбор, каким будет новое здание легендарного Камаловского театра. Искренне желаю всем финалистам удачи, а всем членам жюри успешной работы. Благодарю. Слово для приветствия предоставляется Фариду Викчентаеву, главному режиссеру Татарского государственного академического театра имени Галиаскара Камалова. Хайрлы көн, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле дуслар. Мин үзем конкурста архитектор булып катнашмасам да, шулай бик нык дулкынланам. Чөнки бүген бөтен җәмәгатьчелек Татарстанда гына түгел, бөтен дөнья дип әйтер идем. Бик дулкынланып күзәтә. Ниһаять нинди без нәтиҗәгә килербез. И действительно, нам предстоит всем вместе принять очень непростое решение, потому что все проекты, которые представлены, все талантливые,
Поэтому я думаю, что у нас состав жюри ағзасы бик авторитетлы, бик ихтирамлы. Здесь много театральных деятелей, здесь много профессионалов, архитекторов. Безнең бик күп архитектор, театр әһелләре дә, җәмәгать эшчеләре дә, журналистлар да бар. Поэтому я думаю, мы сделаем правильный выбор, потому что во всяком случае дөрес карар кабул бул итербез дип ышанып калам. нами стоят Безнең зрители, артта тамашачылар, безнең артта актерлар, режиссерлар, и жители Татарстан Республикасы халкы һәм Казан шәһәре халкы тора. Шуңа күрә без бүген бик уңышлы эшләрбез дип ышанып калам. Выбор будет непростым. Сайлап алу гади генә булыр дип уйламыйм. Зур рәхмәт. Как все вы знаете, в рамках Белгәнегезчә, безнең халыкара процедура кысаларында уникаль экспертлар советы оештырылган иде. Сәламләү өчен шушы экспертлар советының президента Республики Татарстан Натальи Фишман-Бекмамбетовой. Наталья Фишман-Бекмамбетова тапшырыла. Спасибо. Зур рәхмәт. В первую очередь мне хотелось бы поблагодарить всех тех, кто нашел время и возможность Вакыт табып монда килгән һәркемгә рәхмәт әйтәсем килә, һәм инде онлайн катнашучыларга рәхмәт әйтәсем килә. Безнең белән бергә финалистларны сайлауда катнашкан кешеләргә һәрберсенә рәхмәт әйтәсем килә. Зур көч куйдык, бик тирәнтен эшләдек, бар проектлар белән, алар комментарийлар, аналитик язмалар әзерләдек. Һәм инде без хәзер вакытта бүген менә монда үз фикерләребезне ирештербез дип уйлыйм. Инде экспертлар советына килгән чагында аны эше шактый зур булды, шактый күләмле булды. Безгә бу әлеге эшкә бик җитди килдек. Һәм инде Камал театры белән бергә менә Илфир Шатыш үз аерым әле әйтәчәк, шактый бергә функциональ шундай бирем әзерләгән идек. Һәм инде нәтиҗәдәге проектларны әзерләүдә безнең 45 консультация үтте. Бик күп сәгатьле гади булмаган консультациялар үткәрдек. Без техник яктан да аның гамәлгә ашыру дәрәҗәсендә карап, контекстка туры китереп тә, символларга карап һәм башкаларга бөтенсә карап без билгеләдек, анализладык. Без презентация ахырына кадәр без бүген сезне әлеге экспертлар советына нинди карарга килүен әйтмәячәкбез. Жюрига тәэсир итмәс өчен без аны әйтмәячәкбез. Инде презентациялар тәмамланганнан соң без инде экспертлар советы килгән карарларны укып чыгырбыз һәм инде сез аларны да исәпкә алып, үзегезнең карарны кабул итәрсез. Уңышлы эш телибез. Без кичә 10 сәгать утырдык һәм бүген дә гади генә җиңел генә булмас дип уйлыйм. Слово для приветствия предоставляется Сәламләү өчен без рәистәш Эльфир Якуповка Камал театры директорына бирәбез. Сүземне зур рәхмәттән башлыйсым килә хөкүмәткә. Мондый театр, милли театр өчен бина төзү буенча бәйге игълан иткән дәүләт үз кешеләре киләчәге турында кайгырта дигән сүз. Без март айында, апрель айында театрда функциональ задание язган идек. 8 финалист чыкты һәм 8 финалист аны төрле иттереп ясады. Бер функциональный заданиедан 8 макет, 8 презентация. Алар һәрберсе төрле. Без 4 ай дәвамында финалистлар белән эшләдек. Театрның һәрбер хезмәткәре, һәрбер цехы мөдирләре алар белән тыгыз элемтәгә кереп, театрның эчке тормышын, театрның эчке халәтен аңлатып, алар белән бергә менә бүген җомгаклау өлешенә килеп җиттек. Аллага тапшырдык, Аллага исән-сау бу көнне үткәрик бергә. Рәхмәт. Мы переходим к оглашению регламента. Без регламентна Наша работа будет строиться из двух частей. Безнең эш Мы бүген рассмотрим 2 эштән сначала торачак. первую, Без башта затем будет обсуждение, 4 и эшне затем карашакбыз, вторую, аннары бераз всего 8 фикер алышу команд, булачак, после аннары которых тагын 4 общее эшне карыйбыз. обсуждение, Аннары тагын определение инде лидеров списка, без ахырда голосование гомуми и фикер алышу ранжирование булачак. Ахырда инде анализ 8 команд с определением рангларга бүлү һәм победителя. җиңүчеләрне ачыклау Каждая булачак. команда представит Һәрбер нам команда свой үзенең видеоролик, видеоролигын тәкъдим итәчәк, презентацию, а также презентацияны тәкъдим ответит итәчәк на һәм сорауларга вопросы. җавап бирәчәк. Часть команд присутствует здесь Командаларның очно, кайберләре бүген часть монда безнең
собрались под команд, будут присутствовать дистанционно. Наше заседание проходит в гибридном онлайн-оффлайн формате, когда часть членов жюри и участников находится оффлайн в этом зале, а часть находится онлайн и также смогут активно участвовать в нашей процедуре. У каждого из вас на столах лежит бюллетень. Пожалуйста, начните с того, что подпишите этот бюллетень. Это основной инструмент определения голосов, подсчета голосов и выбора победителя. Вам необходимо заполнить фамилию, имя, отчество, а также поставить подпись для того, чтобы мы в конце заседания могли подвести итоги. Обратите внимание, что на втором слайде, на второй странице этого бюллетеня вы видите критерии. Всего у вас есть 5 критериев. Баллы и критерии были публично объявлены заранее. Финалисты также знают, по каким критериям оцениваются их работы. Эти критерии вытекают из функционального задания. Вам необходимо будет заполнять графы сообразно критериям по каждой команде, и затем подсчет будет производиться по общему баллу. Обратите внимание, что в конце бюллетеня есть пространство для комментариев и особого мнения. Каждый член жюри, действуя на основе внутреннего убеждения, а также собственного опыта и знаний, может не просто проставить математические баллы, но также оставить особое мнение, комментарии и напутствия по отношению к командам и процедуре в целом. Они также будут учтены. Мы подготовили для вас небольшую презентацию, которая позволит вам погрузиться в контекст конкурсной процедуры и сориентироваться в том, как проходил этот международный конкурс. Важно отметить, что конкурс проводился по поручению президента Республики Татарстан Рустама Нургалиевича Минниханова. В процессе организации были задействованы как эксперты театра и Фонда Института развития городов Республики Татарстан, так и сама процедура проходила при непосредственной методической и экспертной поддержке Министерства культуры Республики Татарстан, а также исполнительного комитета города Казани. Конкурс носит международный характер, а также открытый двухэтапный характер. Все процедуры транспарентны, все документы публикуются на официальном сайте конкурса crc.tatar на русском, английском и татарском языках. Каждый может ознакомиться с ходом конкурса, а участвовать в конкурсе могли не только профессиональные архитекторы, но и специалисты смежных профессий, которые разбираются в оборудовании, акустических и световых системах, общественных пространствах, экономике, контентном программировании, всех тех областях, которые связаны с тем заданием, которое было выдано в рамках конкурса. Рабочими органами конкурса является жюри и экспертный совет, но новацией этого конкурса стало вовлечение также участников со стороны театра горожан, специального проекта, который был создан в рамках этой процедуры и таким образом осуществил представительство жителей города и республики в процедуре. Они также принимали непосредственное участие в заседании экспертного совета. Обширная география конкурса уже была представлена председателем нашего жюри, и мы хотим еще раз подчеркнуть, насколько большой интерес вызвал этот уникальный объект в мире среди архитектурного сообщества. У вас на экране 8 команд, 8 международных консорциумов, каждый из которых проводил огромную работу, непосредственно посещал Казань и выходил на территорию. Некоторые команды неоднократно в рамках разработки конкурсных предложений. В ходе этой работы также проводились обширные консультации, в ходе которых каждый член команды консультирование со стороны экспертов консультация ала алдылар. Ол экспертлар Камал театрынан, шәһәр һәм республика үсеше институты белгечләре консультация бирделәр. Архитектура белгечләре Казан шәһәренең шулай консультация бирделәр. Һәм башка бик күп кенә органнар шулай ук безнең шушы бина проектын төзүдә ярдәм иттеләр. Сез инде вакыт чикләрен билгелисез. Менә аның
нәтиҗәләре иртәгә сама билгеле наша булачак. территория претерпела Һәм инде шушы увеличение в территория ходе безнең конкурса. конкурс Это была барышында совместная инициатива со всех шактый сторон, зур в том числе үзгәреш со стороны кичерде, участников. ул Мы киңәйде, рассматривали изначально зурайды. конкурсную территорию Һәм чуть конкурс более 2 территориясы гектар, хәзер вакытта но в 2 процессе гектардан пришли әз к генә выводу, күбрәк что урын важно алыштыра. расширить Без контекст инде проектлау проектирования контекстында и аны осмысления, территория тагын достигла арттырып 3,3 гектар общей урынны площади. кулланырга тәкъдим Наконец, иттек. принципы конкурсного Һәм предложения инде были нинди отражены принциплары әлеге в конкурс ключевых тәкъдименең документах аның конкурса. иң беренче Важно рәттә отметить, конкурс что документациясына функциональное бөтенесе язылган. задание Функциональ нашего бирем международного безнең конкурса халыкара было конкурсның создано ул вместе с ведущими экспертами алдыңгы әйдәп баручы библиотеки имени экспертлар белән Некрасова, бергә, а также фонда Некрасов Института развития институты белән городов берлектә Республики һәм Татарстан. Татарстан Это Республикасы полноценное, һәм шәһәр подробное, үсеше детализированное институты техническое белгечләр тарафыннан бергә функциональное төзелде. Менә бу задание функциональ легло бирем в основу һәм ул работы наших безнең конкурсантларның эше нигезенә алынды. В составе проекта у каждой команды Һәр команданың сценарий развития составында, проект составында безнең планировочные решения анализлар бар, территории, архитектурные архитектура чишелешләре һәм әлбәттә икътисади моделе аның бу проект эченә кертелгән. реализации объекта. Конкурс носит Конкурс теоретик түгел, иң беренче этапта практик юнәлештә алып барыла һәм аны киләчәктә гамәлгә ашыру өчен бу уңайлы булырга тиеш. Һәм инде безнең презентацияның ахыргы слайды ул безнең 5 критерий, аларны без ачыктан-ачык игълан иттек һәм бүгенге жюри әгъзалары нәкъ менә шушы критерийлар буенча аларны бәяләчәк. Һәрбер эш шушы критерийлар буенча бәяләнәчәк. Я думаю, что о театре горожан мы сможем Халык больше театр узнать в турында ходе без нашей дискуссия дискуссионной вакытында части, не буду белешербез, подробно белербез, останавливаться анда на хәзер этом тутап тормыйм. проекте. Мы готовы переходить Без к хәзер инде рассмотрению конкурс конкурсных тәкъдимнәрен предложений. карауга күчәргә әзер. Хөрмәтле жюри әгъзалары, традиция буенча иң беренче чиратта сезгә әйтәсем килә, сезнең сорауларыгыз, тавыш бирү буенча нинди булса сорауларыгыз, фикерләрегез булса, хәзер алдан әйтеп куя аласыз. Конкурсның башлаганчы әйтсәгез иде, сорауларыгыз булса. Если ни у кого нет Беркемнең дә вопросов, сораулары һәм комментариев, комментарийлар мы булмаса, готовы без перейти к инде рассмотрению первой беренче четверки. 4 финалистны карауга күчәбез. Первая команда, консорциум, который Беренче представит команда ул нам свою консорциум. работу, это консорциум под лидерством архитектурного бюро Мегабудка архитектура бюросы җитәкчелегендәге консорциум, аларга беренче сүз бирәбез. Татарский театр имеет Татар театрының зур мәдәни мәгънәсе бар. Ул төрки халыкларының театрының башлыгы булган. Шуңа күрә татар театрының яңа бинасы да махсус булырга тиеш. Бинада мәдәни катламнар укылганда театрның идентикасы укыла. Беренче катлам ул ландшафт. Театр яшел зонада тора. Янында Кабан күле. Геопластика төзелеш күләменең күбен яшерә һәм театрның парк дәвамы булуын тәэмин итә. Террасаларда яңгыр суы җыела да җир астында саклана. Шул суны кабат кулланып була, сүмлекләргә салып була. Ландшафттан күп төрле функциональ зоналар барлыкка килә һәм гизеп йөрү маршрутлары. Киләсе катлам ул зәңгәршәл орнаменты. Ул Камал театрының иң танылган тамашасы. Кайбер җирләрдә зәңгәршәл күтәрелеп, күрү урыннарын тәшкил итә һәм парк һәм театр арасында элемтәләр барлыкка китерә. Риваятләр буенча Камал күле астында хәзинәләр бар. Шуңа күрә Хәситә дә тарихи бизәк театрның бер элементы була. Хәситә театрның Татарстан өчен югары статусын күрсәтә. Идәрә блогы асыл ташларны искә төшерә.
Алар рельефтан югары була. Һәр ташның символик мәгънәсе бар һәм билгеле күләмнең функциясенә дә элемтләргә ия. Фируза шәрыкта зур мәгънәгә ия. Аметист эксперименталь залда кулланылыр. Ул иясенә илһам бирә. Зур залның символы сердалик. Бу таш зәркәнчеләрнең шунда бик күп кулланыла. Гаилә нәрсәләрен саклый. Тапаз да идарә блогы өчен кулланыла. Фасадлар ташларның фракталь структурасын гына күрсәтми. Анда совет модернизмының яңа аңламнарын, мәгънәләрен күрәбез. Архитектура тәмамлаулары да тамашачының тантана хисен тудыра. Идари блок урам фронтын барлыкка китерә. Һәм тамашачының юлын тамашага әверелдерә. Башта килүче мәйданнан керә, аркадан үтә һәм урам гызыгызыннан капланган иш ихатага керә. Шунда тәрәзәдән ул сердаликны күрә. Ул үзәк зал, аннары фойега керә, үзәк залга керә. Ул шәһәр мөхитенә стильләштерелгән. Татар театры урамнан башланган, шуны тамашачыларга тиеш. Төрле җәмәгать аланнары арасыннан бер-берсенә үтеп була һәм төрле кулланыш сценарийлары бар. Төрле яклардан төрле залларга кирип булыр һәм теләсә нинди кыенлыклы чаралар үткәреп була. Шулай итеп театрда күп мәгънәләр бергә килә һәм театр табигый паркка ялгана. Монда күп ябык һәм ачык алыннар, бүлмәләр барлыкка килә. Театр мәдәни тормышның үзәге калырга тиеш. Хәтта спектакльләр арасында да театр тамаша урыны гына түгел, татар мәдәниятенең чын йөрәге һәм җәмәгать тормышының үзәге булырга тиеш. Хәерле көн. Без бик көчле консорциум, катнашучыларыбыз күп. Берәр нәрсәне уйлап чыгару осталары гына түгел, аның реализация осталары да. Безнең белән монда проектчылар һәм театр технологлары. Үзебезгә сорау бирдек. Яңа театр бинасы ни төрле булырга тиеш? Гадәтиме, традицион булырга тиеш, заманча булырга тиеш? Иске бина белән бәйләнешне сакларга тиешме без, юкмы? Югыйсә бөтенләй яңадан яңа бина ясарга тиешбез. Шундый бер стереотип бар, беләсездер. Кичә татар сүзен әйткәндә хата ясамадым, бүген ясадым шул. Шундый бер татар турындагы стереотип бар. Әйтәләр ки, татарлар визуаль байлыкны ярата. Артык декоративлыкка омтылырга тиешбез, югыйсә глобалист лаконик нәрсәгә омтылырга тиешбез. Шулай ук формализмга омтылышта доминантлы объектлар арасында бик яхшы укыла. Шул тенденция эчендә калыкмы, абстракт нәрсә ясыйкмы? Театр ул бик мәгънәле абстракт нәрсә. Шул тенденция эчендә булыйкмы, югыйсә прецедент ясап театрны җир астында тотыйкмы? Шулай ук театр шәрык нәрсәсеме, Европа нәрсәсеме? Шуны аңладык. Театрның идентикасын корыр өчен без шул дуальлекне саклап, балансны сакларга тиешбез. Шулай итеп яңа стиль барлыкка килер. Без күп төрле референсларны һәм катларны өйрәндек. Экономик шәһәр төзү катламнары, башка катламнарында карадык һәм бу театр өчен, бу бина өчен махсус стильгә килдек, аны уйлап чыгардык. Ул дуальлеккә, икелеккә таяна. Ул дизайн кодта гына түгел, хәтта күләм һәм алан композициясендә дә чагылган. Без төп күләмнәрне, төп төшләрне рельеф буйлап тараттык. Аерым-аерым урнаштырдык. Кешеләр парктан йөреп бер монобина, бердәм күләмне күрүләрен теләмәдек. Театрның ландшафтның дәвамы буларак ясарга теләдек. Һәм
моны театраль ландшафт дип атадык. Структурасы, беләсезме, бер хайван сүрәтенә охшаш. Театрның башы бар, мие бар, театр идарәсе, эчке органнар бар, ул театрның төрле эшләре, төрле бүлмәләре, һәм аның функциональ умырткасы да бар. Хасита, залларның берсе хасита кебек. Ул да бер икеле нәрсә, дуаль нәрсә. Хаситаның, беләсездер, аслыгы бар. Ул рельеф һәм террасалар. Алар бергә дә китерәләр, аералар да. Без залларны бер-берсеннән аердык, шулай әйтеп, һәр залның үз кируе булды. Аңа хас нәрсә булды. Һәм аланда, пространствода ориентациягә дә игътибар бирдек. Казанның төрле планнары бар, метро төзү планнары бар, бу променадны дәвам итү планнары бар, бу урамны киңәйтү планнары бар. Кайчан булыр ул белмибез, әлбәттә. Бер үк вакытта бина төзүп, хәзер бина төзүп, көрүнең ялгыш урында булганын өйрәнергә теләмибез. Бина үзгәртүчән булырга тиеш. Менә, мәсәлән, монда карагыз, бу Назарбаев урамы, Эсперанто урамы, монда идари блок. Аның шишелеше нинди икән? Монда классик шәһәр төзү концепциясе кулланылган. Урам фронтын алдык, аннан бер киринти ясадык, портик ясадык, һәм бу урын интерьерда була ала, экстерьерда була ала, портик да була ала. Көнчыгыш заллар суга ачыла, блэкбокста рәсми булмаган информаль бер алан, бер бушлык, ул паркка ачыла. Икенче яктан моңа карагыз, менә монда 5 катлы йортлар бар. Тормышлары буена кешеләр иннән паркка карадылар. Без монда зур бер бина төзесәк, алардан паркны яшерербез. Бинаны җир астына бөтенләй төшерә алмыйбыз. Нишләдек? Без биналарны бер-берсеннән аердык һәм күлгә карарлык урын калдырдык. Үтү юлларында калдырдык, Халида Ташуромнан паркка үтеп булыр. Бу канатны бордык һәм киргә чакыручы сквер ясадык һәм террасаларны монда да ясадык. Террасаларда кичкенә ботаклар, куаклар, агачлар бар. Шулай итеп яшел дивар барлыкка килә. Аскаты шик. Архитектурабызда, дизайн кодыбызда төрле элементларга референслар, илгеләр бар. Алар башкача уйланган, бар нәрсәгә яңа караш ноктасын табарга телибез. Менә бу Хадидакташ урамыннан фасад, идари блок, медиа фасад. Кешеләр аның астыннан үтеп һәм бер урыннан, бер аланнан икенче аланга, яктыртылган аланга керәләр, театр ихатасына керәләр. Анда артистлар да йөри, яктырту да бар һәм пыяла йөзлек тә бар. Блэкбокска карыйк инде. Террасалардан өскә менә алабыз. Галерея, театр тирәли бара һәм менә монда манзара мәйданнары бар. Һәм аннан иске театрны да күреп булыр. Кышында безне тәкъдимебез бик яхшы эшли. Икенче катка керүләр бар. Икенче катта бик мөһим алан бар. Ул театрның йөрәге. Буфет. Ул гади генә бер буфет түгел, ул киңәйтелгән буфет. Анда рәссамнар рәсемнәрен асалар, артистлар белән очрашулар үтә. Бу урынга театрга кермичә дә киреп була. Кирәк булса, аны театрга ялгап та була. Без мәдәният үзәген корабыз кимендә. Хәтта менә бу йөзлектә, бу капта без бик конкрет булмаган гына референслар ясыйбыз, элемтәләр калдырабыз. Мәсәлән, бу зәңгәршәлнең функциональ тишекләре бар. Пыяла блоклары эченә куелган. Шулай итеп интерьерда яктылык һәм күләгә уены була. Менә бу пыяла ул бөтен түгел, кирәк булган җирдә шул пыялалар бар һәм кешеләр кергәч матурлыкны күрәләр. Шулай ук игътибар итегез. Көндез ул ак төсле, бермәле кичен исә бу биналар үз ташлары төсләрендә яктыртыла. Интерьерларда да архитектура идентикасы бар һәм проектта экологистика материаллар концепциясе искә алынган. Кич эштә
күбрәк төс бар, монохром түгел, һәм керамика плитәләр төсе һәр залда үзенең асыл ташына туры килә. Фойе ул бу күлемнәр, бу төшләр арасыннан үткән бер тасма сыман, һәм бу тасма бу юл залдан залга күчәрәк үзенең атмосферасын үзгәртә. Төп залның фойесі иң якты, иң түрле, иң хөрмәтле кунаклар аннан керә дип уйланган, һәм икенче яктан да ул мәдәни чаралар үткәрергә ярарлы бер урын. Аннары променад галереясы, анда агымнар бик тиз, ул түгәрәк залның күләме әйләнәсендә. Ул ак төсле бер киндер, аны театр хәлләре кирәгенчә тутыра алалар. Театр променады бер галерея күргәзмә өчен бик яхшы яраштырылган. Анда афишалар, плакатлар һәм театр музей экспозициясын асып була. Бу лаконик урынның төп бизәге күләгә һәм яктылык уены. Шул йөзлектән, каптан, пыяладан аша үтә ул һәм кояш символлары перфорация аша идәнгә проекцияләнә. Аннары бу фойе галереясы безне башка төшкә китерә. Black Box аланы, Black Box бүлмәсе. Бу иң информаль бер төш, иң заманча. Бу урын төрле иҗади очрашулар өчен ярарлы, шәһәр кешеләре очрашулары өчен ярарлы, һәм бу урында артистлар һәм театр кунаклары очраша, кавыша. Инде коллегам заллар интерьерлары турында сөйләячәк. Тамашачылар залы архитектурасы лаконик, сәбәбе дә бар моның. Фикеребезчә, татар театрына бик парылдаулы архитектура рамасы кирәк. Төп нәрсә сәхнәдә була. Тышта һәм җәмәгать интерьерларда төсләр күп булса да, җан күп булса да, залда исә төс акценты тамашачыларның урыннары, шул асыл ташларның төсләре анда була. Безнеңчә театрның иң зур байлыгы тамашачы. Менә бу залда сердалик таш төсләрендә ясалган урындыклар. Икенче мөһим нәрсә театрның шәһәр һәм табигать ландшафты белән элемтәсе. Үзенең беренче елларында татар театрының тамашалары шәһәр декорацияләрендә үтте. Түгәрәк залда тышкы мөхит белән элемтә туры пыялаша. Шул залда исә без шәһәр ситуациясын симуляцияләргә теләгән идек. Бер шундый хис турдырга теләдек. Әйтерсең, бу тамаша күк астында үтә. Менә түшәмдә сез күрәсез йолдыз сыман лампаларны. Тамашачылар колоннада аша керәләр. Колоннада бер бина шикелле, агачтан ясалган. Түшәм күрәсездер, сцена порталына, сәхнә порталына күчә һәм сәхнәдәге нәрсә үзәк игътибарга лаек була. Менә бу пәрдәнең дә сердалик ташы сыман булуын күрәсез. Түгәрәк зал, төс акцентлары тыштан бу зал бик парылдаулы, төсле, җанлы. Эчтә исә төп әһәмият сәхнәгә һәм тамашачыларга. Ян диварлар исә төссез. Бу универсаль зал, гафу итегез, ул түгел. Менә бу үзгәртелүчән бүлмә, әйләнәсендә галерея бар, һәм анда төрле сценарийларны тормышка ашырып була. Актерлар өчен, тамашачылар өчен. Моның төп архитектура мотивы модуль рәшәткә. Ул универсаль. Аңа бөтен элементлар буйсындырылган бу залда. Бу рәшәткә эчендә лампалар бар, ярткырткычлар бар, һәм залны яктырту төрле сценарийләргә буйсынган була ала. Артемга сүз бирәм. Яңадан мин сөйлим. Иштә нинди җәмәгать аланнары бар. Сары төс ул җәмәгать аланнары системасы. Алар берләштерелә һәм бер-берсеннән аерыла алалар. Кешеләр бер яктан икенче яктан керә алалар. Бер залдан икенче залга, икенчедән өченчегә күчеп йөри алалар. Шулай да
икенче каттагы тешләр, беренче каттагы тешләр аерым функция итә алалар. Кешеләр чыкканда да хисләре нинди безнең өчен бик мөһим. Мәсәлән, кеше тамашадан соң чыга, ул да шунда да матурлыкны, гүзәллекне күрергә тиеш. Һәм без шулай уйладык. Залдан һәр чыгыш табигатькә булырга тиеш. План структурасы нинди, техник һәм актер бүлмәләре нинди булырга тиеш. Бу беренче кат. Монда заллар, алар техник бүлмәләр блогы белән тоташтырылган. Менә монда стаханәләр, йөкләр илтү, барысы да бер дәрәҗәдә тыштан киреп, нәкъ сәхнә дәрәҗәсенә йөкләрне китереп була. Иң кыска маршруттан өскә барабыз. Монда актер бүлмәләре, тегүче бүлмәләре, грим бүлмәләре. Шулай игътибар итегез инхар өчен, актерлар өчен аерым йөрү юллары бар һәм алар техник коридорлардан аерым. Шулай итеп актерлар һәр залга үзәк зонадан бик тиз генә бара алалар. Өстә дә актер бүлмәләре бар. Анда режиссер кабинеты бар. Монда күргәнегезчә эш театры катасы, ул театр хезмәткәрләре өчен анда тәмәке тартып та була. Монда идарә блогы. Аның янында бик матур күренеш, директорның бик матур итеп ясалган кабинеты. Паркинг. Бик мөһим мәсьәлә. Паркингны, машиналарны кайда урнаштырыйк? Җир астына куя алмабыз. Безнең фикеренчә, паркинг менә монда булырга тиеш. Шул без корган майдан астында. Шулай итеп без шәһәр урыннарын аңлаешлы ясадык. Анда җир астына күп кирү юк. Рельеф безгә шундый мөмкинлек бирә. Монда коворкинг, кафе, магазин бар. Аннан төп төшкә кирә алабыз. Театр хезмәткәрләренә бөтен төшләргә үтү мөмкинлеге ясалган. Менә шундый мәгънә референслары, элемтәләре экстерьерда, бинада бар һәм мөхитне җайлаштыруда да бар. Без су темасын, хасита темасын дәвам иттерәбез. Тарихи бина белән элемтәләр саклыйбыз. Менә террасада җайлаштыру бар, мөхитне камилләштерү бар. Ләкин терраса ул бик гади генә түгел. Ул катлаулы инженер корылмасы һәм без экология трендын дәвам итәргә телибез. Беләсездер, күл суын арыткан каскадлар бар Кабан күлендә. Без дә карар бирдек. Әйдәгез әле җир астында су саклау резервуарларын куйык, анда су арынсын һәм ген проектчы белән бергә санадык һәм шундый нәтиҗәгә килдек. Бу суны кышын җылыту кирәк булмас һәм шул туфрак бинаны, бу корылмаларны гамәлдә тотуга электрны алмас. Без бинаны контекстка кирттек, оештырдык. Бер мәдәни үзәк кенә түгел, мәдәни бер вакыйга ясадык. Һәм шулай итеп яшьләрдә заманчалыкка тартылышны ясадык. Шулай итеп яңа идеаль театр өен ясадык. Акчада күп кирәк булмас. Презентациягез өчен рәхмәт. Вакыт беткән. Гафу итегез. Бик дулкынландым. Инде сорау-җаваплар сессиясе. Хөрмәтле жюри әгъзалары, бу командага сорауларыгызны бирә аласыз. Бер соравым бар. Менә сезнең репетицияләр заллары бар. Шулай ук бер-берсеннән ерак торган биналар да бар. Үзәк зал, Black Box. Буларның берсеннән икенчесенә үтеп буламы? Әйе, бөтен актерлар залларга йөриләр, алар уртада утыралар. Һәм һәр зал янында да вакытлы грим бүлмәләре бар. Яндагы грим бүлмәләре бар. Менә монда репетицияләр өчен төп урын, менә монда студентлар репетицияләре өчен дә урын бар. Бу урынны эчке хаталарга ачып, репетицияләрне үтүчеләргә күрсәтеп була. Барысы да үзәктә, ләкин заллар да якын.
Бер урыннан икенчегә тышка чыкмыйча йөрү була, шулаймы? Әйе, әлбәттә. Башка сораулар бармы? Хәтерләтим сезгә онлайн жюри әгъзалары сез дә системада кулны күтәреп соравыгызны бирә аласыз. Дэвид Базультның бер соравы бар. Күп рәхмәт. Үз фикерегезне бирерсезме? Аңлатырсызмы? Ничек итеп сез килүчеләрнең көндезге һәм төнге тәҗрибәсен ясарсыз? Ничек итеп ярга чыгарлар, суга чыгарлар һәм шул суның ярның, су буеның ичке тешләр белән нинди элемтәсе булыр? Әйдә әле слайдларда күрсәтим. Без сценарий программасын әзерләдек. Кешеләргә театр эчендә дә, тышында да, рельефта да вакыт үткәрү мөмкинлекләрен булдырырга теләгән идек. Хәзер планлауны күрсәтим. Бәлки мин бик тиз сөйләдем, бәлки кайбер мәгълүмат тәрҗемәдә югалды. Хәзер кирәкле слайд табып сезгә планлауны күрсәтермен. Килүчеләр, тамашачылар тәҗрибәсе. Назарбаев аспирантурадан килгәннәр театрга килеп җитмичә дә әле үзләренең театр тәҗрибәсен ала башлаулары булыр. Шул алдан көтү, театрга күренү көтү, ул алдан ук барлыкка килә. Менә театрның бу ягы суга ачыла. Су буеннан театрга менә кіріп була. Тамашадан соң тамашаны хәтта тышта дәвам итеп була. Су буенда. Менә бу бинаның бу блогы Black Box. Монда фойе аның әйләнәсеннән үтә. Монда амфитеатр бар. Анда театр тамашаларын гына түгел, очрашулар гына түгел, лекцияләр дә укып була анда. Менә бу беренче кат. Фойеләр, заллар. Менә бу икенче кат. Монда театр буфеты бар. Бер яктан аны бу төш белән бәйләп була, фойе белән. Менә бу фойе белән аны ялгап була. Менә бу фойе һәм балконнар төп залга ялгап була аны. Террасалар бар. Шуңа күрә тыштан да аңа кіріп була. Кичен, көндез, төнлә тәгән вакытта. Һәм анда булган функцияләрдән файдаланып та була. Аның өчен сценарий әзерләдек. Хәер, аңлыйбыз, гадәттә тамашалар кичен үтә. Аның өчен әзерлек эшләре дә бара. Шуңа күрә залларның фойеләре дә башкача кулланып була. Һәм бу урында төрлечә кулланып була. Һәм заллар янындагы урыннарны айырып аларны кулланмаска да була. Менә монда бер театр ихатасы бар. Аның да бер функциясе бар. Назарбаев аспиранта урамы бик тавышлы, ыгы-зыгылы. Бу бушлык бик тыныч. Без бер пәрдә ясадык. Сыр атмосферасын куйдык. Аның эченә керәбез дә монда актерларның, тамашачылар, студентлар белән беренче контакт ясауларын күрәбез. Анда мәдәни, иҗтимагый коворкинг, анда ике якка да эшли торган кафе бар, китаплар кибете бар. Бу эчке аланда рәхәт кенә вакыт үткәреп була. Төрле сезоннарда менә шул 5 сантиметрлык кечкенә генә сулыклар төрлечә кулланыла ала. Кышын алар туңалар әлбәттә, шугалак булалар. Сулыклар ислам мәдәнияте өчен бик мөһим элемент, шуңа күрә проектыбызда суда куйдык. Ярар. Башка сораулар булырмы? Рәхим итегез. Гафу итәрсез. Минем соравым фантазия турында түгел. Фантазия эше турында түгел. Кызганычка беренче тәҗрибәм түгел ул. Бер сурәт ясалганда, аннары түбәләрдән, подваллардан йөрү тәҗрибәсе дә килеп чыга. Ул бик рәхәт түгел. Бәлки шулар турында сөйләрсез. Соравым шул.
Карны сезнең ясытраслардан, түбәләрдән ничек алып чыгарырсыз? Без Рәсәй климатында яшибез. Рәсәй зур, ләкин кар көрәп чыгарырга урын юк. Менә шундый нәрсә бар. Менә бу түшәмә ул яшел. Кешеләр анда чыкмый. Аның йөкләнү 250 килограмм 1 квадрат метрга. Кар эрегәндә яңгыр суы каналларына китә. Анда грунт аша үтеп суны арты да бар. Кардан менә шул терраса гына көрәлә, артыла. Һәм пандуслар, һәм баскычлар. Менә бу киңлек бер кар көрәші машина өчен яраштырылган. Без моны һәм моны гына җайлаштырылган йөрү урыннарын гына кардан көрәп тартабыз. Ихатадан карны да чыгару мәсьәләсе бар. Аннан карны кулай гына чыгарып булмый. Анда бу ихатаның периметры гына җылытыла. Бу ихатаның ортасында кар салынган килеш кала һәм кар, мәсәлән, язын иргәндә шул яңгыр алу рәшәткәләренә, тишекләренә өреп төшәр агар. Менә шул яшел каскад системасы театраль әйләнәсендә нишен кирәк? Анда кар ятсын һәм түбәдән кешеләрнең башларына карның төшү-төшмәү проблемасын да шишәбез, шулай итеп. Экономика ягыннан проектыбыз бик экономик, акча күп кирәк булмас. Аналогларга карасак. Мәсәлән, проектны бөтенләй эксплуатацияле ясаган булсак, бик күп кар көрәү ихтиҗы туяр иде. Шуңа күрә без бер тар гына юл ясадык. Йөрү юлын. Техник бирим буенча хәрәкәт иттек. Менә монда белгәнемчә 178-175 машина урыны бар һәм Хади Такташ урамы буенда паркка килүчеләр өчен 30 машина урыны бар. Такси өчен менә монда уңайлы урын, анда автобус тукталышы бар проектта һәм аңлаганыбызча бу паркинг түләүле булыр. Башкача аны модерацияләү мөмкин булмас. Хезмәткәрләр өчен 30 фәлән урын бушлай булыр. Хезмәткәрләр машиналары өчен урын булыр. Паркка килүчеләр исә түләүле паркинг бар көндез һәм 30 бушлай паркинг урыны да бар. Хади Такташ урамы бираздан киңәйтелер һәм камилләштерелер, белгәнебезчә. Башка сораулар, комментлар бармы? Жюри әгъзалары? Сораулар булмаса, сезнең 5 минутыгыз бар. Яңа нәрсәләр сөйләсәгез, фурсатыгыз бар. Бик яхшы бер мөмкинлек әзерләнмәдек. Театр функционалы турында бер сүзем бар. Аны кайчан сезгә алырбыз? Менә мондамы фикер алышу вакытындамы? Соңрак. Коммент алышу соңрак булыр. Минем 4 минутым бар. Сүз ала алсам, бу фурсатымны кулланырмын. Соравыгыз булса, мине туктатыгыз, сорагыз. Мин дә сөйләгәнемне дәвам итәрбез. Безнең өчен принципиаль нәрсә, бер нәрсә бар иде. Берничә момент аларга әһәмиятегезне тартырга телим. Без бу идентиканы, үзенчәлекне турыдан түгел, серле итеп, башкачарак күрсәтергә телибез. Менә бу сурәтләр, бу бизәкләр кояш символлары. Кояш бу тишекләрдән үтеп театр эчендә үз эзләрен калдыра. Без моны инде җинтекләдек. Бу татар архитектурасының традицион символы. Аны башкачарак кулланып керттек. Бу яктан бик мөһим. Без дивар ясамаска булдык. Вариантлар күп булды. Ләкин дивар турында шул нәрсә аңладык. Бу йортларны якын арада әле сүтмәсләр, шуңа күрә
Кешеләргә диварга карау дискомфорт булыр. Шулай ук периметр менә сорау булды. Бу бик авыр мәсьәлә. Бу бинаның беренче минусы. Бүгенге бинаның беренче минусы ул акустика. Төс гаммасы да бер мәсьәлә. Бу мәсьәлә ничек хәл ителә? Акустика мәсьәләсе ничек хәл ителә? Инженерлармы санаган? Бу бөтен катнашучыларга сорау. Һәм башкаларның да моңа әһәмият бирүен теләр идем. Безнең өчен, актерлар өчен, начар акустика ул бик зур минус. Зур залда материалларның өч төре кулланылган. Сүрәтләрдә күргәнсездер инде, Артем күрсәтер. Кара материал, сәхнә порталы янында, яннарда рифленияләнгән диварлар бар һәм материалларның төрле акустик үзенчәлекләре бар. Сәхнә порталындагы диварлар тавышны чагылдыралар. Янындагылары һәм чагылдыралар һәм дә имәләр эченә алалар. Югары детальләр акустика ягыннан бик яхшы эшләләр. Түшәмә дә акустика ягыннан эшли. Ләкин акустика параметрлары алар киләсе этапларда эшкәртелә, хәл ителә. Әлбәттә, аны истә тотабыз. Пыяла турында сүземдә дәвам итим. Периметрлы пыялалаштырудан баш тарттык. Безнең экология тренды бар. Әгәр дә пыяла күп ясасак, җылытудан күп югалтулар булыр. Акча күп китәр. Һәм кирәкле урыннарда гына пыяла калдырдык. Без кулланган сүрәт, ул сүрәтләр системасы, ул хәтта бер катламлы пирогка референс. Бу катламлы пирогның күп катламлары бар, һәр катламның үз мәгълүматлары. Һәм монда да дуальлек, икелелек бар. Без бер конкрет визуаль сүрәт алмадык. Икенче яктан да теләсә кайсы кеше үзенә таныш берәр нәрсә күреп, монда нинди сүрәтләр бар, нинди мәгънәләр яшерелгәнен фараз итәргә тырышыр. Менә бу дуальлек, икелелек тә заманча нәрсәне коруда традицияләргә, аларның яңадан аңлауга таянырга тиеш. Хәтерләтим сезгә, бу конкурс, идея конкурсы, концепция конкурсы күккә очып китмичә, без инграциональ шишелеш китерлек философия турында күп уйладык, практик философиясы. Безнең башлангыч сессияләр булган иде, бик матур оештырылган иде. Анда театр хезмәткәрләрен дә ишеттек, шамашачыларны да ишеттек. Алар театрлары өчен бик кайгыралар, киләчәктә нәрсә булыр, бик кайгыралар. Һәм безнең бер тамаша да булды. Шәркешчеләре безгә китергән нәрсәләрне аңларга тырыштык. Алар татар орнаментларын бик зур басым йогынты бирүен теләмиләр. Тыштан бинаның лаконик булуын телиләр, шуны ишеттек. Заманча архитектура күреп, эчкә кереп, бу бинаның үз өйләре булуын ясылары килә иде. Безнең бер прецедент ясабыз килгән иде. Бу доминанта булмаган доминанта булдыру прецеденты булуын теләгән идек. Сорау-җавап сессиясе тәмам. Командага рәхмәт дип, аларга көтү зонасына китәргә рөхсәт бирәбез. Коллегаларым, сезгә хәтерләтик әле, безнең утырышыбыз турыдан-туры эфирда, YouTube каналда һәм Facebook'та җәйле урысча, татарча һәм инглизчә үч телдә онлайн катнашучылар теләгән телгә тәрҗемәне сайли алалар. Аста тәрҗемә төймәсе бар, трансляция тәрәзәсендә офлайн катнашучылар. Сезгә хәтерләтәбез, беренче канал урыс теле, икенчесе инглиз теле, өченчесе татар теле. Һәр берегезнең өстәлдә синхрон тәрҗемә җиһазлары бар. Теләгән телне сайлап эшне дәвам итә алабыз. Киләсе команда. Безнең икенче консорциум ул Казан дәүләт архитектура төзелеш университеты җитәкчелегендә, Шанхайда ПРХ дизайн диалог. Әлеге консорциумның әгъзалары
Яшел шәл. Яшел каркас. Күләм пространство оештырылуы. Төп коммуникациялар, функциональ блоклар, функциональ оештырылышы. Белем бирү блогы. Театраль урам. Тамашачылар өчен заллар, зур зал, Казан залы, сәхнәнең трансформацияләнүе, Black Box, Болгар, сәхнә трансформациясы, Көнчыгыш залы, Биләр, Аскы зал, Өске зал, Исәмез, хөрмәтле жюри әгъзалары, сезнең алда үзебезнең эшне тәкъдим итәргә без бик шатбыз. Ул Яшел шәл дип атала. Ул театр Камалы бинасының яңа проекты. Безнең проект театр ул кичкенә шәһәр, шәһәр ул зур театр дигән девиз астында башкарылды. Без дөньяда, Азиядә төзелгән яңа күп кенә проектларны карап анализладык һәм инде төп принципларын билгеләдек һәм алар безнең проектка нигез итеп алындылар. Девизлардан берсе ул театр шәһәр, шәһәр ул театр. Һәм шуңа күрә иң беренче чиратта без инде
Монда кемнәр эшләячәк, кемнәр монда киләчәк, без шуларга игътибар бирдек. Киләсе тезис ул без инде хәзер вакытта театрның сәнгать синтезы икәнен билгеләдек. Хәзерге заманча театр ул безнең милли театр ул шушы өч төрле синтезы, югары мәдәният, халык мәдәнияте, масса күләм мәдәният. Без шулар турында уйларга тиешбез. Бу инде безнең бинабыз киләчәк буынга бүләк булачак. Һәм без инде менә Камал театрын тарихына карасак, аның инде яңа шундай яңа баскычка күтәреләчәген билгелибез. Инде киләчәк тамашачыларга шулай ук игътибар бирәбез. Аларны анализлаганнан соң тамашачыларны менә театр хезмәтләренә кабул итүчеләр алар безнең кичкенә балалардан алып, монда утыручылардан башлап, безнең әле тумаган балаларда киләчәктә шушы театрда тамашачы булачаклар. Шуңа күрә без игътибар зур җаваплылык. Һәм инде безнең өчен театр ул аны төзергә кирәк. Менә монда кемнәр сурәтләгән, кемнәр әйтеп кителгән, алар барысына да хезмәт итәргә тиеш безнең театр. Театрның концепциясына туган нәрсә тәкъдим иттек. Аларны әйтәсе килә, ул беренчедән театр хезмәткәрләре, комфорт, үз реализация, стабильлек. Алар өчен ул театр, ул икенче йорт. Ул инсталляция, көн дәвамында эшләү урыны аларның, балаларны калдыру урыны, балалар клубы, белем бирү функциялары. Шәһәр халкы өчен төп тезислар ансы уңайлылык, кызыксыну һәм ачыш. Кемнәр татар телен беләме, татар мәдәниятен, татар телен йөртүчесе булып торамы, алар монда килеп үз реализация булырга тиеш анда, монда мәдәни функция бик булырга тиеш халыкка. Һәм шәһәр монда без түбәндәге моделне тәкъдим итәбез. Әлеге объектка шәһәр инде ышанычлы карарга тиеш, өмет белән карарга тиеш һәм инде коммуникациялар булырга тиеш әлеге бинада. Һәм бу безнең концепциялар театр инде шәһәргә нинди йөк булып торырга тиеш түгел. Инде бюджетны алырга тиеш түгел. Бюджетка яшәргә тиеш түгел. Менә идеяда безнең нигездә аның табигать һәм мәдәният ята. Ул безнең әдәбиятта да, музыкада да, сәнгатьтә дә. Анализ ясаганнан соң без инде менә урынына килгән чагында бик чынамда дөрес сайланган икән әйтәсе килә. Бу нинди үсеш дип әйтергә була. Монда әле кайчан бакчалар булса, без хәзер анда парк ясарга җыенабыз шуңа күрә. Парк кебек. Шу тарихи урында безнең концепция нидән гыйбарәт? Ул менә безнең шәһәрнең шәһәр халкына әйткән сүзләрен исәпкә алдык. Без инде театрны шу табигать эченә кертергә урнаштыра телибез, яшел шәл белән беркергә. Без инде шушы яшел одеял, яшел шәл астында безнең мәдәният үсүен телибез. Концепция киләбез. Ул анализ ясаганнан соң беренчел без айрым басып торган шундый зур бина кебек ниндидер хаш кебек шундый бина ясарга теләмибез. Ул зур бина, менә Кабан күле янында ул Кабан күленә зыян китерәчәк. Без хаталар ясарга тиеш түгел. Менә иске татар бистәсе зыян килүе ихтимал. Шуңа күрә без инде органик рәвештә Кабан күле театры, Кабан күле яны, аның яры бик уңайлы булуын телибез. Монда принциплар шуннан. Финал образына килгән чагында менә монда шәһәр көне күрсәтелгән. Безнең халык театрга килә, мәйданнарына килә. Ул бәйрәм рәвешендә шәһәр төзелеше булар. Менә ген планга килгән чагында без карыйбыз инде. Без мондагы яулык сала торган өлкәдән ваз кичәбез. Безнең мәсәлән кышкы ген план бар хәзер вакытта. Кыш көне моннан ничек эшләгән шулай күрсәтеп
проекциясы бар, проекты бар. Һәм театрдан шундай суда театр дигән, шундай ук тагын бер өлеш тәкъдим иттек. Металлоконструкция ясалган. Ул үзәк күлнең үзәгенә диярлек чыга ала һәм зур тамашалар өчен кулланырга мөмкин. Монда кыш көне шулай яисә шундай су өстендә фестивальләр үткәрү өчен мөмкинлек булачак. Безнең монсы Хади Такташ урамыннан панорама, монда урта кабанда күренә. Монысы инде безнең урта кабан ягыннан, зоопарк ягыннан күренеш. Моннан караган чагында, моннан поездда килгән чагында инде шундый матур күренешне күрәчәкләр. Монысы Каршы яр. Монысы су өстеннән караган чагында. Монысы тулысынча Капма Каршы, Хади Такташ урамы, Назарбаев ягыннан күренә. Безнең фойе күренә. Монысы Хади Такташ урамы, фойе һәм парк арасына чиктән. Монысы кышкы күренеш. Монысы калкылык астында булар яктыртылган күренеш. Функциональ программа. Монысында аңлатып китәсе килә. Ул менә калкулык эчендә бөтен төгәл структура бар. Ул ике өлешкә бүленгән. Театраль урам, анда 5 коммуникация өлеше тора. Бу театраларга һәм шәһәр халкына инде шушы структурада хәрәкәтләнергә мөмкин бирәчәк. Менә фойе һәм заллар монсы бер өлештә булса, монсы икенче янда хезмәт күрсәтә торган белем бирү үзәге, фойе зал белән медиа үзәк, административ үзәк, театраль клуб, Столар кварталы һәм гримеркалар. Монда бөтен блоклар. Икенче яктан без фойены күрә алабыз, эч залны күрәбез һәм аскы өлешен күрәбез. Безнең гардероб баранда. 2 гардероб һәм түбән фойе. Зәңгәр төстә театраль урамны күрәсез күк төстә уртада. Анда цехларга ташкан, складларга, репетиция залларына, барлык эч залга, театраль клубка монда барсаңа керү мөмкинлеге бар. Монда сез галереяны күрәсез, театраль урамның. Ул шулай ук бөтен театрның бергә җыя торган шундый галерея. Монда бу галерея буенча театраллар бөтен бинаның һәр өлешенә күчеп, кирип йөри алалар. Һәм монда табигый яктылык һәм төгәл структура бар. Монда сез музейны күрәсез. Монда күрсәтәсе иде аскы өлешендә, монсы зур парковка һәм гардероб. Киселештә сез төп өлешләрен күрәсез. Һәм менә бу фасад өлеше. Безнең театр төп 9 блоктан тора. Аның төп артериясе Идел ансы төп өлеше булып тора, театраль урам. Анда экспозициялар, яисә театраль йөрүшләр оештыра мөмкин. Ул табигый якты белән аның өчен җату кирәкми. Барлык җитештерә торган осталар, алар барсы да осталар кварталында урнашкан. Монда барганнарны театраль урамнан күреп тә торырга була кирәк булса. Театраль клубтан ул инде моның эчке өлеше. Монсы амфитеатрлы өлештә төрле капустниклар, камералы чаралар үткәргән мөмкин. Актуаль труппаны шулай ук монда махсус акча керем уларына ул безнең медиа үзәк. Монда аудио-видео язмалар яздыра мөмкин. Белем бирү блогы, ул медиа атала. Ул татар телен өйрәнү һәм мәдәниятен өйрәтүгә курслар оештыра була. Анда аерым керү өлеше бар, аны аерым ишек алды бар, һәм ул театраль мәйданчыкка карап тора. Гримеркалар алар вертикаль буенча урнашкан, һәрберсенең яшел террасасы бар, Кабан күленә карап торалар. Нигез дигән музей ул Камал театры тарихына гына түгел, гомумән бөтен Казан шәһәренең тарихына багышланган, аның татар халкының традицияләренә багышланган. Музейдан шулай ук шәһәргә панорамалы күренеш бар. Эшче өлкәләр монда безнең хәзерге вакыттагы таләпләргә нигезендә ясалган. Административ өлештә эзләнү өлеше бар. Күчтәнәч кафесы ул Назарбаев урамы ягында һәм фойе театрынан кирип була. Вип залда аерым керү өлеше бар. Ул инде сәхнә өстендә, аның карман өстендә, кесәсе өстендә. Анда кулинария
урнаштырган. Зур зал безнең алары күбесе колонналардан тора. Монда медиа фасад аның тышкы өстеге. Зал классик, анда тортма рәвешендә. Һәм инде 3 төрле форматта. Зур интерьерда нигездә агач кулланыла, акустик өчен ул бик уңайлы. Һәм ул күпмедер дәрәҗәдә элеккеге Камал театры бинасын хәтерләтә. Монда тыш яктылышан махсус панельләр бар. Аларны спектакль вакытында кулланырга мөмкин. Универсал зал Black Box ул Болгар дип атала, ул Шамаил рәвешендә. Элеккеге Болгарның иске шундай төзелеше архитектурасын исәпкә ала. Анда шулай ук китапханә урнаштырырга була. Ул милли китапханәдә бер филиалы булырга мөмкин. Алар махсус механизмда төрле вариациядә трансформацияларга мөмкин әлеге залны. Экспериментлар өчен, режиссерларның экспериментлар өчен аны бик кулланырга мөмкин. Көнчыгыш түгәрәк зал, ул биләр дип атала. Аларның барысында без инде шушы зал образында бирергә тырыштык. Ул антик түгәрәк сәхнәне күпмедер хәтерләтә. Ул аны монда бер юлы 2 зал күтәрергә була. Аны аскы һәм өске залдан торырга була. Пандус буенча анда өскә күтәрелергә мөмкин. Аны көндәлек шундый табигый яктылыкта файдаланырга була, яисә ясалма яктылыкта кулланырга була. Файларны без инде якты итеп ясарга тырыштык. Көнчыгыш архитектура да кулланыла торган, мәчеттә кулланыла торган шундый бизәлешләр файдаланыла. Яктылык монда түшәмнән керә. Фая 4 тематик зонага бүленгән. Алар төрле төп заллар арасында урнашкан. Монда татар орнаментлары урнаштырылган. Аларның төсләре концепция белән бәйле рәвештә, ел фасылларына бәйле рәвештә үзгәрә. Көзге шундый сары төсләрдән алып, һәм кышкы төсләрдән. Яктылык безнең махсус лампалар белән билгеләнгән. Безнең кайбер өлеше пластина һава кошының канатлары кебек, һава кош канатлары кебек. Без инде шәһәр белән ике арада шикне шушы фойе белән чикләдек. Ул гармония рәвештә монда үзгәреп тора. Монда сез гардеробларны күрәсез. Фойеның киселешен күрәсез. Һәм өченчесе, сез фойеның 3-нче һәм 4-нче өлешләрен күрәсез. Без анда инде шәһәр халкы өчен театр урнаштырган тәкъдим итәбез. Һәм монда бик төрле чаралар үткәргән мөмкин булачак. Халкылык. Халкылыкны ничек әйтеп килергә, мәсәл безнең табигый ландшафт. Монда төрле пейзажлар килергә була, сәяхәт итү йөрү өчен андай махсус мәйданнар. Театраль мәйданда без актив төрле зур чаралар үткәрү өчен мөмкинлек калдырдык. Монда амфитеатрлар, карау мәйданчыклары урнаштырылган. Ул шәһәр халкында, шәһәр кунакларында үзенә тартып җәлеп итеп торачак. Безнең Кабан күле ярын концепциясының дәвамы буларак тора. Һәм аны дәвам итәчәк. Монда халкылык һәр вакытта да, төрле сезонда да булсын өчен монда флора фаунаны көйләргә була. Без инде алар өчен махсус тораклар тәкъдим итәбез фауна өчен. Без тәкъдим итәбез ел фасылларына бәйле рәвештә төрле чаралар тәкъдим итәбез. Аларны без төрле мәйданчыкларда үткәргә булуын әйтәсебез килә. Балалар мәйданчыклары, анда маршрутлар, анда күпме приват өлешләрендә халкылыкка чыгара мөмкин. Конструктив икътисади эконом зонасы. Монда тимер монолит конструкциялардан тора. Регуляр һәм регуляр булмаган челтәрләр белән, зур аралар монда металл конструкциялар белән беркетелгән. Бинаның ныклыгы каралган. Әлеге концепция Татарстан эшләнгән. Һәм концепцияны үзебезнең Татарстан һәм үзебезнең төзелеш индустриясе белән бергә үткәргә тәкъдим итәбез. Театр максимум акча кертү мөмкинлеген карарга тәкъдим итәбез. Монда рестораннар, арендага бутиклар, монда белем бирү үзәге, түләүле парковка,
кафе һәм ателье ярдәмендә акча кертергә мөмкин булачак. Барлык объектлар белән дә театр идарә итмәскә мөмкин. Мәсәлән, безнең мәгариф өлкәсе өлеше. Сез презентацияны инде алга таба сорауларга җавап бергәндә куллана аласыз. Без сораулар җаваплар сессиясына күчәбез. Иннар, сездән сорарга ярыймы? Безнең монда буыннан буынга күчү идентиканы игътибардәсе килә. Без моны анда яңа архитектура дип әйтмәс идек, менә безнең чын Казан шундый милли архитектура ул кайдадыр чагыламы? Әллә инде кайдадыр юлда югалып калдымы? Әллә татар мәдәнияте киләчәктә шундый дип күз алдына китерәсезме? Безнең концепция менә шундый булай да, аны без шушы табигатьтә, ландшафтта яшәргә тырыштык. Әлеге архитектураны ул безнең кайбер фаерның элементларында, гарәп шрифтларында, шамайләрдә ул күренә. Без аны тамырдан күрсәтергә тырыштык. Аны нигездә образда инде күбрәк табигать белән бәйле. Һәм инде ул безнең иҗатка кирип китә. Шушы табигать элементлары без әлеге шушы идентиканың тамырларына күбрәк игътибар иттек. Күбрәк монда табигать, күбрәк шундый геометрия. Безнең мәдәниятка хас шундый геометрия. Ислам белән бәйле рәвештә. Монда безнең инде исламда образлар тыелган. Шуңа күрә орнамент рәсемнәре монда күбрәк дизайнда бар. Фарух әфәнде сорау бирергә тели. Тавышыгызны ачыгыз, Фарух әфәнде. Без сез ишетмибез, микрофонны ачыгыз әле. Гафу итегез. Минем сорау әйләнә-тирә мөхиткә карата. Менә сез бүтән пространствоны куллангансыз һәм сез функциональлеккә керми торган, өлкәгә керми торган, табигатькә керми торган бүтәнсен файдалангансыз. Менә сез шушы пространстволарны кыш көне куллануны ничек күз алдына китерәсез? Ни өчен сез шундый иҗтимагый җәмәгать өлкәсе өчен бик күп өлкән алгансыз? Җыйту өчен ул бик күп акча сарыф итәчәк. Бер караганда бик зур күләм өлкә кебек, монда зур мәйдан кебек, монда пространство кулланылган кебек. Инде моның кайбер өлешләре, тышкы өлешләре алар җыйтылмый. Аның театраль урам мәсәлән, аның ачык өлеш, ябык өлеше, ачык өлеше аның җыйтылмый, ябык өлешендә генә. Яшел урыннар, яшел шәл безнең театрны әйләнеп алган ул террасалар. Монда ул ген планда сез күрәсез, анда коммуникация бөтенесе куелган. Алар шуны киңлектә сайлап алынган, анда карны киреү уңайлы итеп ясалган, кар яуган чагында да анда карны чистарту карау мөмкинлеге ясалган. Монда сез каскадларны карыйсыз, алар үзгәртелгән. Монда безгә бирелгән участокны, өлкәне бөтенсен кулланырга тырыштык. Һәм калганнарын без инде менә безнең баскычта шундый структура, анда хәтта асқыс үзелештә дә без файдалы функцияларны кертергә тырыштык. Аскы өлештә безнең анда безнең аста туалетлар бар, анда үзе безнең каршыларда торган техниканы саклый торган урыннар бар. Шулай безнең персонал өчен, шушы табигать ландшафтны карый торган хезмәткәрләр өчен дә урын билгеләнгән. Аларны исәпкә алдык. Эксплуатация вакытында булар барсы инде күренәчәк. Мен җавап бирдем дип уйлыйм.
Чыгыш өчен рәхмәт. Минем соравым бар. Сезнең сайтка караган чагында сез театрларга акча эшләргә мөмкин бирәбез дип әйтәсез. Балалар өчен анда шундай үзәкләр бар, коворкинглар дип. Менә моны бөтенсендә куллангачта театрның үз концепциясе югалып калмыймы соң? Менә шундый тойгы хис калды. Балар барса бөтенсен бергә җыелган. Шуннан да менә абсолют яхшы реакция, менә соравыгыз өчен рәхмәт. Менә без әйтмәгән әле без өстәп әйтергә җаебыз чыкты хәзер. Менә театр ул күбрәк менә безнең милли театр ул беркайчан да үзенең югары мәдәният белән, ул халык мәдәнияте белән, масса күләм мәдәният белән бергә үсешен күрә һәм менә халык тормышын күзәтеп, карап, безнең язучылар, литераторлар, алар һәр вакытта да нинди шундый вакыйгаларны гел билгеләп үтәләр һәм Камал театры аннан куркырга кирәкми дип уйлыйм. Шәһәр тормышы шушы пространствога ул кирип китәчәк һәм инде алар менә анда күзәтеп, карап, менә шуның ярдәмендә халыкка театр якынрак булачак. Һәм инде Камал театры анда фанатлар йөри, шундай мәдәният белән йөри торган кеше була. Әмма ләкин безнең бөтен кешенең генә түгел, татар телен белмәгән кешеләрне дә монда театрга җәлеп итәсе килә, мәдәнияте белән таныш булмаган кешеләрне дә театрга җәлеп итәсе килә. Шуңа күрә без алдан ук курыкмадык, театрны максималь рәвештә инде билгеле һәм әлбәттә инде бар бер моңа карамастан шикләр бар. Без ачык, әмма ләкин нәрсәдер ичендә тагын нәрсә ябык икән без калдырабыз. Менә театраль урамы барган чагында аның галереяларда актерлар ничек йөргән, декорациялар һәрен бөтәсе менә бу тормышны күрер өчен театраль урамнан күрергә, әмма ләкин анда эләгү мөмкин булмаган шундый урам бар. Һәм инде монда шундый хәзерге сәнгать, заманча сәнгатьне күрсәтергә мөмкин бар. Әйне монетизация килгән чагында, без концепциядан караган чагында, без инде 21-нче гасырда театр ул 22-нче гасырда дип әйтгәндә ул актуаль булуын телибез. Театр хәзерге заман театрда актуаль, технологиясы да аңа чит түгел. Театр ул үзен тәэмин итә алырга тиеш. Шуңа күрә бик күп төрле менә мәгариф үзәген һәм башка шундый блоклар тәкъдим итеп һәм парковкада акча эшләргә тәкъдим итәбез, ресторанны тәкъдим итәбез һәм безнең беренче чиратта театрга эшләтергән функцияләрендә нәкъ менә театрга акча эшләү өчен ачырга тәкъдим итәбез. Мәсәлән, театр буфеты, анда тулысынча театрга гына түгел, тулысынча шәһәргә эшли. Татар кулинариясы, анда тегү, ательелар, шулай ук бөтен кеше ачык булачак. Балар барысы өстәмә. Татьяна Прокофьева сүзен соравын бирергә тели. Мөмкин булса видеоны ачыгыз зинһар өчен, без сезне күрер идек. Әгәр дә уңайсыз булса, аудио элемтә буенча бирә аласыз соравыгызны. Зур рәхмәт. Минем шуны сорау, безнең хәзер вакытта менә мотор фасадны күрәбез. Хади Татташтан да, башка урамнан да кергәнне күрәбез. Менә әйберләр технологиятан конструкцияларны кертү өчен ничек файдаланыла. Менә сез планда күрәсез, театраль урам, ул техник урам булып та тора. Ул үтә шушы театр план буенча. Менә реконструкциялар, кайдыр спектакльдә куллану өчен алар шушы урам буенча алып керелә. Монда ашамлыклар, кулинарияга да шушыннан алып керелә. Ул күп функцияле урам. Анда сез инде монда инде төрле йөкләрне, декорацияларны күчереп йөртү мөмкинлеге бар. Һәм зал, монтаж цехлары арасында турыдан-туры, анда цехка, залга, складка чыгу урыннары бөтенесе, алар бөтенесе бер бәйләнештә. Ул күп функциональ коммуникация, ул инде әйбер күчерү шактый уңайлы. Ул анда табигый яктылык та бар, аның яктылыгы шактый җитәрлек. Без коридорлар булмавына керттек. Ул бер мотор шундай җәмәгать урыннарында моторлатып тормый.
Без инде монда эвакуацияларны шулай карады. Менә калкулыкка эвакуациялар бар, һәрбер баскычлар куелган. Әйтегезче, репетиция залы ул максатка ярашлымы? Менә тех биремгә караганда, техник биремгә без репетиция залында карадык. Менә зур залда кебек үк шундый сәхнә, ул чагыштырмасы нисбәте ул бер тигез булырга тиеш. Ул күбрәк эксперименталь репетиция залын инде шәһәр театр эшенә түгел, ниндидер төрле чаралар үткәрү өчен дә, тамашлар кую өчен дә ачык булсын дип. Бу репетиция залының шундый ян фасады бар. Инде белем бирү үзәгенә караган чагында тагын 2 зал бар анда, театраль лаборатория һәм студентлар өчен зал, концы кичкенә репетицияләр залы. Сәхнә хезмәткәрләренең эшләре инде шәһәр халкына күренеп тора торган, әйтеп ясарган була. Бер атнадан, бер айдан нинди чаралар буласын, алдан анонслап күрсәтеп торырга була әлеге репетиция заллар аша. Тагын сорауларыгыз бармы жюри әгъзаларының? Рәхмәт итегез. Театраль урам буенча сорау бирәсем килә иде. Менә ул сезнең шундый күчәр, төп күчәр, трафик дип әйтик инде. Ул ян яктан ачык була, бит, ел дәвамында. Анда аэродинамик торба эффекты барлыкка килмиме? Юк, аны ян якты аның ишекләр белән ябыла. Шуңа күрә ябыла торган ул ишекләр 3нче катта, алар менә галереяда алар актерлар йөри торган, алар ябык. Анда җылытуда бар. Шуңа күрә гримеркалар арасында актерлар залдан йөргәнчә, алар җылы контурдан йөриләр. Шуңа күрә театр урамда безнең беренче чиратта декорациялар, материаллар, техника күчерү каралган. Әмма алар шәһәр трафигы өчен алар ябык. Аны кирәк чакта гына без аны ачабыз. Без шундый вакыйгалар үсешен караган чагында инде хәзерге заман сәнгате өчен шәһәрдә караган идек, уйлаган идек. Менә хәзерге заман рәсемнәре, менә бу үзләренең инсталляцияларын кую өчен монда театр ял иткән чагында бу урамны без ачып, шәһәр халкына керә торган, йөри торган итеп ясай алуны планга керткән идек. Шәһәрнең яшәгәнен менә бу дәрәҗәдә слесарь, монтаж цехлары, алар менә аларның ничек театрның яшәгән күрә алсын өчен. Бу урам үзе җылытылмый бит. Безнең өстә пыяла бар, ян яктан безнең шулай ук. Монда безнең минус беркайчан да булмаячак бу урамда. Монда махсус җылыткыч җылыту юк, карамаган. Әмма дә ләкин инде ул аны артка фасады юк, техник без аны озайттык, зурайттык. Һәм менә шушындай техник урама без инде бөтен функциональ функцияларны бөтенсен таштырдык. Менә ул үзенә күрә шул урамга әйләнде. Без аны еще алды кебек итеп ясауга караганда моны күпкә отышлырак иде. Һәм инде территория үзе без урамнарга карасак, хәрәкәтне алар техниканы күпергә таба, чыгырга, кирегә, йөрегә уңайлы итеп кулланырга була. Шуңа күрә менә сез кадрда күрәсез галереяны, актерларның ничек хәрәкәт иткән. Менә ни өчен карарга килдек? Чөнки бу театрның тылы юк. Шуңа күрә безгә ачып булырга кирәк. Кабан күленә карата. Бу якта безнең урам булырга тиеш, парад өлеше. Шуңа күрә без техник өлешен эшкә урнаштырдык. Һәм инде аны театр урам дип атадык. Рәхмәт. Бюджет битен ачыгыз әле. Без моны гамәлгә ашырның бәясе якынча 12 миллиард дип исәпләп чыгардык сумнарда. Шул вакытта эксплуатация елына ул якынча инде 800 миллионга чыгачак. Һәм инде минималь керем ул 700 миллион чамасы. Бу инде уртача гомумиләштерелгән нәтиҗәләр. Без инде бу
исәпләүләргә караганда театр үз тәэминатка чыга дип санап чыгардык. Без инде төп керемнәрне анда ресторан дип уйладык. Без монда сораулар бирү тәмамланды, вакыт узды. Чыгышыгыз өчен зур рәхмәт. Сезне көтеп тору залына күчүегезне сорыйбыз. Зур рәхмәт. Хөрмәтле жюри әгъзалары, сезнең сөйләрегездә бюллетеньнәр бар. Уңайлык өчен һәм каләм һәм дә карандашлар бар. Билгеләрегезне критерийлар буйлап билгели аласыз карандаш белән. Аннан соң элекке командаларны ничек бәяләгәнегезне күрә алырсыз. Бу эшнең ахырында бюллетеньне бөтенләй тутырырга тиеш булачаксыз. Бу гадәти практика сезнең уңайлыгыгыз өчен шулай ясалган. Башта карандаш белән билге куеп, азакта каләм белән куя аласыз. Онлайн караучылар өчен хәтерләтәбез. Трансляцияны карап кына түгел, трансляциядә булган нәрсәләргә комментарийлар биреп сорау биреп була. Теләсә нинди сорауга җавап бирербез. Татарча булсын, урысча булсын, инглизчә булсын. Хөрмәтле коллегалар, 3нче консорциумга күчәбез. Җитәкчесе Рождественка архитектура бюросы консорциумда Smart бюросы да бар. Татар империясе, планисфера, Казан 18-нче гасыр. Татар бистәсе. Хадид Акташ урамыннан Төньяк Кру. Төньяк Кру. Фойе. Көнчыгыш бакча. Төп зал. Şirket. Nur Universal zалы. Seyyar Künçük zалы. Хадид Акташ урамы, режиссерлар идарәсе һәм камера залы. Хадид Акташ урамы, режиссерлар идарәсе һәм камера залы. Көньяк мәйдан. Көньяктан күренеш. Төньяктан күренеш. Төньяк мәйдан.
Хәерле көн, жюри әгъзалары. Нәрсәдән башлыйм? 1905 елда, беләсездер, татар театры барлыкка килде, һәм бу бик мөһим бер вакыйга, аның мәгънәсен артырып бәяләү мөмкин түгел. Ул МХАТның барлыкка килүе кебек үк мөһим булды. Татарстанда мөселман дөньясының беренче хатын актеры барлыкка килде. Камал театрының ролен анализладык. Аның Казан шәһәрендә, Рәсәйдә, дөньяда ролен бәяләп, милли театрның үсә торганын күрәбез. Әлбәттә, аңа бүген яңа мөмкинлекләр, яңа урын кирәк. Һәм конкурс программасы бик амбицияле. Димәк, аны тормышка ашырганда яңа театрның дөнья дәрәҗәсендәге мөһим бер мәйдан булуын күрербез. Бу татар мәдәнияте урынына түгел, төрки мәдәният үзәгедә. Шәһәр биналарын анализлап, шундый нәтиҗәгә килдек. Бу урын театр өчен идеаль итеп сайланган. Анда шәһәрнең бөтен каркаслары кисешә, мәдәни, табигый транспорт каркасы һәм тарихи бистә шикләрендә, кысаларында орнашкан. Тарихка баксак, монда электән Архангельск бистәсе булган. Казан тарихы безгә ни ди? Татарларга 17нче елга кадәр Кабан күленең уң ярында туру йорт төзү тыелган иде. Татар бистәсе күленең сул ярында орнашкан. Бүген исә ашык татар мәдәнияте уң ярда да үзенең позициясен ныгыта, һәм бу бик символик. Концепция безнең нигезендә нәрсәләр бар? Беренчедән, күрәбез ки, яңа урын иске театрдан турыдан күренә, һәм бу бик зур өстенлек, бик мөһим өстенлек, һәм иске һәм яңа театрның үзара бәйләнешен күрсәтә ала. Икенчедән, күрәбез ки, территория бик киң һәм төньяк һәм көньяк кырыйлары ике мөһим төеннәргә янәшә килә. Беренчесе Хадид Акташ һәм Назарбаев. Эсперанто урамы кисеше. Бу төендә җәмәгать транспорты бар һәм шәһәрнең күп активлыклары анда үтә. Ул бик урбанистик, бәлки анда тору рәхәт түгел, визуаль позитив юк, ләкин шәһәр урынын куллану ягыннан ул бик мөһим. Икенче төен исә Хадид Акташ урамының җәяү каркас белән бер ноктага килү урыны. Анда беләсездер, җәяүләр маршруты бар, Кабан күле буенда, һәм монда да бик мөһим бер урын барлыкка килә. Анда күлнең манзараларыннан хушлану мөмкин була, татар бистәсенең манзараларын, һәм бу урыннан иске театрга да күренеш ачыла. Димәк, монда ике мөһим төен, аларның берсе карауга, манзаралар белән бәйле. Шуңа күрә театрга ике күрү ясарга карар бирдек. Шулай ук бу урын шәһәр мөхите, Хадид Акташ урыны һәм парк зонасы арасында бер элемтә булып хезмәт итә. Форма булдыру принципларына күчсәк, монда ике мәйданны бер-берсе белән бәйләнешкә китерәбез. Менә шул урам бинабызның төп функциональ күчәре булачак. Бу урам янында баш технологик блок тора. Ул һәм төньяк һәм көньякка хезмәт итә. Заллар, 6 зал булыр. Бирем буенча безнеңчә заллар ул бу проектның, бу театр урынының төп өлеше. Заллар, парк павильоннары буларак ясалган һәм алар арасында кирәкле функциональ бәйләнешләр дә бар. Технологик блок һәм идарә блогына да бәйләнешләр бар. Шулай ук кирәкле җәмәгать урыннарын кушабыз бер комплекска, бердән бер комплекска.
җыеп китерәбез һәм тышкы контекст белән бергә эшләүче урын ясыйбыз. Моннан йөрерәк яшәрне, я паркны, я күлне күрәбез. Концепция һәм форма турында ике сүз әйтсәк, беренчедән, монда шундый хисне чагылдырырга теләгән идек. Бу бер ябык күләм түгел, бикле бүлмә түгел, бу шәһәр мөхитенең бер өлеше. Аннан йөреп үтеп була. Һәр чак яңа манзаралар ачып, яңа тәэсирләр алу мөмкин булсын дип уйладык. Театр формасы турында уйлаганда, шундый сорау сорадык үзебездән. Аның мораль яше ни икән? Шундый фикергә килдек. Театр ул уникаль бер корылма, ләкин бу комплексны бөтенләй заманыбызга актуаль булган бер формага кертсәк, киләчәктә бәлки актуальлеген, күреклеген югалтыр. Шуңа күрә без бу кварталны бүлдек. Мөхит элементлары һәм уникаль элементлары булдырдык. Заллар һәм аларны бәйләгән, үзара бәйләгән нәрсәләр. Технологик процесслар монда зәңгәр төс белән күрсәтелгән. Публика, тамашачылар да театрдан йөриләр, аларның йөрү юллары аерылган. Шулай әйтеп, шәһәр кешеләре, килүчеләр бу комплекста көн буена йөрергә мөмкинлек алалар. Шулай әйтеп, бу театрның повесткасы киңәя, театрдан башка бу фестиваль үткәрү урыны булып та хезмәт итә ала. Милли тантаналар, белем бирү чаралары, күңел ачу чаралары, музей күргәзмә чаралары өчен дә урын була. Театрдан тыш күп яңа вазифалары уртага килә. Ел дәвамына актив хезмәт иткән бер корылма булачак. Генераль план турында ике сүз. Бөтен транспорт элемтәләр, йөкләүләр, Хәдидакташ урамыннан паркингга керү, декорацияләрне йөкләү, чыгару, пассажирларны чыгару, утырту урыны һәм экскурсия автобуслары тукталышлары да монда. Алар һәм төньяк һәм дә көньяк мәйданнары янында урнашкан. Мөхитне камилләштерү, мөхитнең табигый булу фикерендәбез. Булырга тиешлек фикерендәбез. Табигать монда бик тә урынлы. Бу урынга, бу бинага бик ярашкан булачак. Экономик аспекты да бар, икътисади аспекты. Парк театрның өлеше булачак, димәк, паркка хезмәт күрсәтү, аны парк тәртиптә тоту кирәк булачак. Димәк, бу система стабиль, тотрыклы, үзенә үзе таяныч булган системаларга тиеш. Шулай итеп, көнчыгыш бакча барлыкка килә һәм төньяктан бер мәйдан да булачак. Аның перформанс, тамаша мөмкинлекләре дә булыр. Суга да ул ачыла. Көнчыгыш залны да ул ачып тора күл ягына. Инде кыска гына экскурсия, айрым элементларны күрсәтербез. Менә бу өр сурәттә күргәнегезчә театрга төньяк керү бу иң тыныч, иң манзаралы өлеше. Һәм шулай күренде безгә ки, театрның керү янында бер мөһим театрның театр икәнлеген белдергән элемент булырга тиеш. Безнеңчә бу портик булырга тиеш һәм бу капланган мәйданны без портик буларак күрәбез. Шул түбә асты аланга ресторанны да куябыз һәм спектакль башыннан, тамаша башланганчы дуслар белән очрашу өчен бик яхшы бер урын булачак дип уйлыйбыз. Шул түбә астында торып, бу тишеккә яңгыр тамчылары яки кар бөртекләре ничек итеп төшүнең бик матур булуын уйлыйм. Башка сүрәтләрдә Хәдидакташ урамының күренешләрендә күрә аласыз. Проектның тәмамланганнан соң да бульвар булыр. Көньяк майдан. Активлыкларның күбесе анда булыр. Ул катгыйрак итеп ясалган. Портик буларак менә шундый галерея ясалачак. Ул бу безнең ичке урамның башы буларак хезмәт итә.
Бу галереядан төрле якларга барылмалы. Башта универсаль залга барып җитә алабыз, репетицияләр залына, анда тамашалар булса, һәм тирәнрәк керсәк, анда бер агач корылма бар. Ул лаборатория залы. Аның янәшәсендә белем бирү комплексы да бар. Каев буенча төньяк һәм көньяк яклар шулай бүленгән. Көньяк активрак, анда белем бирү бар, андагы залларда тәҗрибәләр башкарыла, яшьләр өчен урыннар бар, коворкинг, аудитория, китапхана, лекторий. Төньяк ягы исә, төньяк тарафы исә шундый рәсмирәк әйбер, тантаналырак нәрсә. Анда төп зал һәм камера залы бар, һәм универсаль зал. Монда без Хади Тохташ урама буйлап барабыз, биналарның ниндирәк булганнарын күрәбез. Бу театр идарә бинасы. Эштә камера залын күрәбез. Архитектурада, тышкы архитектурада бер ордер кулланабыз. Ул прото-архитектура алымы безнең өчен. Ул заман коннотациясенә ия түгел, тотрыклык карашыннан бу стиль адымы комплексының архитектурасына озын вакыт яшәргә мөмкинлек бирер. Шул ук вакытта без актив итеп агач кулланабыз. Агач белән уникаль объектларны, тамашачылар залын ясап куябыз. Төп төшләрне, төп бүлмәләрне 2 катламлы ясыйбыз. Моның да мәгънәсе бар. Ул татар архитектурасының үсеше тарихына бәйле, аның турында соңрак сөйләрмен. Әгәр дә барсак күл ягына, парк ягына, бу яктан күзләребезгә башка төшләрдә ачыла. Грим бүлмәләре, алар күлгә ачыла, алар ачык. Менә шул гаҗәеп сәер түгәрәк шикелле корылма, парк ротондасы шикелле. Булар артистик кунак бүлмәләре. Аз катта сәхнәгә чыгачак оркестр көтеп тора. 0 дәрәҗәсендә сәхнәдә анда акустик төш, актерлар урыны, өстә исә дә кунакхана, аны актерлар куллана кирәк булганча. Эштә пыяла артында төп залның өчен күрәбез. Менә бу схемада күргәнегезчә без татар милли мәдәниятен практикабызга кертергә тырыштык. Беренчедән, бу объектның структурасы турында. Татар милли утарларының эчендәгеләрен өйрәнгәндә, аларның башка утарлардан аерымлыгын күрдек. Анда аерым төшләр бер-берсе белән галерея һәм үтү юллары белән бәйләнгән. Шул ук вакытта анда ачык аланнарда кала. Бакчалар, мәйданнар, мәйданчыклар. Бу алымны без театр кварталының структурасында интерпретацияләргә тырыштык. Икенчедән, уникаль төшләрне айырып куйдык. Бу бер алыш бирүчеләргә түгел, бу театрны белдергән элементларны кулландык. Аның өчен без агач кулландык. Сез дә аңлыйсыздыр, махсус рәвештә эшкәртелгән агач озын вакыт хезмәт итә ала, бозылмыйча, хәтта Казан климатында. Башка кулланган алымнар арасында милли бизе алымнары. Бу объектларны бизәгәндә шундый алымнарны кулланабыз. Өстәмә алымнар. Классик мөхит өлештә бу комплексны караганда шундый алымны күрәбез. Бик символик бер алым. Казанлылар өчен, Казан өчен хәтерләсәгез, Екатерина патша бикә татар бистәсендә төзелешне рөхсәт ишеткәчтен, анда Петербург проектлары кулланылган. Шуңа күрә тыштан ул Авропа шикелле, ләкин эчтән карасагыз, аеруча икенче катларда
анда милли көнкүрешнең элементлары бик яхшы сакланган. Шулай итеп, ике катламчыкта тышкы Авропа кыяфәте һәм эчтә яшерелгән милли традиция, гырыф-гадәт аны да монда интерпретацияләп бу проектка керттек. Аны тышка чыгармыйча, борын астына төртмичә, бераз яшереп куйдык. Шулай итеп, бу тәэсирнең көчерәк булачагына ышанабыз. Кичкенә генә өстәмә, элекке сурәтне бик озак карадык. Менә бу майданда, бу майдан түгәрәк зал янында, бу майданга бер татар театры агачын куярга карар бирдек. Шул агачның ботакларына татар театрының яңа туганда үскән йолдызларын куя алырбыз. Менә бу Назарбаев эсперанто һәм Гади Такташ кисешенең яңа күренеше. Без бу урынны астан үскә китерергә теләмибез. Формаль алымнарны гына кулланып, без аның адым-адым әкрен камилләштерү яклыларыбыз. Шәһәрнең әкрен адым-адым камилләштерү кирәклеген аңлыйбыз. Бу ар яктан, күлнең ар ягыннан манзара, монда яшел пәрдә бар. Димәк, беренчедән бу бер парк һәм театр, ул парк эчендәге бер объект. Төп мәгънәви нәрсә? Вакыт бетте, ләкин слайдларыгызны сорау-җаваплар вакытында күрсәтә алырсыз. Хөрмәтле жюри әгъзалары, сорауларыгызны сорый аласыз. Безнең вакытыбыз булмады. Презентациягыз өчен бик зур рәхмәт. Күрәбез ки, бу аланга зур игътибар бирелә, ләкин театр эшләре, грим бүлмәләре, сәхнәләр менә монда бу театрның актерлары утыра. Бу нинди бер урын? Ул иң мөһим нәрсә. Бу театр иш, бәлки моңа да игътибар бирерсез. Соравыгыз өчен бик зур рәхмәт. Менә шуны сөйләп бетерә алмадым, шунда башлана ул. Бу объектның төп мәгънәсе театр. Һәм тырыштык та бик перформатив, үзгәртелүчән урыннар кырырга тырыштык. Театрга карамаган 1 квадрат метр да юк монда дип әйтә алабыз. Көнчыгыш бакча һәм паркка һәм дә фойега ачыла. Аннан карап отыру гына мөмкин түгел. Карап отыру иҗатның нигезе булса да, ул тамаша урыны да булса ла. Көнчыгыш зал түгәрәк бик гади, ләкин бер үк шул вакытта бик технологик. Аны театр мәйданы буларак кулланып була. Аннары фойеләрбез, аларда декорацияләнгән, шәргә, бакчага ачылалар. Шулай ук башка кулланышлары театр тамашалары була ала. Төп зал, зур зал, таштан ясалган, таштан карасак, һәм милли мотивларга, иске Болгар архитектурасына илтәбезне. Иченнән ул классик Италия формалы зал. Тагы ике зал, зур репетициялар залы һәм универсаль зал, Black Box, аның белем бирү һәм җәмәгать урыннары да бар. Үзәктә урамыбыз, аннан тышкы дөньяны күрә алмыйбыз, анда театр музее. Менә монда заллар бәйнә-бәйнә аңлатыла. Түгәрәк зал ике галерея диварыннан тора. Шул галерея һәм артистларга, һәм дә караучыларга, тамашачыларга йөрергә мөмкинлек бирә. Монда декор юк. Нигә? Чөнки аның төрле тамашалар белән элемтәгә керү мөмкинлеге булырга тиеш. Анда бер фонарь да бар, ул эчкә дә, тышка да ачыла. Камера залы, 120 урын, лаборатория залы. Бу урыннарда
эксперименталь тамашалар куела ала, студентлар эшли ала, балалар спектакльләре куела ала. Универсаль залының җиһазландырылуы. Формасын үзгәртә ала ул. Тамашачылар урыннарын күчереп була. Тамаша урыны гына түгел, кино төшерү урыны кебек тә хезмәт күрсәтә ала. Репетицияләр залы, зур репетицияләр залы. Формасы универсаль залга охшаш, ләкин ул күбрәк репетицияләр өчен яраштырылган. Аның да утырту системасы үзгәртелүчән, урыннары глитчер кебек ясалган. Менә бу ак пәрдәне дә ачып була. Шулай итеп, бу зал күлгә таба ачылачак. Төп зал 640 урын. Оркестр чокырын күтәрсәк, аның шишелеше ясалышы классик. Менә монда без түгәрәк көтү урынын, актерларның сәхнәгә чыкканчы көтү урыны бар. Анда планшетны үзгәртеп була. Аның өчен арьерны кулланабыз. Бурылу түгәрәкләре бар һәм аска төшү люклары күрсәтелгән. Бирим буенча бар нәрсә күрелгән. Сораулар булса, минем коллегам сезгә җавап бирә алачак. Менә бу арка план, Соматашвилинең декорациясе, Совет армиясе театрының спектакле, Явыз Иванның үлеме спектакле. Бу комплексның гомуми күренеше көньяктан презентация кызганычка biraz туктый. Менә бу урам буйлап йөртелгән экскурсияне күрәбез. Нинди бүлмәләр бар, нинди күренешләр ачыла. Төньяктан да, көньяктан да бар була. Специалистлар өчен, белгечләр өчен бу схема бик мөһим. Бу схемада нәрсәләр күрсәтәбез, ничек декорацияләр йөкләнә, ничек бер җирдән икенче җиргә ташына. Кызганычка каршы менә бу пультта күрсәткечне таба алмыйм. Йөкләр Хадидакташ урамыннан кертелә. Кулым белән күрсәтим. Менә бу яктан йөкләү урыны 1 метр 20 сантиметр, дебаркадер бийеклеге безнең ул 0 билгесе. Менә бу югарылыктан, бу бийеклектән декорацияләр турыдан сәхнәгә алып барыла. Шул урыннан, шул мәйданнан идари корпуска керү бар. Аннан я идарәгә, я актер булсагыз грим бүлмәләренә үтә алалар. Грим бүлмәләре күлгә якынрак. Гафу итегез, бер сорау бар. Менә анда сәхнәне күрсәттегез. Шулаймы? Түгәрәкле бер сәхнә. Зал түгел, сәхнә. Бума? Әйе. Менә монда арьермы, нәрсәме? Аскарак арьер. Арьерның нигә түгәрәге бар? Тагы бер үзгәрүчән түгәрәк ясадык. Тәгәрәтмәле түгәрәк ясадык. Шул ук урында ике залның, экспериментар һәм зур репетицияләр залының йөкләре кертелә. Менә монда күртәргечләр бар. -450 билгегә китереп, күтәргеч белән йөкләрне технологик коридорга аларны күчереп була. Ул җәмәгать урамы астына да урнашкан, паркинг катында һәм бөтен комплексның технологик хезмәтен башкарырга мөмкинлек бирә. Килүчеләр белән кавыштырмыйча. Камера залы декорацияләргә якын һәм декорацияләрне йөкләү -450 катыннан башкарыла. Ничә репетицияләр залы бар? Безнең бер зур репетицияләр залы бар, лаборатория залы бар һәм камера залы бар. Алар төп репетиция заллары буларак истә тотылалар. Бөтен залларда дип әйтә алабыз, кирәкле репетицияләр үткәрелә ала, ләкин без алдыкта
шундый фикергә килдек, репетицияләр өчен берничә зал ярарлы булырга тиеш. Бер минут хәзер синхрон тәрҗемә җиһазын киячәк. 3-нче канал татарча. Бакчада күп булдык, ләкин театрны барырда аз күрдек. Менә миңа шул күргән арада сез татар тарихын бик яхшы өйрәнгәнсез. Рәхмәт. Ләкин күргән театр өлешендә төсләр миңа караңгырак төсле тоелды. Ничектер караңгы төсләр күбрәк урын алган. Шушыңа сез ничектер карыйсыз? Бәлки мин ялгышамдыр, бәлки күрмәгечә калганмындыр. Ярар, сорауыгыз өчен рәхмәт. Менә бу схемада күрсәтермен. Якты караңгы нәрсәләребез бар, күрерсез. Караңгы нәрсәләр тамашачылар залы гына. Менә бу очракта күрсәткәнебезчә спектакльләр, тамашалар үтү вакытын күрсәттек. Башка вакытта алар караңгы. Башка урыннар исә бик якты, фойеләр бик якты, акташтан ясалган. Һәм тыш яктан да театр ак таш белән ясалган. Һәм агачтан. Бу ике төп материал. Сорагыз. Генплан буенча бер соравым бар. Төгәлләштерә аласызмы? Әгәр дә килүчеләрнең 70-75 Назарбаев аспирантурамыннан кирсә, алар тыштанмы киргә тиешләр, югыйсә сезнең эш урамыгыздан йөрергә тиешләр. Мәсәлән, Назарбаев урамыннан гардеробка ничек барып җитсеннәр? Хәзер генплан слайдына кайтып җиткәч сезгә күрсәтермен. Менә бу схемада күрсәтим. Без шулай итеп күз алдыбызда моны тоттык. Кешеләр нинди сценарийлар буенча монда киләләр дә бу урынны кулланалар. Әйтик, алар көндез киләләр дәрес өчен, югыйсә күңел ачар өчен. Шул очракта алар көньяктан, Назарбаевтан киреп, менә монда гардеробка киләләр. Гардероб -4,5 метрда. Бу гардеробларның берсе. Белем бирү зонасы янында да бер гардероб бар. Бүтән блокларның үз гардероблары бар. Музейга барырга теләсәләр дә моннан килә алалар. Әгәр дә алар спектакльгә ашыгып баралар, аның залларның берсенә билеты бар. Мәсәлән, төньяктагы залга ул пәлтәсен монда да калдыра ала. Югыйсә монда чабып, бу гардеробка, зуррак гардеробка пәлтәсен калдыра ала. Бу зуррак зал күбрәк тамашачылар сыйдыра ала. Гардероблар һәм төньякта, һәм көньякта бар. Күп килүчеләр санына исәпләнгән. Гомумән 1700 кеше, 2000 кешенең килүе исәпләнгән. Теләгән яктан киреп, көньяктан, төньяктан пәлтәсен калдыра алалар. Идәрә блогына керү аерым, Назарбаевка якын үз майдан, анда берничә машинада калдырып була. Башка сорауларыгыз бармы, коллегалар? Шулай булса, Нарина, сезнең тагы 2 минутыгыз бар. Төп сүзләрегезне әйтә аласыз, сүзләрегез булса. Сорауларга күрә мин театрның технологик ягында яктырта алдым, аңлата алдым. Шуны өстим. Без моның ничек эшләячәген бик җитди уйладык. Театрны актерлар һәм режиссерлар өчен проектладык. Аларга яңа өй булдырырга теләгән идек. Рәхәт һәм комфортлы өй. Икенче яктан, театрны проектлаганда, аны иҗат өчен чиста бер бит ясарга теләгән идек. Шуңа күрә ул гади булып күренә.
Практик яктан ул шәһәр белән парк арасындагы бер пәрдә. Ул яңа мөмкинлекләрне ачкан бер урын. Һәм бу әйтәчәк төп нәрсәм. Бу урын яңа мөмкинлекләрне югары дәрәҗәдә ача. Әйтәсен нәрсәм бирем кысаларында башка нәрсәдә тәкъдим иттек, яңа логотип, яңа стиль булдырырга тәкъдим ителгән иде. Иске логотипка карадык. Ул бүгенге театрның силуэтын чагылдыра, бик яхшы танылган силуэт. Бу логотипның идеаль булуын таптык һәм аңа бер рамны гына өстәдек. Шулай итеп нәрсә күрсәтәбез? Театрның традицияләре иске калган, ләкин театр зуррак, яңарак булган. Рәхмәт, сезгә дә рәхмәт. Көтү зонасына күчсәгез дә ярый, бик зур рәхмәт. Хөрмәтле ханымнар һәм әфәнделәр, без 4нче команда күчәбез. Ул бу блокны тәмамлый һәм тәнфис алдыннан чыгыш ясыйлар. Безгә үз эшләрен Ваухаус компаниясы лидерлыгында консорциум чыгыш ясаячак. Һәм бу консорциумның әгъзалары Кенга Кома Associations, Вернер Собек, IG, ОПТМ архитектора Бакулина, Германа Алексеевича. Яңа бина ул Камал театр тарихының дәвамы булып торырга тиеш. Яңа театр шушы урынның җанында, рухында дәвам итә. Һәм символ буларак беркайчан да югалмаячак. Казанда мине шунысы шаккатырды. Монда төрле диннәр һәм мәдәниятләр бергә гомер итәләр. Яңа Камал театры Кабан күле янында урнашкан. Һәм ул иске Камал театр бинасы белән бергә күренеп тора. Театр территориясе монда табигать белән әйләндереп алынган, анда орманнар, күлләр бар. Biz нәрсәгә омтылабыз? Иң беренче чиратта буыннан буынга күчү мөмкинлеге булсын өчен. Яңа театр Камал театр бинасы ул искесе, элеккегесе белән бергә аваздаш булырга тиеш. Ул шулай ук шунда табигать, климат белән туры килергә тиеш. Татар мәдәнияте һәм традицияләре монда күренергә чагылырга тиеш. Яңа бина шулай ук Камал театрының шундый узын тарихын дәвамчысы булырга тиеш. Ул хәзерге вакытта Камал театрының классик ишмаклы фасадын үзеннән дәвам итеп ала. Без элекке бинаның фасадын яңа бинада чагылдырдык. Әмма ләкин яңа гармоник, яңа дизайнда. Шул вакытта яңа театр шушы әйләнә театрның контексты булып тора. Аның геометриясе табигать күренешләре белән бергә анда чагылган. Анда яктылык үткәрә торган фасадлары безнең табигатьне чагылдыра. Һәм урман, күл, күк һәм тамашачыларның бер өлеше булып тора. Менә без аны ничек шушы урында ничек күрәбез? Ул әлеге бина шушы җирдән үсеп чыккан кебек. Ул табигать белән бергә шунда тоташкан һәм үзенә күрә бер паркны хасил итә. Монда беренче катның планын карыйк.
Анда 3 төп концерт залы бар. Файда без ярым түгәрә экраннарны, текстуралы экраннарны кулланабыз. Алар татар традициясен, татар мәдәниятен чагылдыра. Залларның пространствосына килгән чагында, әйдәгез зур залдан башлыйк. Иң беренче рәттән ул үзенең балконнары вертикальлеге белән, колонналары белән шаккатыра. Тамашачылар монда үзләрен сәхнә белән бергә тыя алалар сәхнә янында. Һәм инде шу вакытта чыгышларны якын кабул итә алачаклар. Универсаль зал. Әлеге зал функциональ трансформацияләнә торган зал буларак кабул ителгән. Монда төрле бизәкләр, паттерннар, татар тукымалары, традицион тукымаларның чагылышы була. Мобиль тукыма панельләр татар торагыннан төшкән кебек төшеп үзенә күрә атмосфера тудыралар. Универсаль залның гадәти конфигурациясында ясарга мөмкин. Монда төп игътибар инде сәхнәдә булачак. Түгәрәк зал. Без әлеге сәхнәнең рухы белән тулысынча килешәбез. Аны без табигать белән, әйләнә-тирә дөнья белән, мөхит белән бәйләдек. Әлеге пространствоның урнашуы ул иң беренче рәттә сәхнәне әйләнә-тирә дөнья белән тоташтыра. Шул рәвештә без энергияне, хәрәкәтне бөтенесен бергә тупладык һәм шушы архитектурада чагылдырдык. Ул бер үткәргеч булып тора. Безнең концепция беренче Камал театры бинасының дизайны белән рухланган булса, икенчедән табигать белән рухланган. Без уникаль пространство булдырырга тырыштык. Ул махсус Казан халкы өчен булдырылган һәм әлеге җирнең тарихы белән, аның тарихын йөртүчеләр дәвамчылары белән бергә бәйләнгән. Камал театры. Казан исәнмесез? Бу Кен Кума. Сезгә барыгызга зур рәхмәт. Безнең концепция татар мәдәнияты белән дә, аның контексты белән дә рухланган. Без Камал театрын Казан халкы өчен бик ясаган чагында инде аны классик Камал театрының да архитектурасы мөһим икән исәпкә алып эшлибез. Без яңа театр менә шушы Камал театрының рухын дәвам итәргә тиеш дип саныйбыз. Шуңа күрә менә шушы өч почмаклы образны инде нигез итеп алдык һәм аны интерпретацияләдек, аны заманча итеп үзгәрттек. Һәм инде халыкка тарих, татар Камал театры тарихы дәвам итә икәнен белдерергә телибез шул рәвешле. Безгә шулай ук дизайнның әйләнә-тирә табигатьтән күпмедер өлеш алынган. Анда бозланган менә шундый боз кисәкләре, бозга үрелгән үсемлекләр, алар менә шушы табигатьнең бер өлешләре шушы безнең бинага да кергә тиеш һәм безнең әлеге бина төрле сезоннарны чагылдырырга тиеш. Кайдадыр ул шушы күлнең бер чагылышы булса, боз белән капланган шушы күлнең бер чагылышы булса, икенчедән ул аның карларын чагылдырса, икенче яктан ул шул вакытта андагы яшеллекне, күк йөзен чагылдырырга тиеш. Монда ул үзенә күрә бер үткәргеч булып тора. Табигать һәм мәдәният һәм шушы тирәлек арасында. Шулай без менә шу очлы, шундай омтылышлы ул татар мәдәниятенә характерлы элементларны без кулландык. Мәсәлән, без укларны алдык. Ул инде шундай татар рухының бер үзәге, бер төше дип әйтергә була. Без кристалл формасын кулланабыз, ул төрле табигатьнең төрле аспектларын чагылдыра. Шулай ук татар халкының динамикасын, алга омтылышын да күрсәтә. Шуңа күрә без архитектурада без шушы
элементларын хас итәргә булды, уйларга булдык. Маңа карамастан, бер нәрсәгә дә карамастан, менә шу җылылык ул барбар аның эчендә яши. Әлеге сыйфатлар. Герман Алексеевич, включите микрофон. Шәһәр үсә. Шулай ук көньяк юнәлештә дә үсә. Аның төп өлеше, үзәк өлеше дә үсә бара. Бу территорияның яңа без карый торган территорияның статусы инде төрле җәяүле маршрутларның үсеше белән дә Хади Татташ урамы буенча монда тарихи үсеше, Кабан күле ярының алга таба үсеше, Вахитов урамындагы метро, менә әлеге бөтен территорияларның үсешен исәпкә алып, без инде яңа бөтенләй башка төрле мохитне булдырырга тиешбез, ул кешегә аренлашкан булырга тиеш. Яңа Камал театрын төзү ул хәзер вата әлеге булган театр, филармония, мәдәният институты һәм башка шушы мәдәни кластерның бер үсеше булып торырга тиеш. Булар барысы да инде программ, функциональ, пространство үзара бәйләнеше белән бергә үрелеп барылырга тиеш. Хөрмәтле жюри әгъзалары, без сезгә объектны күрсәтәбез һәм аның шушы хәзерге вакытта булган ландшафтның бер өлеше икәнен күрсәтергә телибез. Ул Кабан күле ярын тагын да зурайта. Без анда барлык үсентеләрне аларны бөтен саклыйбыз һәм яңа паркта булдырабыз. Түбән сул якта без йөзә торган сәхнә ясыйбыз. Аларны без җәйге мәйданчык буларак фестивальләр өчен кулланырга тәкъдим итәбез. Аны шулай кулланырга була. Ул бик гармонияле рәвештә театр ул күлгә төшеп тора бу урында. Безнең фикеребезчә, менә бу образда милли характердан бик күп шундый ныклы, эшле формалар кабул ителә торган һәм тыштан булса, эчке яктан ул җылы дип күз алдына китерәбез, кунакчыл дип. Төнлә менә шундый яктырту булачак безнең, шундый инде пыяла панельләр безнең шушы җылы тартып тора, шундый иҗади энергия. Менә шундый яктырту партитурасы безнең ул менә шу әйләнә тирәдә чагыла. Кичкә таба ул аның эчке структурасы күбрәк күренә башлый. Шушы пыяла панельләр аша. Алар ярым үтә күренмәле, табигатьтә кебек. Без монда күпмедер дәрәҗәдә әлеге театрны парк буларак та күзәтә табыз. Монда барлык агачлар, үсентеләр алар сакланылган. Плюсын 4 өлешендә без инде Кабан күленә карыйбыз. Үзенә күрә бакча һәм җәй көне шушы салкынча һаваны саклап тора һәм кыш көнендә җылы саклый. Менә өске өлеш ул безнең фойе, ул бер дәрәҗәдә, менә шу дәрәҗәдә сез барлык башка залларда күч аласыз, анда бернинди аска-өскә төшүләре юк. Шулай ук монда керү мөмкинлеге бар. Мәсәлән, күл ягыннан да. Анда кафелар, буфет, кафелар бар. Өстә ресторан бар. Монда бу урында без лабораториялар, читкалар, укулар үткәрә алабыз. Алар даими рәвештә оештырыла. Бу хат шулай ук тамашачыларга бирелгән. Менә безнең 4нче кат инде без плюсын 4 югары зона, ул променада. Анда без инде шәһәргә һәм күлгә күренеш, матур күренеш булачак. Шунда репетиция залы, бию залы, аның белән актерлар да, башка кешеләр дә куллана ала торган булачак. Без бик зур игътибарны бирдек. Театр труппасына игътибар бирдек. Анда остаханәләр, репетиция өчен төрле декорациялар китерү, урыннары, зал, репетиция заллары.
театраллар өчен, труппалар өчен безнең бу залда барлык гримерлар бар. Алар барсы якты гримерныйлар бар. Гример бүлмәләре, грим бүлмәләре. Икенче яктан, уң яктан, менә сез зәңгәр төстә күрәсез, ул администрация. Анда әңгәмә бүлмәсе. Хәзерге вакытта шәһәрдә булган менә театраль тормыш менә шу өлешкә күчәчәк. Һәм инде тагын безнең бер блок, монда театрда шәһәрдә кулланыла торган блок бар. Менә сез күрәсез, анда күчә торган техник урын. Һәрбер җирдә анда баскычлар һәм лифтлар бар, анда актерлар үскә хәрәкәтләнә алалар. Теләсә кайсы залны, теләсә кайсы өлешеннән керә алу мөмкинлеге булдырылган. Тамашалар куйганда. Менә сез киселештә күрәсез. Урам дәрәҗәсендә монысы. Шәһәр урамы дәрәҗәсендә. Театр ул шәһәрнең бер өлеше булып тора. Анда бернинди шикләр юк. Һәр минутта монда тормыш булуы күренә. Кешеләр, актерлар белән аралаша, элемтәгә керә алалар. Үзенә күрә. Һәм инде кирәк икән труппа үзенең 3нче катында грим бүлмәләрендә, репетиция бүлмәләрендә керә һәм ябыла ала. Без милли мотивларны кулланабыз декорда. Бу безнең төп фойе. Ул өстән яктыртыла, табигый яктыртылу. Без шулай ата күлне күрә алабыз. Менә һәр залның икенче рәте кебек, менә монда сез күрәсез, спектакль вакытыннан кала сез инде фойе кебегрәк тә кулланырга мөмкин икенче катында. Без милли мотивларны кулланабыз, инде әйткәнебезчә. Төп зал. Ул балконнар һәм менә колонналар хисабына шулай киң күренә. Анда диварлар әйтерсенә юк, ул зур пространство кебек күренә. Шул вакытта ул техникадан бик яхшы тәэмин ителгән. Монда түгәрә пространство һәм тамашачылар актерны күрәләр һәм бер-берсен дә күрәләр. Үзенә күрә берләшмә кебек, бердәмлек кебек күренә халык өчен, аралашу өчен. Монысы универсаль зал. Без шулай ук милли мәдәниятне исәпкә алып ясадык. Менә сулда уң якта сез күрәсез күп катламлы берничә шундый панельләр бар, тукыма панельләр белән. Без шул вакытта залның трансформер икәнен күрәбез. Аны бик күп төрле трансформация ясарга була. Аны гади генә хәтта кара тарма кебек гади хәлдә дә калдырырга була хәтта. Шул вакытта безнең төп шулай ук күлгә карап тора торган ягыннан сәхнә куйырга мөмкин. Монда бик җылы атмосфера, монда кешеләр һәрвакыт килә алалар. Әмма инде режиссерның үзенә махсус максатлары бар икән. Ул режиссер менә black box ясады без режиссер өчен. Менә монысы инде көнчыгыш залы. Анда инде без күбрәк максималь рәвештә яктылыкны кертергә тырышабыз. Өстән дә күл ягыннан да ул шулай трансформацияләнә, ул түгәрәк рәвештә. Без анда актерларны да, тамашачыларны урнаштыра алабыз. Булар барысы да ачык. Менә бу үзенә күрә ринг. Тамашачыларның, актерларның максимум аралашу мөмкинлеге. Анда кичке шундый тамашаларда үткәрергә мөмкин. Безнең кече зал бар. Ул 50 кешегә, аны алдагылар 200 кешегә, зур зал 600 кешегә. Кече залмасы фойеда урнашкан, анда лекцияләр булырга мөмкин, төрле укулар оештырырга мөмкин. Әзерлек. Панель белән аны шулай ябып куярга мөмкин. Аны универсаль зал белән ал бер бинаның бер өлешләре бергә хезмәт күрсәтелә. Менә ул кырыйдан читтән шундай очлы кебек күренсә дә, ул бик гади, уңайлы панельләр. Анда без аскы өлешне бик эконом кулланырга тырышабыз.
бик экологик бина. Монда максималь табигый вентиляция кулланыла. Монда әлбәттә инде ясалма вентиляция да бар, әмма ләкин шул вакытта безнең инде менә өске шушы яшел үсентеләр хисабына шушы җануан киметәбез. Һәм инде пыяла үзенчәлекләренә бәйле рәвештә шушы артык эсселекне тән саклыйбыз, шул вакытта яктылыкны саклап калабыз. Тагын нәрсәне әйтергә кирәк, соңгысы. Бу конструкция бик гади. Бу шундай балкалар, металлдан ясалган балкалардан тора. Бик күп кенә тиешле пространствоны төрле терексез генә дә ясау мөмкинлеген булдыра бу формалар. Безнең һәр вакытта шундай тылсымлы, шундай әйтерсең һавада әйләнеп торган кебек шундай бар балкалар бар. Һәм инде әлбәттә без нәтиҗәдә шушы ландшафтка кергән һәм ландшафтны күпме дәрәҗәдә үзгәртеп, аны тулыландырып торган күлне, табигый ландшафтны, шулай мәдәни ландшафтны үзгәртеп, яңартып тора торган шундай бина алабыз. Һәм ул инде әлбәттә инде безнең хәзерге вакытта эшли торган Камал театры бинасының формасын аны иллюзияле рәвештә дәвам итә. Аның мирасын. Бу театр бер-берсеннән якын, берсе икенчесенең миссиясын кабул итеп ала. Шул рәвешле безнеңчә әлеге театр, яңа театр, ул инде үзенең ролен үтәячәк шушы шәһәрне, шушы өлешен яңартуда. Презентация өчен сезгә рәхмәт. Без хәзер сорау-җавап сессиясенә күчәбез. Менә минем ике сорау бар, берсе акыллы, берсе надан, ахмак. Беренче менә бу гаҗәп экспозицияны бөтенсен ничек итеп чисталыкта тотырга. Ул 7,5 миллиард тора. 28 мең метр, 208 мең квадрат метрга туры килә. 37 мең мәйдан, 280 мең сум чыга 1 квадрат метрга. Бу бүтән җиһазлары, ландшафтлары белән бергә. Бу шактый бик гади генә бәя. Чөнки монда алга зур бурыч куелган. Бу бәясенә килгән чагында, беренче сорауга килгән чагында. Инде шушы кровляга, түшәмнәргә карагасак, төзелештә менә мондай түшәмнәр шактый бик еш кулланыла. Мәсәлән, Третьяков галереясында, Пушкин театрында, МГС-2, МГС-2 төзелде, мисал өчен, анда да шушындый ук технология кулланыла. Альпинистлардан кала тыш, моннан тыш әле махсус аны юдыра торган шундай техник чаралар бар. Алар бик җайлы гына эшкәртелә. Һәм инде артык җанудан да саклана торган. Бу бары тик технология сораулар гына, һәм алар бик җайлы хәл ителә. Шундай сорау безнең узган 2 айда интернетта шундай мәзәк йөри, Россия зур, менә карны чыгарып түгәргә урын юк дип шундай мәзәк йөри. Менә сезнең алда һәр белгеч, менә 2 бина. Бу объектлар Качалов театры, безнең фонарь шундай пыяла шундай. Һәм Татан эргәстендә монда мәсьәлә беренче позициядә хәл ителә. Маса эчке һава җиләтүе нәтиҗәсендә бу түшәмнәрнең бөтәсен эшләргә була. Һәм Корсында аэродинамик шулай ук мәсьәлә хәл ителгән. Урына бәйле рәвештә менә шушы каплаган түшәмнең төрле типтагы кардан саклауның төрле типы кулланыла. Алар инде техник хәл ителгән. Урнашу пишмага ничек булуына карап, ул яисә шыртылып китә, яисә җылытыла. Вчера в
Кеше экспертлар советы утырышында бик күне сораулар, комментарийлар бар иде. Кайбер кешеләр форманы бераз агрессив дип кабул иткәннәр иде. Хәтта милитаристик дип шундай хәрби сугышчан характерда дип уйлаганнар иде. Менә шушы хис тойгыларны сез әйтеп китсәгез, бу милитаристик шундай хәрби форматта булмадымы? Юк, мондый эшлелек, бу үзенә күрә ышыш кебек әйтеп китерим. Менә хәзер әйдәгез сүзне бирим. Yeah, so we very much inspired by the old triangle theaters and also Без Камал театрының шмаклы формасы белән һәм татар мәдәнияте белән, аның шылылыгы белән рухландык. Ул татар мәдәнияте өчен бик мөһим һәм бу билге татарлар өчен. Без шуңа күрә дә менә бу шылык төшенчәсен саклап калырга теләдек. Әлбәттә инде ул шылыклы, материаллар алар бик гади, үтә күренмәле. Ул бит бу моментка килгән чагында без табигать белән дә гармонияны сакларга тырыштык. Беренчедән, бу чынлап та җиңел, оча торган һәм ул бик күп нәрсәне чагылдыра. Бу үзенә күрә пыяла кыйпылчыклары бернинди куркыныч чалный торган мәгънәдә түгел. Ул бернинди куркыныч турында булырга тиеш түгел. Һәм менә мин режиссердан, Фәрит әфәндидән сорадым. Нишләп 600 кешелек кенә зал дип шуны сорау, менә пространство бик зур. 2 зал 200, аны тутырга җайлы дип әйтәбез. Әмма ләкин мин мэр булып эшләгән чагында без бүгенге көнгә генә түгел, киләчәккә карап та төзибез. Хәзер тутыру кыен дип әйтү кирәк түгел, без зур спектакльләр пандемия үтәчәк. Мин килешмәс идем. 37 мең квадрат метр һәм зал бары тик 600 кешелек кенә. Мин моның белән килешмим. Минем җавап бар. Менә беренчесе театр менә бу корылма, ул спектакль вакытында гына түгел, анда фойеда, репетиция залында, китапханәсе, ул тулысынча бер тулы бер тормыш, ул ябык тормыш түгел, ул тулысынча бер ачык момент, ачык театр, бу бер момент. Икенчедән, без бу залны чикләмибез, без аны 1000-гә дә аны арттыра алабыз. — 600 ул идеаль кешеләр саны, тамашачылар саны. Коллеги, у нас идет трансляция, пожалуйста, используйте микрофон. Коллегалар, безнең трансляция бара, безнең һәрчен микрофоннар кулланыгыз. Мин коллегаларымны әйтерим, ул 600 кеше, ул җитәр дәрәҗәдә тулы дигән сүз. Мин килешәм, 600, минемчә оптималь ул җитәрлек. 600 җитә дип саныйм. Менә эш мәйданын бергә куллану, ул бөтенесе бергә мәсьәләне хәл итә дип уйлыйм. Әйдә, сораулар бирәбез. Канал номер 3 синхронного оборудования справа. Канал 3. Проектны карадык.
ул чыннан да ниндидер футуристик стильдә, ләкин бина кайда төзеләчәге дә бик мөһим. Андагы тирәне караганда шундый соры хрущевкалар, бер якта нәфис косметик трубалары, икенче якта шулай ук ниндидер панель өйләр. Менә ул тирәдәге мәйданчык шушы яңа бина белән ничегрәк синтезланачак, бер-берсенә ничегрәк туры килә. Сорау аңлашылды. Ну, город, система Шәһәр ул шундай инерцияле система. Бер яктан ул ничектер тиз генә үзгәрә кебек, но ул аның бер башлангычы гына. Менә бу кадрны әйдәгез күрсәтегез әле. Менә сез артта күрәсез инде булган микрорайон инде ул хәзер вакыт яши торган, әмма ләкин аның артына метро бар. Менә шундай төзелеш бу корына әлбәттә бу бәйләнеш булырга тиеш. Менә автомобильләр алып куйсак, монда ул кимиячәк. Бер яктан Кабан күле булса, икенче яктан безнең шушы микрорайонны без шундай нидер бер үтә күренмәле итеп шундый бәйләнеш ясыйбыз. Ул тора бара бу район инде үзгәрер дип уйлыйбыз. Аның фасадларын үзгәртергә мөмкин, ул биналарның. Әлбәттә. Менә бу тарификация ул һәрвакыт яхшы дигән сүз түгел, әмма дә ләкин монда элек аның кадәр үзәк дип әйтмәс идек. Но элек әкренә мөхит әкренә үзгәрә барачак, ул алга таба кыйммәтләнү ягына таба ул үзгәрә барачак. Һәм инде бу футуристик характеристикада моңа туры киләчәк. Әлбәттә тарихи үзәк ул үсәчәк. Әлбәттә яңа объектлар, җәмәгать оешмалары, менә шушы театр белән күршедәге оешмалар, алар инде шулай ук үзгәрәчәк. Әлеге өлкәдә халык активлыгы артачак. Монда тарихи момент, тарихи объектларны, аларны реконструкция ясарга кирәк булачак. Аларның аренда бәяләре артачак әлбәттә. Димәк, күбрәк престиж, шундай статуслы объектлар үсеп чыгачак. Шуңа күрә бу хәзергә шулай. Менә шуны периферия. Әмма инде генпланга карасак, Казанныкына ул периферия булмаячак, бераз инде үзгә шундай театр урыны булачак. Герман Алексеевичны хуплыйм. Аның вакытлары үтмәй торсын, таймерны тутатыгыз. Шушы 5 елда ничек нык үзгәрде? Менә аварияле шундай күпме гаражларны, бөтенсен без аларны чыгартык, чистарттык. Шуңа күрә иң яхшы урын дип без никадәр әйберне 100 ел торган җирне без чистарттык, яхшырттык. Бу берничек тә аның шәһәр чите түгел, ул бу инде үзәктән дә тагында үзәгрәк җирне табып булмый. Бу иске татар бистәсе урыны, бу үзәк. Безнең онлайн жюри әгъзалары кул күтәрә һәм безнең сораулар бирә алалар. Коллегалар, безнең сорау бирүчеләр бармы? Комментарийлар бармы? Мен әйтер идем, сезнең чыгышны, дизайнны карау бик ошады. Мен Казанны бик яратам. Әмма ләкин мен Казанда яшәмим, еш китсәм дә. Сезнең дизайн шул кадәр мәгълүмати, шундый бай. Аны хәтта Инстаграмга куйра була. Бу шәһәргә кирәк әйбер дип саныйм. Шәһәргә дизайн театрына түгел, матур итеп күрсәтә торган шундый бина да кирәк. Критик шундый фикердә булуга карамастан әйтәсе килә. Сез кайбер пыяла материалларны кулланмауда, төзелеш материалларын кулланмауда сез ризамы, яисә сез пыяла гына булуын телисезме, яисә аннан баш тартырга да әзерме?
конструкция үзе икенче бер идентикадан бәйле дип саныйм. Siz ничек уйлыйсыз? Basically, we think the iconic monument is necessary for the Без place. әлеге монумент бу урын өчен кирәк дип уйлыйбыз, әмма ләкин Achieve that kind of identity as we бу чынлап та элек урын өчен шундый һәйкәл дәрәҗәсенә булса өчен нәрсә эшләргә кирәк икән әле уйларга әзер. Без экспериментлар өчен ачык, башка материаллар белән экспериментлар өчен дә biz ачык. Без моны эшли алабыз. Без төрле материаллар куллана алабыз әлеге урын өчен. design philosophy is Безнең фәлсәфә нидән гыйбарәт? Ул respect the place and create the icon. иң беренче рәттә без бу урынны ихтирам итәбез һәм We can do the һәм compromise, мәдәни шуны табына торган урын кебек итеп ясыйсы килә. Шул вакытта без компромисска да әзер. Зур рәхмәт. Соңгы елларда бик нык үзгәрә, яңара. Ләкин менә бу проект безнең шәһәр стиленә ничектер үзгәреш кертә. Ничектер аерылып тора торган бер үзгә проект була торган. Мин Японияны искә төшердем һәм без ничектер икенче төрле бер үзгә бина кабул итәбез Казанга. Менә сез Казанның йөзен архитектура стилистикасын исәпкә алдыгызмы, өйрәндегезме? Пока думает, кому сам открою, отвечу. Нам кажется, что мы приняли во внимание архитектуру Казани. Довольно долго мы даже об этом говорили. Безусловно, это коническое сооружение, и оно должно быть таким. Чынлап та әлеге без моны бөтенсен исәпкә алдык. Без әлеге масштабта бөтенләй бу әйберне үзгәрешләрне исәпкә алдык. Карадык, өйрәндек. Ул аны үзгәртә, дәвам итә. Безнең аңлауда әлеге бина бер яктан шушы очлы шпильләрне, силуэтларны бөтенләй шундай гади генә булмаган шушы тарихны чагылдыра безнең өчен. Һәм без уйлыйбыз, менә нәкъ шуның ярдәмендә без традицион аңлауда тормышны күрсәтә алабыз кебек. Әмма ләкин инде менә икенче яктан, менә әйткәнебезчә, концепция иң беренче фикер алышуда ул беренче концепциядан шу проектка кадәр әле аны дәвам узын, юлы узын, һәм аны үзгәртергә дә мөмкин. Бу инде сөйләшеп, килешеп бетерергә мөмкин бу мәсьәләне. Вакыт тәмам. Җавапны тулыландырырга рәхмәт итегезче. Казан ул бик күп урыннарга бай. Алар кайберләре үзара бәйле дә түгел. Менә шушы бер иш булмавы әлеге объектларның. Ул ничектер аның отышы да бар. Әгәр дә без бөтенесе бер төрле генә булса, ул без шуны уникальлекны югалтыр идек. Ә менә монда безнең күл, безнең монда яр буе, һәм менә шушы шәһәр төзелешендә шушы символларны без чагылдыр алабыз икән. Бу хәзер вакытта грамоталы, сыйфатлы һәм кешегә мөрәҗәгать итә, кешегә ярашлы мөхитне булдырырга файдалы булыр. Көтү зонасына сезне үтүегезне сорыйбыз. Рәхмәт. Ханым әфәнделәр, безнең YouTube каналны караучылар, Facebook'та безне караучылар, монда трансляциябыз өзеләчәк һәм дәвам итәчәк. Тәнәфестән соң конференциянең икенче өлешендә жюри әгъзалары исә беренче дүртлекне уйга алып
әңгәмәгә керәчәкләр. 1 минутлык паузадан 3 телле трансляция üzülәчәк һәм без уялышуга күчә алырбыз.
Hanımefendiler, birinci minutdan işimizni devam ederbiz. Online kimlerimiz yangadan bizga tutashigiz ham video translyatsiyangizni ochig'iz. Hürmetli jüri a'zolari, zinhor uchun o'tirishlar zalına borig'iz. Hürmetli jüri a'zolari, sizning zalga o'tishni so'raymiz. Bizning o'tirish 1 minutdan boshlanib ketacak. Endi onlayn qatnashuvchilarni video translyatsiyani qo'shuvlarini so'raymiz. Ham endi texnik bilgichlar bizning onlayn jüri a'zolarini ekranga chiqaruvlarini so'raymiz. Уважаемые коллеги, имелся в виду боковой экран, а не центральный, конечно же. Үзәк экранны чыгарабыз. Уважаемые дамы и господа, мы продолжаем наше заседание. Напоминаю, что Hörmətli xanımlar, həməkəndilər, biz özümüzün oturuşuna davam edəbiz. Bizdən translasiya davam etə. Texnik bilgiçlər xəbər etdiyimizni soruyubuz. Bizning indi qayçan oturuşunu to'g'risincha o'z kishini boshlarga mumkin bo'lgan ekan. Sizni xalqaro konkursning ikkinchi o'tirishini boshlarga boshlab җибәрүгә biz шатбыз. Айдагыз, безнең утырыш үч телдә бара, русча, инглизчә һәм татарча. Сез аны тәрҗемәсен тыңлый аласыз, махсус җиһазлар ярдәмендә. Жюри безнең гибрид рәвештә алып бара. Безнең кайбер жюри әгъзалары алар монда онлайн, кемдер офлайн катнаша. Кемнәрдер залда, кемнәрдер дистанцион катнашалар. Без 5нче команда күчәбез. 8 финалист арасыннан. Һәм киләсе команда ул безнең Pride компаниясе җитәкчелегендә лидерлыгында консорциум. Әле консорциумның әгъзалары түбәндәгеләр. Zaha Hadid Architects, Atelier 10, Theatre Projects.
Үзенең 1000 еллык тарихында Казан иң өлкән шәһәрләрдән берсе булып тора. Россиядә шул вакытта әле прогрессив шәһәрләрдән берсе. Һәм традициялар һәм хәзерге заман арасында төгәл шикләрдә юк. Анда халык күптәннән яши. Без театрны халыкка дип проектладык. Һәм инде Галиаскар Камалга ихтирам йөзеннән без шулай ук әлеге проектны шулай ук ландшафт белән бергә дә бәйләдек. Безнең Камал театры өчен тәкъдимебез бик күп элементларны үз эченә ала. Ул шулай ук реставрацияләнгән Кабан күле яры янында урнашкан. Аның горизонталь ориентациясы хәзерге вакытта шу күл белән бер тигезлектә. Аның хәзерге түбәсе һава тутырылган хуштырнаклар эчендә шундый түбәдән гыйбарәт, мендәрдән гыйбарәт. Ул хәзерге вакытта климатик шартларга рациональ туры килә. Тамашачылар өчен керү өчен төп керү урыны һәм аларның урнашу урыны бөтенесе билгеләнгән. Бу урамда безнең 2 пандус бар. Бу бинага керү урыны. 2 өстәмә керү урыны бар җәяүлеләр өчен. Алар төньяк һәм көньяк өлешләрдә урнашканнар. Бу инде үз чиратында яр буена, Кабан күле яр буена яңа мөмкинлекләр ача. Бу бинага кергәннән соң тамашачылар табигый яктылык белән яктыртылган өлкәгә керәләр. Аннан 4 сценага, 4 сәхнәгә һәрберсенә бару мөмкинлеге бар. Фойеның уртасында бик яхшы итеп планлаштырылган ресторан урнашкан. Анда шеф-поварлар татар кухнясын әзерлиләр, татар кухнясыннан ризыклар әзерлиләр. Зур тамашачылар залы техник биремгә туры китереп эшләнелде һәм 600 урынга планлаштырылган. Зур залның акустик панельләре тиешле дәрәҗәдә урнаштырылганнар һәм татар милли традицияларына туры киләчәк. Төп репетиция залы арткы өлешендә урнашкан. Аның янында кафе һәм ачык урыннар зоналар бар. Һәм халык анда бергә җыела, шулай ук табигать белән хозурлана. 200 урынлык универсаль залда аның сәхнә конфигурациясын үзгәртергә мөмкин. Ул трансформацияләнә. Һәм бик күп төрле юнәлештә кулланырга мөмкин, һәм төрле тамашалар үткәрергә мөмкин әлеге универсаль залда. Ул көнбатыш керү өлешеннән ерак түгел урнашкан. Анда пыяла купол белән ул капланган. Аның янында шулай ук Кабан күленә карап камера залы урнашкан. Анда тыныч кына ял итү мөмкинлеге бар. Декорацияларны күчерү йөртү өчен махсус керү юллары бар. Йөк лифты зур грузларны күчерергә сәләтле. Ул репетицион залларга да, өскә этажларга, өскә катларга да менү йөртү мөмкинлеген бирә. Әлеге лифт ярдәмендә логистик коридор булдырылган. Аның ярдәмендә көнчыгыш залга һәм башка залларга, шулай универсаль залга илтергә мөмкин барсында. Махсус керү аркылы аша Хади Тата Шурама аша кертергә мөмкин күп кенә җайланмаларны. Җитештерү зонасына, артистлар урнашкан зонага, администрация зонасына, логистик керү юллары бар. Бу исә хезмәткәрләргә өчен бик уңайлы һәм сәхнәгә керү юллары да монда барысы да алдан каралган. Камал театрының яңа бинасы бик зур потенциалга ия һәм Казан шәһәренең һәм Татарстан өчен аның горурлыгы булырга тиеш. Без бүтән җанны биреп бу эшне башкардык һәм аны бер архитектура объекты буларак тәкъдим итәбез. Бу дөнья күләм дәрәҗәдә горурланырлык архитектура бинасы булып торачак. Хәерле кич. Мен Кристофер Пасес, мен монда, Казанда. Мен консорциумның вәкиле булып чыгыш ясыйм. Заха Хадид Architects компаниясының консорциумым. Безнең максат Татар дәүләт академия театрының архитектур концепциясын тәкъдим итү.
Иптәш мэр әфәнде, сезне күрергә без бик шатбыз. Безнең видео бик пространстволы, бик киң иде. Презентацияны башлар алдыннан мин иң төп шундай моментларга игътибар итәсе килә. Үземнең чыгышның. Әйдәгез башлыйк. Без бу проектны карый башлаганда, без иң беренче чиратта Галиаскар Камал кебек шәхеснең никадәр дәрәҗәдә халыкка тәэсир итә алырлык, үз изен калдырырлык, нинди бик шәхес икәнен өйрәндек, карадык. Һәм аның бу эшчәнлеге хәзерге вакытта халык тарафыннан бик ихтирамга лаек. Һәм бу эшләнгән эш безнең проектыбыз киләчәккә дә карарга тиеш. Гади бер бина, гади бер генә йорт кына түгел, ә без киләчәк буынга дәвам бирәбез. Камал театры хәзерге вакытта үз тормышы белән яши. Һәм күп еллар дәвамында бик күп тамашалары бирә. Әмма ләкин бу без белгәннәр генә. Әлеге театрның тамырлары милли традициялар белән аның тамырларына барып тоташкан. Аның шул вакытта аның эксперименталь юнәлешләре дә бар. Драматургия идеяләрен алар тормышка ашыралар. Һәм бу безгә бик кызык. Шул вакытта шәһәр әлеге проект өчен билгеләгән урын бик үзенчәлекле урын, шул вакытта проблемалы урын. Ни өчен икән әйтәм? Бер яктан караганда, Камал театрын бер урыннан икенчесенә күчергәндә, күлгә якын урынга күчергәндә, без бик матур урын сайлап алабыз, әлбәттә. Әмма шул вакытта менә безнең күршедә шундый берничә биналар бар. Аларга да реконструкция ясарга кирәк булачак. Әлеге бинаны ясаннан соң. Бу биналар да шушы урынга хас архитектурага ия булырга тиешләр. Һәм шушы чорда Камал театры халык килергә теләгән урын булачак. Шәһәр төзелеш ягыннан караган чагында күлнең көнчыгыш ягы бик мөһим урынга әйләнә мәдәни яктан. Моны без кабул итәргә тиешбез. Әлеге бина бу үзенә күрә бик югары дәрәҗәдә кунаклар өчен, кешеләр өчен шундай эрҗе-мәрҗәндәй кыйммәткә ия булачак. Шул вакытның ички ягына да игътибар итәргә кирәк. Ул шәһәр өчен ачыла торган шундай бер бина булырга тиеш. Шәһәр халкы өчен, кешеләр өчен ачык булырга тиеш. Анда керү, менә күл ягындагы юллар хәзер вакытта төньяктан көньякка таба юнәлгән. Һәм без менә бу яктан барган чагында бу юллардан binaya керү ачык булырга тиеш. Без әлеге бинага эчтән дә тыштан да карау мөмкинлеге булсын өчен бинаның характеристикаларында 3 төп керү өлеше каралган тамашачылар өчен һәм тагын бер керү урыны ансы эшчеләр өчен, хезмәткәрләр өчен һәм инде йөк машиналары өчен. Декорацияларны күчереп бирү өчен андай керү юлы да бар. Шулай ук транспорт өчен керү мөмкинлеге дә булырга тиеш. Без Хади Такташ урамын кулланабыз бу чиратта. Монда машиналарга парковка урыны карарга кирәк. Һәм аларга әлеге бинаның ян ягында урнашкан бакчаларга табигатенә дә керү, йөрү мөмкинлеге булырга тиеш. Монда традицион идиомалар да булырга тиеш, архитектура элементлары хәзерге заман архитектурасыныкы. Заманча технология кулланып, без менә шу ачык бинаны ясарга тиешбез.
Бу инде архитектура үрнәге булып торырга тиеш. Архитектураның дәрәҗәсен күрергә тиеш без әлеге бинага карап, аның түбәсенә карап, аның кызыксыну артырга тиеш кешедә шушы куполларына карап, бинаның үзенчәлегенә карап, аның кешенең ичке төп залга керү теләге дә уянырга тиеш. Ул бинаның ул өлеше горизонталь планда эшләнгән. Әлеге бина максималь сыгылмалы булырга тиеш. Аның пространствосын төрле юнәлештә кулланырга, автоном рәвештә спектакльләр үткәрү өчен ул ачык булырга тиеш. Әлеге архитектур форманы кулланып, без зур тәрәзәләр кулланып, югары өслектә кабанга карап тора торган тәрәзәләр карап, без әлеге иске бинаның да проекциясын күрергә тиешбез. Шул рәвештә без элекке театр белән бергә нинди бәйләнеш калдырырга тиешбез артист труппалары арасында. Менә бу сәхнәдә күрсәтә торган спектакльләр алар элемтәне дә күрсәтергә тиеш булалар. Бу бина, бу театр йорты. Һәм театр аның йорты. Без мәдәни идиомаларны, орнаментларны чагылдырырга тиеш дип уйлыйбыз. Хәзерге образлар, шушы типология бөтенесе ярашлы булырга тиеш. Без бик күп андый формаларны шактый күп карадык. Ул татар мәдәниятенең шундай тирән нигезендә ята торган булар тиеш. Кешеләрдә менә сезгә килгәч монда кызыксыну уянырга тиеш. Аның аңларга нәрсә ул менә яңа берләшмә, менә шушы нәрсә театр нәрсә тәкъдим итә, аның кыйммәтен аңларга кирәк була. Безгә бөтен стратегияны, алымнарны бөтенсен исәпкә алырга кирәк. Без инде монда сезнең белән хезмәттәшлек итәргә дип килешеп килдек. Театр төркеме белән дә бергә киңәшләштек. Төгәл рәвештә без аны тапшырырга тиешбез. Бу план нәрсәне аңлатасың? Сез монда төп компонентларын күрәсез театрның. Экранда уң якта төп театраль зал, анда остаханәләр, административ блок, грим бүлмәләре, белем бирү бүлеге. Һәр бер шушы өслектә анда безнең бөтен исемнәр куелган, алар бөтенесе бер компактта урнашкан һәм төп фойедан кергәчтән шулай безнең көнчыгыш зал бар, татар рестораны бар, камера залы бар. Аста сулда безнең бокс бар. Әле компонентларның һәр берсе бер-берсеннән бәйсез рәвештә диярлек функция башкара алалар. Шул вакытта алар бөтенесе бер юлы бергә дә эшләргә мөмкиннәр тамашачылар өчен. Әлеге бина фасад гына түгел, бу аның интерьеры да. Интерьер конструкциясы ул билгеле бер шундый тойлар тудырырга тиеш тамашачыларда. Монда шундый нәзик кенә комфорт бирә торган, шундый кешеләрне ягымлы каршылай торган шундый линиялар куелган, ичке функциональ группалар. Бина эчендә алар инде халыкның бергә җыела, очраша, күрешә торган урынына әйләнә. Монда кешеләр очрашып, аларны тормыш театрына әйләнә. Шулай менә павильонны карагыз. Сезгә күрсәтергә телибез. Татар мәдәнияте ул театраль сәнгать кысаларыннан чыгып китә. Безнең әле кулинар сәнгать та бар, милли сәнгате. Монда без 50 кешелек зур булмаган ресторан да була дип билгеләдек. Монда тәҗрибәле ашсу осталары үзләренең ризыкларын тәкъдим итә алачаклар. Монда гаиләләр очраша алалар. Фикер алышалар, күрешә, сөйләшә алалар.
Без орнамент белән корал буларак куллана башладык. Аның геометрик шундай элементларга керттек. Монда орнамент ул эзләнү өчен дә бер момент булды. Һәм эш үлчәмле формага без аны үзгәрттек. Ул шушы ресторанның дизайнында күренә. Параллель рәвештә ул әлеге элементлар менә өстән ташып төшеп тора торган ул үзенә күрә торбалар кебек күренә. Исәне бүрәнкә дип күрә аласыз. Алар менә шундый мотив аларга башка мөмкинлекләрне өйрәнергә мөмкинлек бирә. Менә шундый образлар. Монда кайдадыр безнең аркалар экспериментта кулланылачак. Һәм менә монда көнчыгыш залы. Түгәрәк залга әйләнә, колонналы залга әйләнә. Ул бер яктан күлгә карап тора, икенче яктан ачык пространствога карап тора һәм төрле шунда үзенә күрә пердәләр белән ябылган һәм аны ачып була. Идея буенча без инде монда бөтен мөмкинлекләрне булдырып ясап була торган билгеләдек. Аны без уникаль рәвештә урнаштырдык. Монда тамашачылар өчен һәрбер залда уникаль утыру урыннары бар. Зур залга караган чагында, әлбәттә инде бу беренче чиратта пространство. Монда экстравагант төрле тамашалар карарга мөмкин. Казанны беренчесен килгән чагында без театр белән бәйләнешкә кереп, инде күп нәрсә буларны өйрәндек һәм үзебез уйлаган фикердә хәзер проектны тәкъдим итәбез һәм декорацияларны тиз генә алыштыру мөмкинлекләрен кертергә булдык. Төрле мөмкинлекләр менә монда күрәмез. Бездә монда агач кулланыла. Ул акустик панель сыйфатында сез күрәсез әлеге залда. Шулай ул кунакларга комфорт тудырачак. Әгәр дә без репетиция залын карасак, ул шулай ук аның чагыштырмасын карасак, ул шундый пространство диярлек, алар синергиядә яшиләр. Сез карыйсыз репетицион залны һәм зур залны. Бу актерларга да, администрация хезмәткәрләренә дә инде кунаклар өчен бу залга төрле яктан күрү мөмкинлеген бирәчәк. Кунаклар лоббидан кирсәләр, шәмәхәт үсте уклары буенча, администрация аркы яктан керәләр һәм өченче дәрәҗәгә дә күтәрелә алалар. Моннан бик матур күренеш ачыла урамга. Зур зал ул 2 дәрәҗәле пространство балкон белән. Һәм әлбәттә төп зал өчен безнең тамашачыларга тавыш акустикасы каралды. Ман күп төрле аспектларны карарга кирәк, орнаментларны карарга кирәк, акустикага карарга кирәк. Без буларны акустик яктан ничек аны хәл итәчәгебезне без инде якынча күз алдына китерәбез. Төрле мөмкинлекләрне карыйбыз. Монда урындагы сезнең үзегезнең осталарны җәлеп итәргә без әзер. Агач осталарын, агач буенча осталарын, орнаментлар, бизәкләр ясаган чагында, аларны акустик панельләр җитештергән чагында без аларны шулай эшкә җәлеп итә алабыз. Заманча театр ул демәк техниканы иң яңа техника белән җиһазландырылган дигән сүз. Ул бик сыгылмалы зал, универсаль зал. Ул 200 кеше өчен
Ул трансформацияләнә торган конфигурацияда. Монда дөньяда иң яхшы компанияларның берсе белән эшләдек. Время вашей презентации Ана мы благодарим. Гала группасы белән бергә хезмәттәш иттек. Вакыт тамам. Сезгә зур рәхмәт. Сораулар һәм җаваплар сессиясенә күчәбез. Мөмкин булса, мин Кристос әфәндегә чыгыш ясап бетерүен тәмамлавын сорар идем. Зур рәхмәт. Рәхмәт. Вакыт бирүегез өчен хәт тәмамлыйм. Камера залы. Алар табигый яктылык белән яктыртыла. Без инде турыдан-туры моңа игътибар иттек. Кайдан гына карасаң да, монда бүлмә яктыртылырга тиеш дип исәпкә алдык. Ул лобби мәдәни фикер алышу өчен. Монда сез бронза төсендә, колоннадаларда сез куллана күрәсез. Яктылыкны һәм шуны төсләр белән уйнауны. Инде киселештә карасак, менә биналарны инде сезгә күрсәттем. Монда бөтен логистика, була бөтенесе подвалда да, йөк лифтлары да, булар барсы да инде алдан каралган. Турыдан-туры сәхнәгә чыгарга мөмкин күп кенә декорацияларны, авыр декорацияларны. Булар барысы да бик мөһим. Барлык тамашаларда тиешле дәрәҗәдә үтсен өчен монда барлык техник мәсьәләләр хәл ителгән. Сез монда җитештерү зоналарын, остаханәләрне күрәсез. Ничек сәхнәгә чыга алуларын, ничек администрация ничек хәрәкәт итә алуын, артистлар зонасын күрәсез. Бер яктан тәрәзәләр урама карса, икенче яктан шулай административ зона белән элемтәләр турыдан-туры якында гына. Менә Кабан күленә кара мөмкин. Монда шулай ук зал территориясенә керү мөмкинлеге бар. Структурасы безнең махсус конструкцияларга нигезләнгән. Ул билгеле бер одеяло кебек. Без аны түбәне үзенә күрә мендәр кебек билгеләдек. Менә кыш көне кар була. Шуңа күрә алар орта җыелмасын өчен тиз генә кардан котылу өчен түбәләр дөрес итеп формалашкан. Бу бик тә кызык та, бик матур да күренә. Дизайн ягыннан фасад менә ул киселештә күрәсез. Анда нинди материаллар кулланылган, күрәсез язылган. Сорауларга мен соңра җавап бирәмен. Менә шундай бай түбәне күрәсез. Аның шундай ныклыгын билгели торган җиһазларны сез күрәсез. Без бүген мәйданчыкта булдык. Менә күз алдына китерегез. Аның кыш көне ничек икәнен күрә аласыз. Аның кайберләрендә инде аны рәссам сүрәтләгән җирләр бар, әлбәттә. Ул үзенә күрә бер рәхмәт, спасибо дип әйтте. Сессия вопросов и ответов. Christos, please use an equipment for translation. Channel 2 for you. Коллеги. Christos, сезгә икенче канал инглизчә тәрҗемәне ишетә аласыз. Если у кого-то вопросы или Кемнәрнең сораулары булса, комментарийларда булсайдыгыз. Менә бер сорау, йөк лифты декорацияларны күтәрә торган, ул нинди габаритта? Ул лифтлар, ниндирәк алар? Йөк лифтлары. 4-6 метр, 24 квадрат метр. Ул эре больницалардагы кебек, шундай уникаль размердагы җиһазлар белән, ләкин аны кулланып була. Ул бик күп театрның бик күп эшен җиңеләйтәчәк, әлеге лифтлар. Рәхмәт. Сорау мөмкинме? Менә мин Казахстанда да театрда булдым, Бакуда да.
Катарда да булганым бар, театрларда. Менә әллә кайдан алар күренеп торалар. Әлеге театрда, менә әлеге бинада татар мәдәнияте белән идентификация нидән гыйбарәт? Менә без Катарда түгел, Бакуда түгел, менә Татарстанда икәнебезне без ничек билгели алабыз? Без сезнең Лондонда офисыгызда булган бар. Менә бу идентификация татарның кайда, нәрсәдә? Минем фикеремчә, әлеге идентификация ул орнаментларда. Архитектор монда әлеге процесста урындагы осталарны шо җәлеп итәчәк, бу орнаментларны ясауда. Монда орнамент бинада артыгын тәшкил итми. Бу монда сез дизайнда сез Катарда түгел, Абу-Дабида түгел. Монда үзенчәлекле әлеге сезнең мәдәнияттәге орнаментлар исәпкә алынды һәм менә декоратив мотив ул гади генә пространствога менә карата кулланылган һәм мифологиятан курган чагында аның формаларына игътибар итегез. Формаларында билгеләп үтәсем килә. Сезнең орнаментларны укыган вакытта анда каталогтан гына түгел, сез шу вакытында сезгә каталог биргән идегез, аннан гына түгел, үзебез тикшеренеп тә без нәрсәне аңладык. Татарлар, алар бәхетле халык. Халык табигатьтә яшәгән халык. Тормыш белән ләззәтләнә торган халык. Яз килгәчтән шатлана торган, ләззәтләнә һәм шул вакытта кыш килгәч тә шатлана торган халык. Орнамент төрле төсләргә ия, төрле формаларга ия. Ул халыкның тормыштагы шатлануын белдерә. Мен бу турыда бик күп нәрсә сөйли алам. Мин шул рәвешле безнең маңа ничек игътибар итүебезне күрсәтә. Бу миңа шушы яз хисен тудырды. Тормыш ул чәчәк атау, бай, менә сез шундый төсләр, сары төсләр, зәңгәр, яшел, кызыл төрле төсләрне күрәсез. Арбетенесе бергә җыелганнар да һәм минемчә архитектор буларак, сез инде клиент буларак, менә бу пространствога җайлы гына менә шушы режимда бронза элементлар һәм башкалар белән бергә эшләргә, яшәргә мөмкин булырга тиеш. Әмма ләкин менә бу орнаментлар, алар урындагы орнаментлар, бизәкләре булырга тиеш. Һәм менә бу өлеше, әгәр алга таба барабыз икән, без менә бу юнәлештә сезнең осталар белән бергә хәрәкәт итәчәкбез, бергә эшләячәкбез. Минем соравым татарча булыр, бик кыска гына сорау булыр. Мин язучы кеше, шуңа күрә иң беренче мин язуны күрәм. Видеороликның башында ялгышмасам булай дип язылган. Казань более чем вековой историей. Без более чем вековой ди, бер гасырлык. Белгәнемчә, без 2005 елда Казанның 1000 еллыгын бәйрәм иттек. Сез аны белмисезме яисә мин ялгышамы? Бәлки безнең тәрҗемә вакытына чагында 1000 еллык дип тәрҗемә ителә. Без 1000 еллык дип карадык. Гасыр гына түгел, 1000 еллык. Гафу итегез. Бу хата тәрҗемәдә генә киткәндер. Зинһар гафу итегез. Мин русча тәрҗемәне мен тикшермәдем, әйтә алмыйм. Әмма ләкин мин Казанның 1000 еллык икәнен беләм. Добрый вечер. Спасибо вам большое за презентацию. Сезгә презентация өчен зур рәхмәт. Менә тарту кеше буларак файда сез ресторанны әйттегез, ачык шундай. Бу шулаймы әллә мин ялгышаммы? Өлешчә әйе, бу инде пространствоны билгеләргә ярдәм итә. Менә сез өйгә кергән чагында да сезнең нигездә традиция рәвештә ул йорт учак нигез шу төп өлеше булган. Шуңа күрә менә сез бергә җыеласыз. Формаль рәвештә, формаль булмаган рәвештә дә сез шундай учак янында пространство булдырасыз.
Кешеләр шушы учак янына бергә аралашканнар. По назначению для готовки или это просто элемент Бу декор элементы булармы, или нидер әзерлек өченме? Юк, юк. Юк, тиеш, анда кемдер әзерләргә тиеш булачак, анда учак булыр, анда шеф-повар булырга тиеш, анда татар кухнясы белән ул таныштырырга тиеш, анда табын әзерләнергә тиеш ул урында. Ул көн дәвамында булырга мөмкин, көн дәвамында кешеләр кичке ашка, төшке ашка килә алалар. Хәтта тамаша килмәсәләр дә, монда кешеләр мәсәлән сәхнәдән төшкәч яисә спектакльдән соң алар ресторанга кергән мөмкиннәр. Фарух әфәнде дә сорау бирергә тели сезгә. Тыңлыйбыз сезне. Менә бу киселеше бераз аптырашка, гаҗәпкә калдырды. Ул бик ире кебек тоела. Менә бу элементларның үскелешендә, ул шушы манараларда, анда нинди пространство, анда яисә буш пространствомы ул манараларда? Бу чынлап та контрольдә тотыла торган пространство, бу инде шырма кебек. Анда түбәнең структура ягыннан тәмамланган өлеше, инде техника ягыннан караганда сез эллиптик формаларны күрәсез. Структура ягыннан ошондый аның каркасын хасил итә. Ул җиргә төшә һәм фая формалашсын өчен ул шулай ясалган. Есть ли еще вопросы, коллеги? Если можно, как вы Мөмкин булса тагын бер сорау. вот этого единого сооружения? Менә шушы бер зур корылманың зурлыгына караганда сез Кабан күленең янында шундай 5 хатлы диярдәк шундай корылма тора. Менә сез буларны исәпкә алдыгызмы күл янында? Ни өчен сорау? Без залларны да сезнең шундай бердәм структура белән каплаганыгызны күрдек. Һәм көнчыгыш заллары мәсәлән зур булмаган заллар, алар тагын үскә тартылган кебек килеп чыгалар. Һәм алай уңайлы түгелдер дип уйлыйм. Сез аны коррекция кертәсегез килмиме? Аның масштабларына. Шушы мөхиткә тур китереп, аны кичерәйтә аласызмы? Яхшы. Бу бик кызык сорау, әлбәттә. Әмма ләкин мин шуны әйтәсе килә. Мондай бина өчен программа, менә без аны бик шуны нечкәлекле карадык, бөтен программаны. Ул зур программа. Ул бина анда цоколь катлары юк. 30 меңнән артык квадрат метр. Һәм әлеге массаны бөтенсен бергә оештыру таләп ителгән иде. Шуңа күрә без аларны бергә җыярга тырыштык. Шуңа күрә без аны артык биек итмәде, ул 15 метрдан югары түгел. Без шуңа күрә горизонталь структураны һәм планлаштыруны куллана алдык. Хәрәкәт сыгылмалыгын булдырырга тырыштык һәм файларда һәм башка шунда эштә урыннар булдырырга тырыштык. Һәм буларны барсына тәртипкә китерү өчен шуңа күрә Хади Таташ урамындагы йортлар белән бер биелекне ясарга тырыштык, әмма ләкин шул вакытта аны ачык өлештә калды. Ул бинаны күпердән дә күл ягыннан да башка яктан да күрергә мөмкин итеп ясадык. Вопрос из трансляции. Из чего сделана конструкция, отделка кровли здания? Конструкция нәрсәдән ясалган? Шуны сорау. Ул тимер конструкциялардан ясалган.
изоляция катлама белән капланган һәм кургаш белән катланган. Кургашны һәм цинкны түбә ясаганда еш кына кулланалар. Ул сыгылмалы, кабыргалы түбәләр ясарга мөмкинлек бирә. Сулар агып төшсен өчен, кар агып төшсен өчен, яңгыр яуганда. Эшке ягыннан акустик панельләр, агач яисә бронза төсендә күргәнегезчә. Алар тимер колонналарда урнашканнар. Большое спасибо. Наша сессия вопросов. Һәм шулай эшкә яшелгәннәр. Зур рәхмәт. Уважаемые коллеги, следующая Коллегаларым, киләсе команда проектын тәкъдим итәчәк. проект это консорциум под лидерством компании Метрополис җитәкчелегендәге консорциум Himmelblau клуб, Waldeplex һәм партнерлар һәм Myriad Group бу консорциумның эчендәге башка катнашучылары. Клуб Himmelblau, Waldeplex һәм партнерлар Myriad Group. Метрополис җитәкчелегендәге консорциум. Клуб Himmelbau күрсәтә. Паркның керүе. Шәһәрнең плазасы. Plaza. Tüp zal. Black box. Түгәрәк зал.
Welcome. Hayırlı gün, hayırlı kеш. Bugün kollegalarım bilen sizge Kamal Teatrının яңа binaсын taqdim etəm. Bu teatr binalarının яңа буыны. Ул Татарстанның яңа буыннары һәм татарның мәдәнияте белән бәйле. 68 елда Прикс әфәнде бюросын корган. Ул конструктивизм рухында эшли. Безнең специализациябез исә яңа мәдәни презентацияләр. Бу беренче конструктив бина. Авропадагысы күп төрле чыгып торган атаклы биналар ясадык. Мәдәни биналар, банклар, шулай ук яңа манаралар, югары биналар. Рәсәйдә дә бина төзегәнебез булды. Санкт-Петербургтагы стадион безнең төзегән иң зур бинабыз. Әлбәттә, мәдәнияттә генә илһам алмыйбыз. Шулай ук бик тирән генә татар мәдәниятен өйрәндек. Бу шәһәрдә ул күп җирләрдә чагылышта бар. Архитектурада гына түгел, башка сәнгатьләрдә дә. Тукымада, башка орнаментларда һәр җирдә аны күрә алабыз. Аны илһам буларак алдык та безнең бинаны проектлый башладык. Татар мәдәниятен анализладык һәм шул анализдан яңа сүрәт туды. Камал театрының билгеле бер мирасы бар, ләкин бу мирасны яңа буынга тапшырасыбыз бар. Тапшырасыбыз гына түгел, анализлап яңаша тапшырмакчыбыз, тапшырырга тиешбез. Бу безнең якынлашуыбыз. Бу бина бик заманча, аның фасады бар. Бу фасадта бик тырышып кына без тышкы һәм эчке эшләрне берләштердек. Әлбәттә, хикәятләрегез белән рухландырдык. Бик күңелле итеп кенә балалар китапларын укыдык, тыңладык. Аларны бик сөеп калдык. Айруча Шүрәлене таныйсыз әлбәттә. Бу безне рухландырган төп персонаж. Шулай итеп театрны күрсәтергә, күренерлек итәргә теләдек. Камал театрында булдым, андагы нәрсәләрне күрдем. Бу театрда инде көчле яклары бар. Театр мәдәниятегезнең көчле чагылышы. Сез үзегез өчен киләсе буыннарга тапшырырлык бер корылма ясагансыз. Шундый театрыгыз бар инде. Шулай ук бар булган архитектурага карадык. Бу бинаны беләсез, казанлылар. Шулай ук башка иске заманнарга да карадык. Мәсәлән, йортны алыйк. Аны шундый бер формага әвердек. Безнең бинабыз тышлык һәм эчтәлек арасындагы шикне юк итәчәк. Biz агач структураларыннан илһам алдык. Ул безгә тышлык белән эшлекне бергә китерергә ярдәм итә. Тагын бер күренештә сез бу бинаның бик ачык булганын, тышка ачылганын күрәсез. Табигать белән бергә килүен күрәсез. Иске Камал театры белән бик ныклы бәйләнеш бар. Аны аңлатуга вакыт сарф итмәбез. Иске бина, яңа бина. Нәрсә күрәбез монда? Бу бина төзелгән вакытта ул яңа бина булган. Кайберләре шикләнгән, курккан, ләкин вакыт үткәч кешеләр дә үзгәрә бит. Кешеләр бу бинаны кабул итте. Татарлар күз алдыма китерә алам диаспораны. Алар бу театрны мәккәләре буларак күрәләр. Һәм пьеса алдыннан, пьеса артын соңыннан булган вакытны алар бер-берсе белән сөйләшер өчен, аралашыр өчен кулланалар. Мәдәни алмаш бик ныклы. Яңа урын ясыйбыз инде. Мәдәният һәм аралашу урыны. Театр тамашасыннан очрашырга яхшырак нинди сәбәп булсын икән? Әлбәттә, барысы да тарихка бәйле.
bu яңа бинаға артыннан көрініш. Біз аны күргенігізше біраз яқтырттық. Біздің концепциябыз гади. Бу туры сызықлы конфигурацияны ясадық. Аның ішінде бірнеше функционал орын бар. Фойеде бик оңайлы орыннар бар. Аларға табиғат белән аралашырга фурсат берилгән. Театр орыннары бар. Алар функционал орыннар белән элемтәдә шулай итеп биналарны бурынга таратып, аларны бик компакт ясадык. Һәм табигатькә, паркларга һәм анда йөрүче ял итүче кешеләргә шактый урын калдырдык. Безнең төп максатыбыз монда шәһәр өчен театр куру. Ул 3 үлчәмле безнең black box бар, төп тамашачылар залы бар һәм зур фойебыз бар. Ул бик функциональ. Түгәрәк зал бар, камера залы бар һәм дә җәмәгать урыннары бар. Түбәдә җәмәгать урыннары. Күргәзмә урыннары бар. Алар аз катта җирасты цоколь катында, аннан амфитеатрга да чыгып була. Амфитеатр шәһәр өчен нәрсә ул? Пьеса карарга барган урыныгыз түгелме? Анда килеп бер-берегез белән аралашу була. Аралашу мөмкин. Монда театрның ландшафтка ничек итеп утырганын күрәсез. Фасадлары бик ачык. Яр буе променады белән алар бик яхшы үзара йогынтыда. Монда бер нәрсә дә өстәмәдек, көймә станциясын гына өстәдек. Шулай итеп, иске театр бинасына күренеш ачтык. Анда маяк бар, манзара платформасы, анда күргәзмәләр оештырып була. Кичә бергә сорау бирде. Үз туеңны кайда үткәрер идең? Монда үткәрер идем. Нинди сорау бу? Әйткәнемчә, төп керү шәһәрнең үзәгенә юнәлтелгән. Әлбәттә, бинаның артыннан да, Хади Такташ урамыннан, Назарбаев аспирантурасыннан да керү бар. Шулай ук шәһәр плазасын, мәйданын ясадык монда. Монда кешеләр күрешеп, очрашып, шахмат уйный ала, балалар белән йөри ала. Уен аланы бар анда, амфитеатр бар анда. Ул шулай ук табигать белән үзара йогынтыда тора. Икенче керү парк ягыннан тора. Яр буеннан гизеп йөреп, театрга парк ягыннан керә аласыз. Төп керү һәм парктан керү җир астында элемтәдә торалар, бәйләнгән. Җир астында тагы шулай ук нинди хезмәтләр тора. Бакчада тәртип тотучы хезмәтләр һәм башкалар. Без 3 үлчәмле урын ясарга тырыштык, җәмәгатькә ачык булган урынны. Монда төрле җитештерү, хуҗалык хезмәтләре, остаханәләр, сәхнә арты бүлмәләре, монда йөк лифты, монда күрәсез, күргәнегезчә амбарлар, склад урыннары. Моннан декорация һәм реквизитлар black boxка китерә алалар. Тагы бер саклау урыны монда тора ала. Бинабыз бик компакт, бик функциональ. Шулай итеп, әлбәттә безнең төп максатыбыз кешеләргә, тамашачыларга күбрәк урын бирергә иде. Чөнки бу мәдәният үзгәргән, үскән урын. Монда гардероб беренче катта, монда амфитеатр, аннан яктылык бинаның аз катларына керә. Монда бер киселеш бар. Монда ләлә шиклендәге манара, платформа, анда ресторанда бар. Аны яктыртып та була. Әгәр дә бер тамаша үтсә, аны яктырта аласыз. Әгәр дә ул яктыртылган, димәк, театр эчендә тамаша бара. Шундый бәйләнеш була ала. Монда парк, беренче катта black box, беренче катта түгәрәк зал һәм камера залы. Тагын бер киселеш бар монда, кисем театрның йөрәген күрсәтәбез. Актерлар урыннан эчке бакча әйләнәсендә. Гардероблар бар монда.
Алар bir-birine sahnelerge bik yakın ornaştırılgan. Bunun unikal bulуын теләдек. Чөнки һәр вакыт әйтәбез ки театр ул машина. Машинаны алга итүче кемнәр? Кешеләр. Монда иң мөһим кемнәр? Актерлар, труппа. Шулай итеп булган театрдан йөргән вакытында мин моны күрмәдем. Театрның эчендә кичкенә генә бер ихата, кичкенә бер бакча җитмәвен күрдем. Шулай итеп бу идея туган да шуны шундый актерларга гына бүленгән урынны ясарга теләгән идек. Алар иң мөһим кешеләр монда. Тагы бер слайд. Монда бер түгәрәк түбәле фойе бар. Кайберләрегез өчен кай вакыт аны ачып була. Түшәме ачыла ала, тышка да күренеш ачыла ала. Менә монда бер күпер бар, аны куллана алабыз. Ул фойены 3 үлчәмле итә. Бу күпергә басып аннан йөреп була. Үз катта нинди зоналар бар? Актерлар зонасы, хезмәткәрләр зонасы. Моның турында күп сөйләмик. Монда җәмәгать зоналары, рестораннар. Бу фасадка күренеш Һади Такташ урамыннан. Монда нәрсә күрәбез? Монда керү, төрле остаханәләргә үтеп була, актерлар керүе, җәмәгать мәйданчыгыннан кіріп була. Бик җанлы итәргә теләгән идек. Бу бинаның арты шул ук вакытта ул бинаның алды. Бу бинаны ничек итеп төзегә алай булгач? Җавабы бик гади. Менә шундый структура кулланабыз, анда бетон компоненты да бар. Фойеда башка материаллар кулланган. Аны агачтан ничек ясарбыз ойладык та нәтиҗәгә килдек. Сезнең борынгы мирасыгыз бар, йортлар һәм заманча бина, су спортлары үзәге, анда агач кулланыла. Шулай итеп, эчке урыннарның бер-берсенә кавышканлыкны теләдек. Шулай итеп, ясаган структурабызда анда төрле йөзләр бар. Бу бер катламлы фасад. Монда күчәбез, монда әрҗә сыман урын бар. Бу икенче кат инде. Климатик буферда ясыйбыз. Энергоэффективлык турында уйлыйбыз. Икенче яктан, шулай итеп, күләгә дә барлыкка килә, читтән килгән тавышны да тышта калдырабыз. Менә бу ерактан күренеше. Әйткәнемчә инде, монда без чыгып торган компонентларны монда китерәбез, һәм менә шул фонарь безгә нәрсә аңлата? Бу бер фонарь, бер лампа. Театр эшли булган дигәнне аңлата. Менә монда платформа бар, яр буе променадыннан якынлашабыз, йөрибез, шәһәр үзәгеннән килсәгез, төп мәйданнан үтәсез дә залларга керәсез. Менә монда күрсәтәбез. Белем бирү группалары урыны, структуралары бик җиңел, балаларга кызык булыр. Монда түгәрәк зал, аның күлгә таба ачылу мөмкинлеге бар. Бу зона башкача кулланыла ала. Күргәзмәләр өчен, көрер өчен, чыгар өчен кулланыла ала. Бу амфитеатр. Астагы катларга үтеш бирә ала. Актерлар аннан чыга ала. Бу шәһәр мәйданы, йөкләү зонасы, Һади Такташ урамыннан төп керү. Шундый бик җылы, рәхәт, җәлп иткән урын корырга телибез. Ләлә шикелле манара, без аны шулай атыйбыз. Әлбәттә, башка компонентлар да бар. Идари блок. Менә монда лобби, билетлар кассасы. Алар дивар артында. Бу аның, менә бу black box залыбыз, аның ачык халаты, фойеге ачыла ала да бу урынның күп функциональлыгын, күп функциялы булуын күрәсез.
Аудиторияләрнең эчендә дә күп нәрсә үтә ала. 2 балкон бар, бер балконнан күпергә чыга аласыз, күпер буйлап бинаның бөтен эшләренә үтә аласыз. Бу 2нче кат залларга якынлашу, 3 күләмле структуралар күрәсез. Менә бу актер группасының йөрәге, аларның гел торган урыны. Монда кием алмаштыру урыны. Әфәнделәр, креатив, иҗади директорлар, сез бу урынның төсләрен, бүлмәләрнең нинди кайда икәнен сайлый аласыз. Актерлар янында утыра эшли аласыз. Менә бу түгәрәк зал, кичә аның турында бер мәзәк җибәрдем. Төп зал. Монда нинди илһамлар бар. Монда ачылмалы түбә бар. Төп залда 60 тамашачы урыны, төп сәхнә. Шуның белән презентациям бетә. Әһәмиятегез өчен бик зур рәхмәт. Онлайн кемнәребезгә хәтерләтәбез, кулны күтәреп сорау бирә аласыз. Коллегалар, сорауларыгыз бармы? Булса, кулыгызны күтәрегез. Минем бер әйтер сүзем бар, сорау түгел, рәхмәт сүзем бар. Эшегез бик мөкәммәл, зур эш. Әгәр дә мин уй бирүгә йогынты бирсәм, алдан гафу үтенәм, ләкин зур эш башкарылганын күрәм. Сезгә катнашкан өчен бик зур рәхмәт. Бик тирән итеп шәһәрнең тарихын казыдыгыз, өйрәндегез, театр тарихын өйрәндегез. Аның өчен сезгә зур рәхмәт. Күп рәхмәт. Мин дә бу протестант бик хушландым. Сораулар бик күп. Профессиональ сорауларны бирәбез. Менә трансляциядән бер сорау. Уртада бер зур шахтаны күрәм. Шулай итеп, трансляциядән берсе сорый. Аның максаты нинди, кулланышы нинди? Командаларга сорау бирү мөмкинлеге булса, дәвам итсеннәр. Бу тамашачылар өчен урын. Тагы бер җәлб итүче нәрсә. Һәр кешенең үз фикере була ала. Бу күренешләр, манзаралар ноктасы. Аннан шәһәрне үзегезчә күрә алырсыз. Минем бер соравым бар. Ничек итеп сез бу бинаның тиресен, кабын, йөзлеген күрәсез? Көндез ничек күренер, төнлә, кышын, җәен? Рефлексия ничек итеп булыр? Пыялалы эшләрдә. Минемчә, бик матур булып күренер. Кояш бинага төшсә, менә бу бинаның бу өлеше төньякка карый, кояш ничек тә булса, бинага төшәчәк. Кояш нурлары чагылганда, бина бик матур булып күренер. Сорауыгызны дөрес аңлаган булсам, менә бинаның шул өслеге керамикадан ясалган. Аның изоляцияләнгән пыяла элементлары да бар. Башкача аңлатсам, җәмәгать урыннары менә шул тире дип әйткән нәрсә белән, йөзлек белән капланган. Блэкбоксларда ул бар. Менә шул тире бу бинаның компоненты, икенче тиресе дип әйтә алабыз. Аны шулай ук климат буфер буларак куллана алабыз. Ул гөрелтедән артык кояш нурларыннан да кешеләрне саклый. Әлеге хисем шундый. Эчтә бик җылы агач бар. Тышлыгы исә бик салкын, бик суык хисне тудыра. Ул металлмы, пыяламы, керамикамы, нәрсәдән ясалган? Мөмкин булса,
Мин бу форсатны, бу сорауны алым да шуны аңлатыйм. Татар архитектурасын өйрәнеп, яңа нәрсә өйрәндем. Тыштан архитектурагыз ябык, эчтә бөтен асыл ташлар, бөтен хәзинәләр эчтә алар. Инде нишлик? Киләсе буыннарга таба бер адым ясыйк. Бу бер җәмәгать бинасы. Бу корыш түгел, бу керамика. Сез кулланган керамика о традицион материал, гадәти материал. Аларны мәчетләрдә дә, Камал театрында да күрдем бу керамиканы. Менә шул зәңгәр төсле түбәдәге керамика ул бик гадәти. Без бу проектта гадәти материал кулланабыз, ләкин яңачарак кулланабыз. Артистлар блогы. Мин артистлар ихатасы булган бер театрда күрмәдем. Менә шул агачлар ял итү урыны, менә ул бик кызыклы, шуны сызыклыйсым килә иде. Күп Хеймен Блау сезгә хезмәт итәргә бик шат. Башкалар сүз бирә, без җиткерәбез урынына. Башка сораулар бармы, коллегалар? Онлайн жюриләренең сораулары бар бәлки. Хөрмәтле жюри, башка сорауларыгыз бармы? Минем бер соравым бар. Флаг сыман, байрак сыман форма бар ич анда? Ләлә чәчәге янында. Аны нигә сайладыгыз? Нигә шундый булып сайладыгыз? Ул эштә кулланыла, шуның өчен генә сайламагансыздыр. Нигә аны шулай итеп тышкы архитектура белән бәйләдегез? Ул монда килешмәгән булып күренә бераз гына. Аны нигә шулай итеп ясадыгыз? Барысы да хыялдан башлана. Гафу итегез, һәр вакыт сезгә сылтамалар калырга кирәк. Бар нәрсә караламадан башлана. Һәр сурәт караламадан башлана. Без алай яисә болай мәдәниятне казыйбыз, өйрәнәбез. Биналарның шундый башка түгел нигә булганнарын аңлата алмыйбыз. Без атмосфера корып бер теләккә таянабыз. Күп нәрсәне җентекләп анализлап тырыштык та, нәрсә ясый теләгәннәребезне аңладык. Без тылсымлы лампалар ясарга телибез. Төрле нокталарда төрле тылсымлы лампалар булырга тиеш. Шулай итеп фараз иттек. Әгәр дә төп залда тамаша бар, ләлә манарасы яктыртыла. Sky барда күргәзмәдә берәр нәрсә булса, ул яктыртылсын. Әгәр дә тамашалар, презентациялар анда Black Box'та, шулай итеп біз ансамбль құрабыз. Шулай итеп ул реклама буларак хәрәкәт итә. Бу башлар, бу фонарьлар үзләрендә булган функцияләрнең вәкилләре. Шундый функциональ күрсәтүе, чагылдырмасы бер төрле лендмарк булып тора. Мөмкинме бу? Коллегалар бирде булган ем, бу бина белән Казанны бәхетле итү күпмегә төшәчәк. Һәм түбәдәге башнядан корны ничек кирисә? Let me first. How much can it cost? Күпме акчага төшәчәк икән ул? Сезнең мәдәниятегезне киләчәккә күчерү. Күпме акча кирәк булыр? Никадәр акча яттыру кирәк булыр, инвест итү кирәк булыр. Сезнең кем икәннәрегезне күрсәтергә күпме акча кирәк булыр? Ул шундый ике яклы сорау. Кирәк булса акча табылыр. Кайбер кешеләрнең акчалары җитми, клиентларның акчалары җитми. Без бик сыгылмалы, бюджеты түбәнрәк булган чишелешләрдә
шишелешләрне дә тәкъдим итә алабыз. Менә әле генә кар яуган, әлеге Камал театрының түбәсендә кар күп, ләкин аны беркем дә борчымый. Бу проект кысаларында кар, җил йөкләнмәләрен мотлакый санарбыз. Борчылмагыз. Презентация ортасында сез сүрәтегезне бик нигезле итеп аңлаттыгыз, якладыгыз. Актерлар, фигураларның хәрәкәте дигәнсез. Нигәдер моның турында бер дә сөйләмисез. Инде зинһар өчен жюри әгъзаларының игътибарын моңа да тартыгыз, моны да аңлатыгыз. Шуның турында дисезме? Biz bir халыкара оешма, халыкара офис. Мин татар мәдәниятен дә башкаларын да өйрәнергә тиешмен. Бер җәмәгать бинаны киләчәк өчен проектлаганда нишлим? Бер парылдавыклы бина ясыйммы? Әйе, ул Татарстанда да тиңе булмаган, Рәсәйдә, дөньяда да тиңе булмаган бина булырга тиеш. Менә бу бер кичкенә генә сурәт караламасы, кул белән ясалган, ике үлчәмле. Ләкин ул нәрсәне уртага китерә. Ул атмосфераны коручы нәрсә. Машина аны борсаң, башка нәрсә килеп чыга. Бу кышылар сайрый башлый, әйләнә башлый. Монда нәрсә күрәбез? Монда Black Box-та күрәбез, төп залда, универсаль залда күрәбез. Кешеләр, актерлар хәрәкәт итә. Бу машина борылганда, әйләнгәндә, бу машинаның эшләгәнен телибез. Biz teatrni машина булып күрәбез. Театр ул җитештерү линиясе, күп кеше эшли анда. Шунда бер илһам табып, моңа таянып, башканы иҗат иттек. Из этого можно понять, что если у вас Моннан озарит вдохновение, то вы можете эту нинди нәтиҗәләр ясый алабыз. Башка илһамларыгыз килсә, менә шул пәрәвезне башка шикелләргә, башка формаларга әверә алырсызмы? Ул кузгалырлык булсынмы? Юк, күз алдыгызга китерергез менә бер проект бар, менә бер форма бар, ләкин сезгә яңа бер илһам килде. Бу фигура органик түгел дигән фикергә күчәрсез. Проект эшләрегездә киләсе адымнарда менә пәрәвезгә җиткәнче моны үзгәртә алырсызмы кирәк булса? Сыравыгызны бөтенләй аңладым дип бөтенләй эмин түгелмен. Бу пәрәвез нәрсә? Ахыргы проектмы? Үзгәрешләргә никадәр ачыксыз? Проектларны җиңүче бер проектта үзгәрешсез төзелми. Җиңгәч беренче эшләячәк нәрсәбез театраллар белән бергә утыру һәм техник моментларны тәмамлау. Әлбәттә, техник брифыгызга якын булырга тиешбез, ләкин идеяләрбез, теләкләрбез бик күп. Менә шул теләкләр һәм идеяләр алар проект дәвамында сакланачак. Siz караламага карыйсыз, модельне күрәсез. Менә бу безнең беренче моделебез. Аны кисеп чыгардык, аның белән эшне дәвам иттек тә, менә моңа килеп җиттек. Теләгән нәрсәне азмы күпме булдырдык. Юлыбыз шундый, узын, гади түгел. Әлбәттә, билгеле бер моментта финанслар мәсьәләсе калкып чыгачак, башка таләпләр, кануннар таләпләре чыгачак. Без үзгәрергә әзербез. Бер проблема да юк монда. Укыячакбыз, өйрәнәчәкбез. Янәшәдәге биналарга нинди йогынты булачак, карарбыз. Кар, җил йөкләмәләре нинди булыр. Һәм бу идеяны, концепцияны қолда тотып, башка факторларга да күбрәк игътибар белән карарбыз. Мөкәммәл мөхәндис. Архитекторлар үзләре генә бер ни дә эшли алмыйлар. Безгә җитди йогынты кирәк. Команда буларак эшләргә тиешбез. Команда буларак, тагын буларак теләгән нәрсә эшли алабыз. Ире нәрсәләр, ире хыяллар белән хыяллана алабыз.
Рахмат, Бен. Көтіп тұру бүлмәсіне көше аласыз. Рахмат. 1,5 минут қалған. Тіләсәгіз, башқа нәрсә дә әйтә аласыз, вакытыгыз бар. Тіләсәгіз, қолданығыз. Тағы өстісі бірнеше сөзім бар. Мин бик шатмын. Шундай программа бар. Шын проектны табуға, аның бәйсін табуға, хисаплауға мөмкинлек ачыла. Гадәттә ничек үткәрелә ул? Мәсәлән, 2,5 миллиард аерылды, бүленде. Фәлән мәйданлы театр ясарга телибез. Нәтиҗәдә ничек итеп бетә? Акча җитми, урын җитми, проект эше башлана, ләкин нәрсә проектлыйбыз, шуның турында тамам җавап юк. Ә менә шул кадәр тулы киң техник бирем, аны Рәсәйдә бер дә күрмәдем. 2,5 квадрат метрдан 12,000 квадрат метрлы театр проектлары бар. Ләкин монда театр өрерәк. Һәм бик шатмын ки шундый конкурс оештырылды. Аның концептуаль дизайнын һәм бәясен өйрәнүгә юнәлтелгән конкурс. Рахмәт. Следующий консорциум, который представит нам свой... Это консорциум... Безнең киләсе консорциум ул инде Татарстан архитектура союзы җитәкчелегендә, лидерлыгында консорциум. Әлеге консорциумның әгъзалары экранда бирелгән. Алар Borges Piper һәм Theatre Projects. Камал театрының архитектура проекты концепциясы. Безне табигатькә мәхәббәт рухландырды.
Хәйрле кич, хәйрле көн. Чакыру өчен сезгә зур рәхмәт һәм мөмкинлек биргән өчен зур рәхмәт. Без сезгә безнең проектны тәкъдим итәбез. Яңа Камал театры бинасы нәрсә ул? Нидән гыйбарәт? Бу проект, бу бина ни рәвешле мәдәни, социаль контекстта туры килергә тиеш. Без бик истәлекле моментта яшибез. Хәзерге вакытта Казанда театр үзенең яңарышын кичерә. Төрки телле культ мәдәниятләргә игътибар бик күп. Табигатькә игътибар бар. Һәм инде барлык районны тулысынча үзгәртергә мөмкинлек бар. Ул үз вакытында маргиналь булган мөхитне һәр яңартырга ничек үзгәртергә мөмкинлек бар. Без башлангыч тезистан башлыйбыз. Нидән барса башланды да. Театрлар гадәттә бакчаларда урнашкан, мәсәлән, бакча Эрмитаж бакчасы, Урта Кабандагы парк театрлар. Менә без нәкъ менә шу традицияны дәвам итәбез. Һәм Казанда гади шундый хаҗ урыны гына түгел, ә менә шәһәр бакчасына ландшафтка кертелгән шундый бинаны проектлыйбыз. Һәм без театр бакча концепциясын тәкъдим итәбез. Ул театр һәм бакча түгел, бакча һәм театр түгел, театр да бакча түгел. Нәкъ менә бакча театр тамашасы буларак. Монда махсус төгәл шикләре юк. Монда бакчаның көнчыгыш дөньясында бакча символына да игътибар бар. Әгәр дә без Коръәндә карасак, анда бакча ул үзенә күрә җәннәт урыны. Монда һәйкәл, безнең бик күп кенә архитектура һәйкәлләре бар бөтен дөньяда. Безнең проектта безнең тамашалар күрсәтү өчен ачык мәйданнар бар. Мәсәлән, променад буенча. Бакча ул ирексездән ирексез шундый тамашачыларны бирә. Кабан күле янында йөргән кешеләрне. Эленмә бакчаларны оештырырга мөмкин. Күлгә караган шәһәр балконын ясарга мөмкин. Бу үзенә күрә кешеләрне тартып тора торган яңа урын. Су монда көнчыгыш бакчасының җәннәтнең тагын бер шундый өлеше символик рәвештә. Ул театр декорациясы буларак кулланырга мөмкин, агып торган агым су. Ул театр спектакльләренең бер өлеше булырга мөмкин. Театр алдында шундый мәйданчык, алар бөтенесе бергә театраль бакча мелодиясын бирә. Суга карап торган фасад ул дулкын сыман. Ул шулай ук анда су агынтысы кебек һәм сәхнә пәрдәсе бөгелгән кебек, дулкынланган кебек. Монда бронза төсендәге. Шулай ук әле безнең миф бар, Кабан күлендәге андагы хәзинә турындагы мифны да үз эченә ала. Монда нәрсәне әйтеп итәсе килә? Суның шулай проектта никадәр өлеш кертүен дә картасы күрсәтәсе килә. Монда шулай ук яр буенда суны чистарту мөмкинлеген дә булдыруны тәкъдим итәбез. Бу юнәлештә әле эшне алып барырга кирәк. Яктылык. Яктылык безнең спектакльдә өченче шундый образ театрда. Тамашачылар өлеше, алар көнбатышка караган. Монда кичке шәфәк нурлары күренә халык җыелган чагында. Эшчеләрнең эш урыны ул күбрәк көнчыгышта. Монда эш барган вакытта, кешеләр әзерләнгән вакытта, грим бүлмәләрендә, цехларда, алар бөтенесе дә инде яктылыкны үз эченә ала, урам тормышын шулай ук күрергә мөмкинлек бирә. Яктылык һәм күк. Монда шулай ук күлгә караган фасадларның бер өлеше шуңа бәйле. Манараның фасады ул өлешчә ул кире кайтара торган сыйфатка ия. Әгәр дә сез кичке якта анда карасагыз күк йөзен, монда көндез шулай ук табигатьне чагылышын күрә аласыз.
Шулай без алгы фронтта агачларны, суларны бөтенесен саклап калырга җыенабыз. Моны инде табигатькә якын булган образны саклап калырга тырышабыз. Ул татар мәдәниятенә бик хас. Әмма ләкин күләс артында нәрсә бар соң шушы образ эчендә? Соңгы 100 ел эчендә, 100 ел дәверендә татар театры турында образлар ким дигәндә 3 тапкыр үзгәргән. Менә беренче шул сәердән башлап, икенче Сталин ампердан алып, менә өченче хәзер модерн типындагы яңа зал, яңа бинага корганда, без һәрберсеннән дә анда халыкның җыела торган шундай матур йорт кебек. Хәзерге Камал театры ул хәзер вакытта халыкны тартып тора торган урын. Һәм безнең эзләүләр безне шушы бинага алып килде. Исламда шундай җан ияләре образлары сурәтләнмәй. Һәм символик рәвештә без аларны күрсәтергә тиеш. Күрсәтергә мөмкин булмаган әйберләрне ничек шушы архитектурада күрсәтергә мөмкин дигән без төрле уйларга калдык. Һәм без шундай образ тәкъдим итәбез, ул серлегенә шундай балкып тора торган, шундай табигать арасындагы бинаны тәкъдим итәбез. Шул вакытта театрга юл эзләгән кешеләргә образ бирәбез. Без монда картада күренә торган яфрак рәвешендәге образ бирелә. Театр әйтерсең монда үсеп чыга. Сыгылмалы шундай образлар һәм шуна ныклы булуы, шундай төп характеры ул татарларга хас. Ул эштән ныклы һәм шундай ягымлы, җылы. Театрның эчке ягына керик. Фәрит Рафхатович кичә әйткән иде. Безнең алга шуны максат куйган иде, иң беренче чиратта. Театр ул ачык булырга да, ябык булырга да тиеш дип әйткән иде. Театрның баш режиссеры. Һәм бу сорауга без җавап бирдек дип уйлыйм. Монда технологик платформа структурасы бар. Ул ачык өлешне тамашачылар өчен ачык өлешне һәм хезмәткәрләр өчен шундый ябык өлешне бөтенесен бикли. Ул татар өендә дә шулай ук безнең кунаклар өчен ачык һәм хуҗалар өчен ябык өлеше һәриде татар өендә. Ял итә торган, йөри торган менә шундай ачык урын бакча белән бергә тоташкан кебек, анда карашлар, яктылык күчәк, анда керә файга. Инде эчке өлешендә театраль тормыш ага. Без үзебезнең коллегалар белән шактый озак эшләдек. Театр процессларны алар инде шактый күп эшләгәннәр бар, аларның тәҗрибәләре күп. Театр пространстволар башкарган чагында бу бик ныклы конструкция, без төзи торган конструкция. Планның табигый шундай иҗтимагый җәмәгатьчелек өчен ачык урыннары шактый күп әлеге планда. Аның уртада стержень бар, төгәл, ул театралар өчен ярдәмче шундай аның линиясы бар. Аның эчке ишек алды бар, атриум. Складларга, цехларга, декорацияларын күчерүгә бөтен системада логистика корылган. Алар бер дәрәҗәдә урнашкан. Алар бер-берсе белән тоташкан, коворкинглар, алар 3 дәрәҗәдә бар. Моны планировка пространство коммуникациясын булдыра һәм аны үтә күрмәле ясый театр хезмәткәрләре өчен. Барлык кулланучы төркемнәр өчен бердәм коммуникациялар бар. Беренче катта материалларны, декорацияларны йөртү ул бик уңайлы. Һәр пространствода менә ул кызыл күрсәтелгән, ул залда ул акустик яктан изоляцияләнгән. Аның үз производство җитештерү өлешләре бар, грим бүлмәләре, техник бүлмәләре, һәрбер залның үзенең бәйсез рәвештә коммуникациялары бар. Баскычлар, алар һәрбер дәрәҗәдә, һәрбер этажларны берләштерә, тоташтыра. Алар техник агымнар белән театр хезмәткәрләрен бергә капма-каршы очраштырмый. Буларның бер-берсеннән бәйсез рәвештә
айрым функция башкарулары ул бик отышлы. Заллар шул вакытта халык өчен ачык. Алар публиканы эшкә чакыра һәм анда эштәге шундый байлыкны күрсәтергә омтыла. Без югары технологияле бина гына түгел, инде аны монда театрда шитырган кешеләр өчен йорт буларак та хезмәт итә ала торган бина итеп ясарга тырыштык. Монда техник коридор гына түгел, монда барлык театр эшчәнлеге өчен шундай кайнап тору яшәү мөмкинлеген бирә. Монда ял итү урыннары бар, аралашу урыннары бар. Монда коллегалар белән хезмәттәшләр белән сөйләшергә бар, лаунж зона бар, театраль кафе бар. Әлеге урын формаль булмаган аралашу өчен мөмкинлекләр бирә. Бина үзенең биеклеген артырга омтылмый. Ул киресенчә минималь күләмне үз эченә ала шушы контекстка нигездә рәвештә. Ашык тамашачылар өчен ашык өлешенең структурасы өч дәрәҗәдә бүленгән. Ул беренче фойе, ул залларга керү мөмкинлеген бирә. Кафетерияларга, барларга керү мөмкинлеген бирә бу катта. Шулай театраль мәйданчык буларак та бу урынны кабул итәргә мөмкин, кулланырга мөмкин. Бинада техник яктан катлаулы спектакльләрендә үткәрергә мөмкин. Ул трансформацияләнә торган пространстводан гыйбарәт. Һәм шушы юнәлештә һәрбер дүрт зал техник яктан яхшы җиһазландырылган. Әйдәгез аларга игътибар белән карыйк. Зур зал, ул бик җылы шундай бина нәрсә зал. Зур залның шундай сыгылмалы, шундый якты булуы, анда бик күп төрле моңарчы мөмкин булмаган тамашаларны үткәрергә мөмкинлек бирә. Универсаль зал, black box, алар тагын да сыгылмалырак, төрле дәрәҗәдә тамашалар, төрле конфигурациядә төрле спектакльләр үткәрергә мөмкинлек бирә. Әлеге black box аның хатлары, этажлары бик сыгылмалы, аны трансформацияларга мөмкин, үзгәртергә мөмкин. Менә без карадык көнчыгыш зала күчәк, ул инде төрки мәдәни пространствога ориенташкан. Монда табигый яктылык бар, киң ачыла торган ишекләр бар. Аларны фойе һәм залны бергә күпмедер дәрәҗәдә тоташтырырга мөмкинлек бирә. Моннан тыш камералы зал бар. Ул 2 дәрәҗәдә урнашкан, 2 этажда, 2 катта. Ул төп залның фойесі янында урнашкан. Ишекләрне ачарга, киңәйтергә мөмкин. Аны ябык пространствога яисә ачык пространствога әйләндерергә мөмкин. Җылы вакытта анда урамда үткәрергә мөмкин тамашаларны. Бинаның шушы ландшафтка урнаштыру бик отышлы. Сез моның аны тулысынча менә шушы сыгылмалы формасына күрә, сез аны тулысынча беркайчан күрә алмыйсыз. Иң зур шундый шушы якындагы 50 елга иң зур, иң әһәмияткә ия бина дип без аны планлаштырабыз. Барлык креатив мәйданчыклар белән бергә шушы табигатьне саклый торган тирәлекне яңа мәдәни өлкәгә әйләндерәчәк. Мәдәни мәйданчыкка әйләндерәчәк. Театраль процесслар буенча белгечләр белән берлектә без төрле дискуссиялар оештырдык һәм инде читтән торып шундый креатив җитештерү өлешләрен тәкъдим итәргә уйлыйбыз. Техник остаханәләрне шулай ук менә элекке бистәләр урында аларны оештырырга була. Һәм менә бу тарихи өлешнең, тарихи урынның без инде гармониялы рәвештә үсәргә мөмкинлек бирәчәкбез. Шулай монда калган театрлар белән берлектә аларны күпмедер бердәм эшләргә мөмкинлек бирергә бар. Монда инде бу склад мәйданчыкларын бергә куллану мөмкинлеген бирәчәк, мисалга. Шулай ук инде бюджетка
шығымнарны киметіп, сіз киремнәр ала аласыз. Шулай ук Кабан янында культура кодын күтәргә мөмкин. Монда тарихтан иске бистәдә элек киемнәр тегү, аяк киемнәре тегү булган элек. Нәтиҗәдә без бик зур шатлыгыбыз менә сезнең әлеге проект сезгә ошавына без бик шатбыз. Без аны шундай ачык күңелле татар театры өчен йорт дип кабул итәбез. Табигый концептны исәпкә алып, аның шәһәрдә ролен исәпкә алып, аның татар театрының йөрәге итеп ясарга планлаштырабыз. Театр үзенә күрә шуны табыну урыны кебек, мәдәни табыну урынын булдырырга тырышабыз. Һәм татар мәдәниятенең яңа үсеш этабы кебек планлаштырабыз. Монда театр образына бик күп кенә код яшерелгән. Алар күрмәскә дә мөмкин турыдан-туры. Әмма ләкин шушы эченә кереп йөрәге аша ул күренергә чагылдыра мөмкин. Нәкъ менә шушы архитектура аша ул алга таба бөтен халыкка да якын бина булып китәр дип ышанып калабыз. Рәхмәт. У вас остается еще минута 30. Вы можете сказать какие-то важные слова в рамках презентации или использовать для вопросов и ответов. Да, я, наверное... Өстәп әйтәм, безнең бераз вакыт бар. Без Казан архитекторлары менә шул консорциумда бик көчле чит ил партнерлары белән бергә эшләдек. Һәм нәрсәдән без канәгать калдык, шуны өстәп әйтәсе килә. Үзебезнең эш нәтиҗәләрендә. Беренчедән без бик борчылдык. Зур мәйданчыклар булгачтан монда шушы парк идеясын җимерер, юкка чыгарыр дип борчылдык. Анда парк кебек тә ясарга мөмкин булыр иде. Әмма дә ләкин без шушы проектта инде шушы территорияда парк өлешен саклап кала алдык. Һәм там без нәрсә өчен шат, нәрсәне без хәл итә алдык. Без менә бер караганда бакча кебек ясарга тырышсак та, шул вакытта без бик матур театр образын булдырабыз. Һәм бу шулай бик мөһим. Чөнки яңа образ ул укыла торган, аңлашыла торган образ булырга тиеш театр өчен. Һәм безнең шулай килеп чыкты дип ышанып калам. Давайте перейдем к сессии вопросов. Әйдәгез сораулар, җаваплар сессиясенә күчик. Жюри әгъзалары, кайсыгызның сораулары бар? Әйдәгез, мин сорау бирәм. Менә мин сорауны инде бер биргәннәр, шуны кабатлыйм тагын бер тапкыр. Проект яхшы, ныклы, ул шушы деликат, шундый контекст, йомшак кына кирип утыра әлеге ландшафтка. Монда төзелешкә, ул төзелеш өлкәләренә ул матурлана кирип утыра. Әмма ләкин без аның шушы бинаның образына карагач, бина образына аның менә театр икәнен без ничек белә алабыз? Арсайтыгыз. Иң беренче бераз шундай юнәлешләрне әйтик әле. Менә бинага якын килгән вакытта сез иң беренче аның ул масштабы, икенче аның тышкы пространствосы, үзенә күрә драма кебек, менә шундай бина янында аеручаның көньяк ягыннан, көньяк мәйданы һәм төньяктан да Нәүрүз ягыннан караганда безнең уйлавыбызча менә шундый дулкынлы рәвеше ул фасадтагы ул инде үзенә күрә гадәти булмаган икән әйтеп тора, инновацион икән әйтеп тора. Сезне чакырып тора торган, үзенә тартып тора торган бина кебек күренә.
Һәм инде павильоннарны проектлаганга игътибар иткәч, аның эчендә агачтан ясалган павильоннарны караганча анда монда нәрсәдер бара, ниндидер аның кешелек дөньясы масштабында ул булдырылган һәм без шуларны чагылдыра тырыштык. Без ниндидер зур монумент, биек монумент ясамыйбыз, әмма ләкин без шушы агачлар масштабында калдырабыз. Барлык йөри торган бар агынтыларны бөтен саклап калырга җыенабыз. Ул бинаның скульптурасын булдырабыз. Ул менә шушы ландшафт табына, табигый тапка киреп утыра. Ул ачыктан-ачык күренеп тормаска да мөмкин. Әмма дә ләкин бина эчендә шундай сәнгать ягыннан ул күренеп тора. Аны күләмнәре дә төрле. Икенче төрле әйткәнчә анда һәр дәрәҗәдә аның бик йомшак шундай икәне күренә. Һәм һәрбер катта, һәрбер дәрәҗәдә без аны ниндидер үзенчәлекле урын икәнен күрсәтә торган әйберне билгелибез. Менә шушы символдан калып. Без дөрес аңлыйбызмы? Менә бу холлның шулай ук менә шушы холлда да кешеләр кирип, шушы театр тормышына кирип китәләр, аңа тартылалар. Ана шу файдан да кешеләр спектакль карга кирип китәргә мөмкиннәр, шушы рухка бирелеп. Һәм менә төп фасадны рухландырган бер, ул ясаганда рухландырган бер, ул театраль сәхнә пәрдәсе образы иде. Ул һәр мәгънәдә шундай үтә күрмәле, ачык. Һәм бу бинаның милли идентификациясе ул мөгаен декоратив төрле мөмкинлекләр аша ачылып китәчәк. Һәм әгәр дә без фасадны декоратив элементлар белән бизибез икән, ул шулай кабул ителгән кебек тоела. Безгә бинаның планировкасын ясау аеруча мөһим иде. Аны эчке эчтәлеге белән һәм идентификациясе белән. Менә татар йортын мәсәлән алабыз икән, традицион ул мәсәлән 2 өлешкә бүленгән, аннан бер ягы мисал өчен приват, анысы ачык кунаклар өчен, башка кешеләр өчен иде. Мәм театрда да шушы 2 өлештән тора. Аның ябык өлеше, ачык өлеше бар. Декоративлеккә караганда булар аеруча мөһимрәктер. Мин дә берничә сүз истим. Нәрсә менә татарныкы әлеге бинада. Әле маңарча әйтмәделәр, без турыдан-туры түгел, әмма ләкин шундай агачлар аша үтә күренмәле, матур гына шундай образны бирәбез. Без монда яфрак образын бирәбез. Табигать ул безнең татар рухына, ул татар мәдәниятына бик якын. Һәм менә шушы яфрак татар характерын билгели. Аның яфракның чит-читләре шундай дулкынлы булуы, сыгылмалы булуы һәм шул вакытта ныклы стержень булуы, аның каты, көчле булуын күрсәтә. Зрители нашей трансляции просят вас больше рассказать про то, как все-таки будет Хөрмәтле дуслар, менә аның түбәләре ничек кулланылганын сөйләргә сорыйлар, сөйләвегезне сорыйлар. Безнең трансляциядә кешеләребез. Хәзер Юк, сурәтне күрсәтеп аермакчы түгел. Түбәгә 3 төрле ысул белән менәргә мөмкин. Беренче ысул. Шунда күренмәскә мөмкин, аңлашылмаска. Мәсәлән, ачык дип әйтик.
Мисал өчен менә монда рампа бар, билгеле бер вакытта шушы платформага карау күзәтү мәйданчыгына. Һәм менә бу өлеше баш манараның ана эчендә камера залы, эчке зонада, анда лифт та бар, баскыч та бар. Һәм әле йөк лифты да бар. Икенче төрле әйткәнчә анда материалларны да кешеләрне дә өскә күтәрергә мөмкин. Һәм түбәдән төшү юллары да бар. Һәм халык өчен ачык зоналар да бар. Бу гомумән узып барган кешеләр өчен дә бу кызыклы мөмкинлек булачак. Түбәдән без Кабан күленә генә түгел, инде моннан якында гына урнашкан Кабан күленә дә, Камал театрына да, элекке Камал театрына да шундай тоташу карау мөмкинлеге бар. Әлеге түбәдән. Сорау мөмкинме? Менә бу түбәдә ул мөгаен ясалма үсентеләрдер, бит анда чын агачлар түгелдер. Һәм анда карны чистартырга була, анысын әйтсәгез иде. Яшел түбән әйтәсезме? Ул үзенә күрә микс, катнаш түбә, ул бер караганда төрле структуралы үсемлекләр анда белән капланган. Ул артык карауны таләп итми, үзләре интенсив үсә торган шундай үсентеләр. Алар күбрәк шундай күләвекләргә ошаган шундай образ булачагында. Әмма ләкин идея нидән гыйбарәт? Анда төрле зонада төрле үсентеләр утыртылачак. Россия за последние несколько лет накопила опыт в эксплуатации таких кровей. Мондай түбәләрне тәҗрибәләр бар, инде төрле парклар, безнең инде андай тәҗрибә хәзер вакытта инде авыр түгел, хатлаулы түгел, бу беренче проект түгел андай. Мин тагын шуны әйтеп китәр идем, без шулай ук әле бинаның үлчәмнәре белән без шулай ук шат аның артык Казан мега дөньядагы мега башкалар белән чагыштырганда ул үзенең зурлыгы белән аерып тора. Ул артык зур түгел. Шуңа күрә без бу корылманың бик зур булуын теләмәдек һәм аның тарихи үзенчәлеген бозмавын теләдек. Инде мәйданчыкларга килгән чагында без аларны рациональ кулланырга өйрәндек, планировкаларын. Менә шуй без 20 мең квадрат метрга чыктык, бөтен мәйданы. Ул 3 меңгә кадәр ул аста, җир астында, аскы өлешендә һәм 16 меңнән артыгы аны өскә өлешендә. Җир өсте аса. Һәм тагын бинаның биеклегенә дә игътибарны җәлеп итәсем килә. Безнең үзгәрешле биеклек 9-дан 15 метрга кадәр. Ул хәзерге вакытта үлчәмнәре белән бик уңайлы объект. Моннан тыш объектны чынлапта гамәлгә тормышка ашыр була торган проект. Мин инде башка менә Кабан күле ярын проектлаганда да мин катнаштым. Аны ничек гамәлгә ашырырга кирәклеген беләм. Без инде шундый көчле команда оештыра алуыбызга мин шат. Безнең Лондонда технологлар бар, безгә шушы сорауга җавап бирә ала торган. Акустика буенча сорауларыбыз буенча сораулар булса җавап бирәбез. Безнең фасад буенча конструкторлар җәлеп ителде бу эшкә. Һәм без инде алга таба нинди адымнар икәнен төгәл беләбез. Һәм аларның барсында ничек реаль төгәл яхшы бюджетта, уңайлы бюджетта аларны ничек эшләп була. Бunda масштабта гына түгел, экономия яктан, бюджеттан да сораулар бирергә дә вакыт калдырыгыз. Мен инде дөрес
дип уйлыйм. Менә анда гаражны айрым чыгаруны, көньякка чыгаруны дөрес дип саныйм. Әмма ләкин мин бу гараждан сезнең объект иченә керү буенча андай керү мөмкинлеге бармы? Аны күрмәдем. Бу сорауга җавап бирә аламмы мин? Әгәр дә сез җир астыннан ябык керә алу ул без тышкы су каскад ул турдан-туры ябык керү анса бер каралмаган. Әмма ләкин ул шушы төп керү өлешенә театраль урамга хезмәткәрләргә керә торган менә шундый юлларга чыгу мөмкинлеге бар. Паркинг айрым ни өчен чыгарылмады һәм без ни өчен без җирдәге су, грунт астында су дәрәҗәсенә аска төшәсе килмәде һәм төзелешнең бәясе тиешле дәрәҗәдә эконом булсын өчен без шулай эшләдек. Там бер сорау мөмкинме? Менә Анна әйтте, без төгәл, планировка төгәл дип әйттегез менә. Академик яктан дөрес проект дип әйттегез. Башынан да бәлки шулайдыр. Без бу проектны хәтта типовой шундай проектларга безнең министерство миндә хәтта кертергә тәкъдим итәм. Ул бик академик дөрес, әмма ләкин грамоталы дөрес ясалган, әмма ләкин менә шундай гади бәлки ул гадилек ул аңа тискәре дә тәэсир итәдер. Менә сез әйткән менә айрым теге пердәләр дип әйтәсез. Ничектер үзенчәлек тели идек. Ул менә элекке генә караган идек. Әйбәт, мәсәлән, плазаны карадык мисал өчен. Әгәр чынлап әйткән чагында бәлки ул сез шулай да уйлагансыздыр инде. Әмма ләкин кайда керә торган җир анда менә шушы бина килә торган кеше ул анда шушы үзенчәлекле шундый планировка булса, менә фаяны карадык, менә кайбер пространстволарга караганда хәтта кичкенә. Менә бу ни белән аңлатыла, менә шундый гадәти булуы. Менә бу мәсьәләдән нәрсә әйтергә, бу конкурс эше иде. Бәлки монда нәрсәдер, без нәрсәдер Әгәр дә ген планга карыйбыз икән, ул вакытта диагональ буенча карасак Назарбаев урамына ул төп өлешкә алып кирип китә, аваль мәйданга. Ул менә бу өлеше буенча ул үзенә тартып кертеп җибәрә кешеләрне. Сезгә презентация өчен зур рәхмәт. Сезгә рәхмәтемне белдерәсем килә. Һәм менә Казан командаларына ничек үсә баруына без бик шатмын. Шундый югары халыкара консорциумнарда катнашуларына. Кабан күле яры буенча шулай ук сезнең хезмәтләрегезне югары бәялибез. Сезнең шушы вакыттан алып командагызның ничек үсүенә без бик шатбыз. Сезгә зур рәхмәт. Следующая команда в рамках Презентация ясаячак киләсе тагым. Өстәмә материаллар бирерәк, алар архитектура макетін ясаган. Бу команданы игълан иткәнче бу макет куелачак. Аннан соң алар чыгышларын башлаячак. Итак, команда, которая представит нам свое конкурсное предложение. Конкурс тәкъдимен презентлаячак команда Bespoke консорциумы. Алар белән бергә Асиф Хан, Charcoal Blue, Акти һәм Atelier 10 эшлиләр.
Мы объявили команду и ждем на экране ее визитную карточку, пожалуйста. Команданы игълан еттік. Инде экранда аларның таныту картын көтәбез. Bespoke җитәкчелегендәге консорциум, аның әгъзалары Асифхан Чаркоглу, Акти һәм Ательер Тен.
Hürmetli jüri, Моя жизнь неразрывно men связана с нашим turmushim театром uzluksiz Камал. Kamal teatri bilan bog'liq. С детства любимое здание моей родной Балачактан Казани. ул Казанның иң яраткан бинасы. Аны карап, архитектор булып формалаштым. Бу проект белән бу мөмкинлекне кулланып дөньяга күп кырлы татар мәдәнияте турында сөйләргә телибез. Мин туганнан татар, балачактан ук татар традицияләрен өйрәндем. Командам өчен, Беспок өчен Асифхан җитәкчелегендәге аның студиясе белән бергә бу проектта катнашырга без бик горур-быз. Принципларыбызны берләштердек, бер ысуллар белән эшләдек. Бу уникаль бер коллаборация. Рәссамнар, музыкантлар да эшләделәр. Charcoal Blue отрядын Актай иң яхшы театр консультантлары һәм инженерлар безнең белән бүген бергә онлайн катнашалар. Biz bu проектта татар рухының тирәнлеген чагылырга теләдек. Бик зур рәхмәт Елена. Бер атна Казанда үткәрдем. Театрга карадым, андагы тамашаларны карадым. Нәтиҗәдә театрның рухы белән сеңдерелдем. Киләчәк Камал театры бинасы өчен ул дөрес бер проект. Театр ул бер киндер, бер буш бит. Күз алдына китерү өчен файдалырак нәрсә бармы? Чиста биттән, буш биттән. 2 үлчәмле, 3 үлчәмле була ала, катлаулылыгы арта ала. Сез күргән орнаментта без табигатьнең гүзәллеген күрсәтәбез. Архитектура теленә тәрҗемә итсәк, күчерсәк, идентиканы күләгә һәм яктылык уены белән аңлата алабыз. Күп гасырлы татарның мәдәниятен аңлата алабыз. Монда ел фасылларының үзгәрүен күрә алабыз. Озын вакытлык бу бинаның исән калуы безнең өчен бик мөһим. Казан кирмәненең нәрсә икәненә карадык. Ничек итеп бу материал Казан Кремле ясалган ак кирпич шул кадәр озак торган. Ак төс бик мөһим. Ул башка төсләрне ассызыклый, көчәйтә. Ул башка төсләрдән өстен, шуның белән горур. Нигә ак төс шул кадәр кулланыла? Ул мәдәниятдә чисталыкны, пөхтәлекне һәм горурлыкны күрсәтә. Бу паркның төсләрен ассызыклары өчен һәм мирасны ассызыклары өчен без ак төсне кулландык та бу бинага җан керттек. Бу бина янында табигать бар. Бинаның эчендә дә татар мотивларын керттек. Әйдәгез әле бу урынны киңәйтеп, аның масштаблары, шәһәр масштабында уйлыйк бу бина турында. Бу урамнар, андагы биналар, аның эчке ихаталары, әүлеләре, анда һәр нәрсә була ала. Ул татар бистәсенең топологиясын чагылдыра һәм татарның кунакчыллыгын һәм аларның кунак сөючелеген күрсәтә һәм аның урам белән бәйләнешен күрсәтә. Театрның рухи элементы белән бәйләнеш безнең өчен бик мөһим. Камал театрына бик зур хөрмәт тоябыз. Тарих конструкцияләр бездә яшәсен, моны теләдек. Аның өчен уелган нәкышлы ишекләр кулландык. Шулай итеп, яңа рәссамнар безнең белән эшберлеккә керә алырлар. Шулда бер фикер булды. Безнең өчен алтын төстә бик мөһим. Ул татарны тарихлары белән бәйли һәм ул безнең проектыбызда бөтен урыннарында бар.
шул алтын төсле җепләр. Баш керүдән кирип фойегә үтик. Бу урын бик күп илһам бирә. Казанның башка урыннарына охшаш түгел. Анда яктылык бик күп, анда күп нәрсә эшләп була, аралашып була, тамашалар биреп була. Балаларга сөйләшергә, уйнарга урын бар. Бу урыннар ел дәвамында үзгәрә, хәтта көн дәвамында үзгәрә. Шулай ук безнең эксперименталь тамашалар куясы урын була алалар. Тарихның бер тамашаның өлеше булырга мөмкинлек бирә алалар. Анда аш мәҗлесе дә үткәреп була. Театр лабораториясе бар фойе янында. Анда җәмәгать workshoplарының, семинарларының үткәрү мөмкинлеген бирә. Анда күргәзмәләр дә үткәреп була. Китап магазины бар анда һәм китапхана. Аларның Кабан күленә мөкәммәл манзарасы бар. Без техник биремне киңәйттек һәм үз катта конференцияләр залын проектладык. Аннан Кабан күленә панорамик күренеш ачыла. Һәм бу бинага, бу оешмага керемнәрен үстерергә мөмкинлек бирә. Рестораннан да шундый күренешләр ачыла. Ак төстән башка, ак төстән соң башка төсләр килә. Мәсәлән, кызыл, яшел, көрән, агач төсе. Бу бинаның урамга чыгуын күрәбез, урам белән тоташуын күрәбез. Һәм көньякта без җитештерү стаханәләрен урнаштырдык. Сез яшел җипкә карап барасыз һәм төп залга барып киләсез. Бүтән детальләрне тамаша күзләреннән күрдек. Әйдәгез әле залга керик. Без татар бүрегеннән илһам алдык. Аның текстурасына һәм төсенә карадык. Менә бу зур тамашачылар залы. Ул бер ябык урын. Аның атмосферасы иске Камал театры бинасыннан алынган. Анда актерлар һәм тамашачылар арасында интим атмосфера туа. Бу урында теләсә нинди театр технологияләре кулланыла ала. Һәм шулай ук шундый мөмкинлек калдырдык. 8 метр арасы бу залның акустик мөмкинлекләрен кулланырга юл ача. Футуристик булса да бу бина ул кеше зорлыклы. Менә бу пәрдәне без Камал театрының иске бинасыннан алдык. Төп залның диварлары. Менә бу панельләрдә татар символлары тишеп ясалган. Алар яктыртылган. Диварлар кешеләр кергән сайын җанланалар, җанлана баралар. Төрле ысуллар белән без орнаментларны да ясадык. Ләлә чәчәкләре һәм төрле ишле линияләр, сызыклар, шәрык архитектурасының доминантлары. Менә бу гөмбәз дә бик матур. Ул бер махсус, башкаларга охшаш булмаган урын. Ул сакраль рухи архитектураның бер үрнәге. Менә мондагы Фируза төсе исә безне хәзерге Камал театрына илтә. Менә бу Black Box урыны. Ул бер универсаль зал. Бик үзгәртелүчән, заманча стандартларга буйсына. Аның икеле диварлары бар. Анда тамашаны теләсә нинди дәрәҗәдә бирү мөмкинлеген тудыра. Менә бу камер залы, аның диварлары агач. Анда тамашачы үзен табигать кочагында хис итә ала. Ничек төзеләчәк ул? Булган практикаларны, Казандагы практикаларны кулланырга тырыштык. 6 метрдан 11 метрга кадәрге араларны кулландык һәм без кулланган пыяла кирпич диварларның геометриясенә охшаш. Төзелеш методларында карадык. Төзелештә алдан ясалган элементларны кулланырбыз. Анда кирпич шиләре, кирпич салынмасы кулланыр һәм бу кул эше булыр.
Biz ак кирпич, глазурлы һәм буялган кирпечләр кулланылачак. Бу бина өчен тотрыклылык та бик мөһим, стабильлек бик мөһим. Еленага күрә, biz Татарстанда беренче экологик sustainable бина төзүячәкбез. Шуңа күрә формага һәм зурлыкка зур әһәмият бирдек. Күрәсез ки, менә монда театр әйләнәсендә парк бар. Назарбаев эсперанто урамы ягыннан йөкләрне чыгару һәм паркинг урыннары бар. Персонал керү урыннары бар, декорацияләрне чыгару урыны бар. Декорацияләрне сакларга, реквизитны сакларга җитәрлек урын күрдек бу проектта. Урамнар һәм ихаталар, ишекаллары. Алар монда бик мөһим. Планыбызны икегә бүлсәк, бер өлеше фасад булса, икенчесе арт як булса, моны күрербез. Бүтән катнашучылар бу урынның уңай якларыннан файда күрергә тиеш. Менә бу бинаның кат-кат планнары. Монда күргәнегезчә, мин әһәмиятегезне бу әүлегә, бу ишеге алдына тартырга телим. Анда табигать күренешләрен күрәсез. Шул күренешләр җитештерү остаханәләренә ачыла. Әгәр дә сез анда эшлисез, остаханәләрдә тамашачылар остахана эчендә нәрсә икәннәрне күрә алалар. Ишек алдының икенче ягында декорация остаханасын күрәсез. Монда репетицияләр залы, аннан да Кабан күленә мөкәммәл манзаралар ачыла. Монда бию студиясе, ул патиога һәм Көньяк паркка ачыла. Икенче катта нәрсәләр бар. Көнчыгыш залының һәм түгәрәк залының балконнары бар. Урын бик күп, бушлык бик күп. Бу җәмәгать урыны һәм өстәмә белем бирү урыны, белем бирү төше. Өченче катта ниләр бар? Анда 92 фонарь бар. Алар түбәгә эленгән һәм грим бүлмәләрен яктырталар алар. 80 метр пыяла, тәрәзә пыяласы бар. Линияр 80 метр пыялалар грим бүлмәләренә яктылык бирәләр. Бу грим бүлмәләре рекреация заллары белән бәйләнгән. Шулай ук актерларга, хезмәткәрләргә ашау урыны да күрелгән. Инде түбәгә күчәбез. Түбәдә бакча гына түгел. Анда шулай ук ресторан да бар. Ресторанның исә күлгә панорамик күренешләре ачыла. Ресторан маяк сыман. Түбәдәге бакча узын. Ул Кабан күле буйлап сузылган. Тәртиптә тотуы бик кулай, очсыз. Әйдәгез әле 360 градуслык тур ясыйк. Көньяк парктан башлыйк. Төньякта төп бина ике өстәмә керү, берсе төньяк мәйданнан, икенчесе Кабан күленнән. Менә монда пассажирларны чыгару урыны, тагы бер чыгу күлгә ачыла. Төньяктан безнең бинаның төп юнәлмәсе, аннан Камал театрының хәзерге бинасы күренә, хәтта түбәдән һәм тәрәзәләрдән иске бинаны күреп була. Проектыбыз турында кирәгенчә уйладык һәм фикеребезчә ул Кабан күленең манзараларын тагы да гүзәл ясаячак. Янәшәдәге биналарның масштабына ул бик тә яраша һәм театрның тарихын белдерә. Шулай ук креатив процессының тылсымлылыгын саклый. Тышкы һәм эчке кыяфәтнең төрлелеген сакладык, ландшафтны, табигатьне сакладык. Кабан күле Волга бассейнының өлеше иш. Әйдәгез әле менә шул табигать алана чыгыйк. Кышын Көньяк паркта нишләп буламын? Анда фестивальләр тотып була, базарлар, ярминкәләр оештырып була. Бу буласы йөрүсе бик матур урын, бер парк. Күргәнегезчә, бу парк театрның һәр әйләнәсендә.
Төньяк плаза. Тамашалар сәнгать өчен бер урын ул. Һәм Кабан күленең көньягы өчен ул яңа урын. Элек бу урын булмаган. Без бу бәйләнешне элемтәне дәвам иттерәчәкбез. Бу урынны камилләштерербез. Бу искиткеч урын, анда елның һәр фасылында булу рәхәт булыр. Анда балаларны китереп уйнаттыра аласыз, бер кофе эчә аласыз. Түбә исә Казан белән элемтә ясаячак. Без монда татар җанының, татар рухының сырын ачыклыйбыз. Безнең идентиканы, безнең шанышыбызны бу проект ачыклый. Инде сорау-җавап сессиясенә күчәбез. Жюриләрнең кеме бу сессияне ачарга тели. Онлайн жюриләр сездә кулны күтәреп фикер алышуда. Моннан берничә еллык миңа Япониядә, Токио шәһәрендә булырга туры килгән иде. Шунда безне автобус белән Токио урамнары буенча экскурсияга алып чыктылар. Бер мотор гына бинаена туктагач экскурсовод бездән сорады. Бу бинада нәрсә дип уйлыйсыз дип сорады. Берәүләр әйтте, бу музей булырга тиешти. Берәүләр әйтте, бу театрдар дип әйттеләр. Экскурсовод әйтте, сез ялгышасыз. Бу мусор эшкәртү, мусор перерабатывающий завод иде. Менә без Япониядән делегация килеп Казан шәһәре буйлап йөргәндә, менә бу бинадан сорасалар, бу нинди бина дип сорасалар, японнар бу мусор перерабатывающий завод дип әйтмәсләр микән? Монда милли бизәге юк, милли үзенчәлекләр юк. Эше бик матур, әмма ләкин татарда шундый сүз май шүлмәгә тышыннан билгеле дип әйтәләр. Бу инде бу бина Ирактан ук килгән кешегә, бу тирәдәге килгән кешегә әллә кайдан бу татар театр дип кычкырып торырга тиеш. Аны һич чыгында орнаментлар белән безәргә иде. Менә Баухаус проектын, Япон проектын без карадык, анда орнаментлар бар, әмма ләкин анда геометрик орнаментлар. Мы не сравниваем проекты. Без проектларны чагыштырмыйбыз башка. Бу Безнең татарда геометрик орнаментлар бик аз кулланыла. Бездә чәчәкле орнаментлар, бездә цветочный орнаменты. Разиль Исмагилович. Разиль әфәнде. Бу очракта без тәнкыйтьләү дигән нәрсә куллана алмыйбыз. Мин тәнкыйтьләмим, теләк әйтәм. Ну, барыбер. Менә үзебез аерым калган. Уважаемые коллеги, я думаю, что нужно дать возможность команде ответить, в чем же, собственно, идентичность, какие элементы татарской культуры внутри снаружи использовали. Комментларыгыз өчен күп рәхмәт. Бу проект намуслы, самими эзләү эшенең нәтиҗәсе. Академик дәрәҗәдә эшләдек, орнамент дәрәҗәсендә эшләдек, татар сәнгате өлкәсендә эшләдек, тарихны карадык. Архитектурада орнамент мәсьәләсе нинди ул? Орнаментның мәсәлән читекләрдәге кебек үк булуы зарури түгел. Шәһәр дәрәҗәсендәге масштабындагы орнамент төрле элементлардан тора. Без Казанның биналарын карадык һәм Казан биналары безгә күп нәрсә әйтте. Татар мәчетенең үзенчәлекләрен күрдек, аны ничек итеп чагылдырып була, Кремльне карадык, төрле тарихи биналарны карадык. Һәм монда нәрсә күрсәтергә теләдек. Теләсә кайда куярлык бина түгел бит ул. Моны истә тоттык. Бу урын өчен дип яратылган бина ул. Театр булачак бина ул. Менә бу минем самими тоешым.
Если позволите, два вопроса. Первый. Минем bir soravım var. Я задавал у других проектов. Başka soravlarga da şuluq sorab berdim. Ориентировали на север вход в театр. Qaybirigiz kiruni tünyaqa yöneltken. Siz anlaysız belki muqim zor yol künyaqdan öter, lakin siz kiruni tünyaqa yöneltdiniz hem anı biraz yaşırdınız, Moskva'ya saldınız. Teatr özüne kirge şakırmı. Anı şulay kaldırırsızmı? Yoxsa eğlendirü, boru kiruni başka orunga köçürü fırsatı bulsa, şulay işlersizmi? İkinci sıravım da var. Min arxitektor. Avrupa arxitekturasında da qarayım. Hem zamança tendensiyalardan bir qoşlaram. Lakin ilk sıravını sırağan bilen bütünlay kilişəm. Mine bu teatr Avrupalı deyip ayta alabız. Emin etip. Qazanğa qarasak. Mine sul oң yarlarga qarasak Kamal teatrından. Biz Tatar bestesin көрәбез hem anda tüsler küp. Ol bek var. Sizning proyektiniz anı tağı da kamilleştirsek, özgertsek, ana tüsler qoşa alabızmı? Qazanlılarının mentaliteti var bit. Hem biz şehrimizde bir küp ak kirpiç hem sürü materiallar, sürü ştukaturka kurduk. Bunda materiallar bir yukarı sıfatlı bulsa da motiv şunday, ak kirpiç. Tuyduk tügül mü? Nikolay Georgiyevich, sıravlar uğruna biz min olarak aytam bu şedevr. Siz Tatınız grafik proyektinin ilk baş injineri. Siz Qazanğa dünya arxitekturasının ataqlı kişileri kilgen. Ayda güzeli sırav birik. Bilgi birmik. Tüsünü özgertip bulamı sizin proyektda? Biz efirda hem bizning xalqara qatnaşuşçılarımız bir küp zinqar üçün sıravlarını birik. Tənqid ko'rsatnik sırav birik. Birigiz şüp yandırını көрген. Anlamasak sırav birik. Çağıştırmayıq başqası bilen. Biz kileşek teatr saylıyız. Gururluğumuzni saylıyız. Qazan kişilerinin gururluq sebebini saylıyız. Yaponiyada нәрсәдер көргәнсездер. Mümkün. Birisi motorluqның kəkri ayağın көрә ала. Hatta Pavlinda. Вы прокомментируете колористику? Cevap vereyim mi? Comment vereyim mi? Cevap verem. Tüsler turunda cevap verem. Fikriniz için rahmet. Biz fikrinizni hürmet bilen kabul etamiz. Körü tünyaqtan bolala. Әлегә fikrimizчә körünün tünyaqta bolu kerakligini oylıyız. Çünkü şulay etip bolgan Kabankule elementların körü bilen yakın tuta alabız. Kileşekte künyak ölüşler üse barganda anda zoopark bulur, küller beylenişi bulur, imdası bulur. Mine şunda künyaktan da gizip yürü promenadından da körü mümkünlüğün gördük. Binanın iki atmosferası var, iki yağı var. Hem eski yakına, yana yakına, eski yakka, yana yakka yönelinin birge bolu mümkünlüğün körəbiz. Mümkün bolsa, tüs turunda da sözümünü aytırga tilegen idim. Bu bir fundamental bina, fundamental ağ tüslü bina. Əgər də tüslerden tüslerini hoş görəsiniz kilsə, kontrast gerek. Tatar bestesi bik mühim. Anın bilen kündeş bolu, ol ıtışsız oyun. Bu bina bik tabiği. Ol bolgan mühitkə bik yaxşı otura, lakin ol yaxşı görüngen bulurga tiyiş. Sırav tügül, men bu proyektini
хуш күрәм, моны белдерәсем килә. Шул чүп яндыру заводы белән чагыштыру минемчә бик артык катгый үтә кырыс. Проект бик нәзик, бик йомшак, кайбер җирләре идентика мәсьәләләренә дә кавыша. Коллегалар, без характеристикалар бирә алмыйбыз, рөхсәтебез юк. Бу сорау һәм җавап сессиясе. Аның өчен регламент буенча өстәмә вакыт бирелгән. Минемчә, күргәнемчә, Сергей Кузнецовның да бер комменты булган. Сергей, сүзегез бармы? Минем бер фикерем бар, бик төгәл. Фикерем, тамам фикерем. Бәлки мин ялгыш төймәне бастым. Мин әлегә сүземне әйтмим. Минем позициям бар, һәм мин позициямны соңрак белдерермен. Мин көтәрмен. Минем соравым бар. Дөрес аңладыммы сезне? Бинагыз бик компакт һәм сез табигать элементын максималь дәрәҗәдә саклыйсыз. Шулай итеп, сез контекстка яраштыру мәсьәләсен шишәсез. Дөрес аңладыммы? Безнең өчен мөһим нәрсә шул булган. Бинаны булган табигать мөхитенә дөрес итеп утырту. Кабан күле янында табигать бар, ул табигый калырга тиеш. Ике парк арасында урнаштыру бик дөрес һәм күз алдыгызга китерегез, Сабантуйга киләсез, майданга килгәнче агачлар арасыннан үтү кирәк булыр. Моны сакларга теләдек, чөнки ул безгә файдалы нәрсәләрне, гореф-гадәтләрне хәтерләтә, искә төшерә. Һәм бик мөһим ки, ул шәһәрне һәм бурның мөхитен, янәшәләрен табигать аша берләштерә. Бәяләрне, акчаны санадыгызмы? Реализация бәясе күпме? Санап алдык, әлбәттә. Монда Unistroy һәм Nightfram компанияләреннән ярдәм күрдек. Безнең финанс моделе бар. Һәм бу модель буенча нәтиҗә итә алабыз. Операцион яктан аның салынган акчасы кире кайтыр. 3,5 миллиард сум бюджеты. Безнең өчен бик мөһим булган нәрсә шул. Бюджеты ким булуга күрә баланска килеп була. Һәм операцион эшчәнлектән керемнәр, чыгымнарны 65%ка үтәләр. Керемнәр күбрәк булыр чыгымнардан. Тагы бер сорау. Күп шикләр ишеткән идем. Фасадларыгыз ябык, тәрәзәсез. Табигый яктылык мәсьәләсен ничек шишәсез? Һәм кайсы бүлмәләрдә яктылык бар? Җавап бирермен, әлбәттә. Игътибарыгызны шуңа җәлеп итим. Безнең 780 квадрат метр пыяла тәрәзәләр бар. Ул күп пыяла, күп табигый яктылык. Фасыл буенча кирәкле кадәр яктылык керәчәк. Килүчеләргә дә, театр хезмәткәрләренә дә җитәрлек кадәр яктылык булыр. 92 ачылыш бар. Бу бина хәзерге Камал театр бинасыннан айырмалы, яктылыгы бик күп, бөтен бүлмәләрдә, грим бүлмәләрендә табигый яктылык тәэмин ителгән булыр. У вас остается 1 минута 30 секунд. 1 минут 30 секунд бар. Бәлки соңгы төп сүзләрегезне әйтер идегез. Бу фурсатны куллана аласыз. Шын күңелдән рәхмәт сүзләрен әйтер идем. Безне чакырдыгыз. Бу проектта катнашырга беренче мәртәбә Казанга 3 ел элек килдем. Таныштым, кешеләр белән таныштым, азыкларыгыз белән таныштым. Һәм бу проектны дәвам итәргә форсат бирсәгез, моның белән бик горурланырмын, бик шат булырмын. Камал театры белән эш берлегебезне алга сөрергә бик шат булырбыз.
теләкләрегезгә игътибар бирергә тырышырбыз. Шәһәр белән бик якын эшләрбез һәм бу театрдан татар мәдәнияте үзәге ясарбыз. Татарларга өйгә кайтырга форсат бирик. Минем өчен төп максат ни иде? Татарлар турында, мәдәниятебез турында дөнья күләмендә ишеттерү. Һәм мин бик иминмен, бу проект бөтен дөньяга безнең байлыгыбызны күрсәтәчәк, мәдәниятебездә нинди үзенчәлекләр булганын күрсәтәчәк. Күп рәхмәт. Вы можете перейти в зону ожидания. Завершайте трансляцию. Трансляцияны битерик, тәмамлыйк. Коллегалар, бу ахыргы чыгыш булды. 8 команда чыгышларын ясады. Монда жюринең ачык эше тәмам. Инде жюри уй алышуга китә һәм уй бирүгә китә. Әлегә трансляциябыз әле җанлы. Әйдәгез әле тәрҗемәчеләргә алкышлыйк алар. Безгә бүген искиткеч тәрҗемә тәкъдим иттеләр. 3 телдә 3 мөмкинлеген бирделәр. Шулай итеп сез дөньяның һәр кайсы өлешендә бу трансляцияны карый тыңлый алган идегез.